Рауилә Шәйдуллина Мурат. Ҡарт шымырт хәтирәсе. Фәхринур шаулатып сыйырын сауып кірді. Фәғилә туғаны керткән бәрәңге ҡушып пешерелгән арыш ипиен икегә бүлеп сөтін сөзді дә, берәр телем ипи, берәр стакан сөт салып, урамда таған атынған улларына дәште. Әйдәгіз, жылы килеш сөт ішігіз. Малайлар шуны гына көткәндәй атылып өйгә керделәр. Һәм ҡулларын да юып тормыйча, өстәл артына утырып, ипи белән сөткә ябыштылар. Чисталыҡлы Фәхринур үзе өсөн генә әйткән кебек малайларны йомшаҡ ҡына итеп шелтәләп алды. Эй, гынах шымлыҡлары, ҡара син быларны. Аны ҡулны юып ашап булмыймы ни соң? Ҡара ул ҡулларығыҙны. Әллә ул тырнаҡларығыҙ белән җир сөрҙөгөҙмө, Хоҙайым? Әнә ҡомған ләгәндә генә тора ла баса. Тик малайлар әниләренең сүзләренә иғтибар да итмәделәр. Бер телем ипи белән бер стакан сөтне ҡабып ҡына йоттолар да, тағын урамға шығып шаптылар. Алар бер-берсенә булыша-булыша, әтиләре Фәйзрахман ясап ҡуйған күкенейҙә атыналар иде. Әллә шәйнәп тә тормадылар инде? Үсә торған шағығыз шул, балаҡайларым. Үсә торған шағығыз, нишләмәк кирәк? Онда бетеп бара. Ҡаян ғына ҡышытҡанға ширек бәрәңгегә шығарлыҡ арыш уны табарға. Ҡотдос абзыйҙан ғына алып торғанıyыҡ. Аларны да таладылар, тузғыттылар. Фәғилә түтигә кереп сорамыйша булмас. Әле аңарға да бер әшмуха шәй кертәсем бар. Нишекләр генә бу балаларны саҡлап ҡаласы. Эй, бу суғышны. Ҡойлардан ғына бу фашист суғыш башлады. Инде хайран ғына тернәкләнеп килә идек юғыйса. Ралифының нәзік аяҡларына, зур ҡорсағына ҡарап, күҙләренә йәш йыйылды. Әле 3 көнлек кенә пешераҡ юлдан арба тартып, аршадан симәнәлек орлоҡ сирәп, көшкә ҡайтып йығылды Фәхринур. Тереклек йылғасы ярларынан шығып ташыған, йылға арҡылы салынған ағаш күпер өҫтөнән шаулап суаға. Күтәртмәле шабата белән үтәрлек түгел. Өйдә ҡараусысыз ҡалған 2 йәтиме, жан кисәкләре, инде 2 көн буйы тәрәзәдән күҙләрен алмыйша, әни ҡайтыр, сөткә он булса да булғатып бирер, ине шыбыҡ-шабыҡ салам яғып булса да жылытыр дип, салҡын өйдә ҡорама юрған астынан шығарға да ҡурҡып, тәрәзә буйындағы сәкедә яталарҙыр. Әллә нәрсәгә хәле китте Фәхринурның. Кичә киштән үк туңып, бөтөн тәне ҡалтырап тора иде. Аршадан шыҡҡаш уҡ, үзе белән бергә барған хатыннар, әйҙә малай, тизерәк атла дип, күпме генә ашыҡтырсалар да, адымнарын әллә ни үршетә алмады. Атлый торығыҙ, мин үҙ жайым белән ҡайтып җитәрмен дип артта ҡалды. Ул ҡайтып җиткәндә, тереклек күперен яҙғы пешераҡ су ташҡыны күмгән иде. Булай да шат су булған тула ыйыҡлары шабатасы белән бозло суға керергә ҡурҡып, аптырап ҡалды. Инде байып барған ҡояшҡа ҡарап, ҡалған көтөү ҡалған, бу бозло суны йырып шыҡсаң, әле тағын күпме жәйәү атлыйсы бар. Үпкән ҡабарырға да күп сорамас. Андый-мундый булып ауырып китә ҡалса, Алла саҡласын. 2 улын, 2 бәғер җимешен кем ҡарап үстерер дип, көннөң азыраҡ салҡыная төшөүен, күпер өҫтөнән аҡҡан суның кимегәнен көттө. Фәхринур ауылға ҡайтып кергәндә, конторҙа кеше ҡалмаған. Инде тәмам ҡараңғыланған иде. Ул уфалласын өҫтөрәп өйөнә ҡайтып китте. Балалары янына көшкә сирәлеп ҡайтып керде. Уллары әниләрен күреп юрған астынан шыҡтылар да, нәни ҡуллары белән ҡышып уғалдылар. Хатын балаларына табаҡҡа ҡатыҡ салып бирҙе дә, бәйләп ҡуйған салам көлтәләрен мишкә тығып, ут үрләтеп җибәрҙе. Яғылмаған салҡын өйгә әллә ниткән нур өҫтәп, саламға ут ҡапты да, шатҡылар шәшеп яна башлады. Туҡтағыҙ, балалар, азыраҡ жылытып ашағыҙ әле ҡатыҡны, салҡын тимәсен дип, табаҡны миш ҡырыйына ҡуйҙы. Салам янып беткәнше, мишкә көлиш әрәмәсеннән ҡырып алып ҡайтҡан ши шыбыҡларны да өҫтәп җибәрҙе. Өйгә азыраҡ жылы төшкән сыман булып китте. Әни,
ипи бирәле, әни, ипи дип, инде кайчаннан бирле ипи күрмәгән кечкенә Ралиф елап әнисенә ябышты. Юк бит, улым, менә катык барые, шуны гына ашап торыгыз, диде хатын аптырап. Ашамыйм, әйше ул, әни, ипи бир инде. Катык ашагач ишем авырта минем, ату бәрәңге пешер. Фәхринур күз яшьләрен сөртә-сөртә, әзәзләп ала башлагач, бәрәңгесе дә кими шуланың дисә дә, улын жәлләп, улым, Симәнәгә дигән бәрәңгенең бер-икесен булса да пешерим дип, идән астыннан 2 зур гына бәрәңге алып менде дә, юып турап, чаякка салды һәм мичкә тыкты. Аннан бөтен тәненең калтыравын баса алмыйча, абзарда чәчүлек орлык салынган капчыклар янына чыгып басып уйга калды. Улларыма бер генә уч бодай бирсәм берни булмас. Бер генә куш уч бодай. Ул калтыранган куллары белән 1000 ямаулы капчыкның юкә бавын чишеп, бер куш уч бодайны алып кереп табага салды да, башыннан чыжылдатып суагып торган чыбыклар астына тыкты. Хәзер аз гына кыздырыйк та, тәмле була ул. Аз гына түзегез. Үзе балаларының икесен 2 яктан кочып алып, тагын уйга калды. Мичтә янган чыбыклардан төшкән саргылт ут аның салкында, җилдә яргаланып, кып-кызыл булып янып торган йөзен әллә нинди сагышлы моңлы итеп күрсәтә. Мичтә бодайлар шарт-шорт ата башлагач, Фәхринур үзе суккан шакмаклы тастымалны сәке өстенә җәйде дә, табада биешкән кайнар бодайларны шуның өстенә салды. Өйдә әллә нинди таныш булмаган, кыздырган икмәк исенә охшаган ис чыкты. Малайлар нәни куллары белән тастымал өстеннән бодай чүплиләр. Ой, тәмле бу кыздырган бодай, абый, еме? Инде, бүрттереп кыздырган борчак тәмлерәк. Әле синең кузаклы яшел борчак ашаганың юк. Анысы сусыл, тагын да тәмлерәк. Аны кыздырасы да юк. Менә яз көне берәр стакан борчак тапсак, үй түренә чәчәрбез, яменем. Син дә яшел борчак ашап карарсың. Балалар, диде Фәхринур. Минем сезгә әйтер сүзем бар. Алла хакы өчен бер кешегә дә куырган бодай ашадык дип әйтә күрмәгез. Ату мине өтермәнгә илтеп ябып куярлар. Атагыз да юк ичмаса. Үлгәч сугышка китеп тә үлмәде. Шуңа күрә сез фронтовик балалары булып саналмыйсыз. Ничекләр итеп кенә аякка бастырасы сезне. Эй җаннарым, эй бәгыркәйләрем дип, Фәхринур 2 баласын 2 ягына салды да, йомшак урын җир өстендә эреп йоклап та китте. Тәмам арыган, йончыган иде хатын. Көн буе юеш тула оек белән йөреп салкын тигәнме, бөтен тәне ут булып яна иде. Иртән иртүк уянды Фәхринур. Үзе әйтмешли, ни арба, ни чана вакыты булганга, җаны чыгардай, инде үпкәсе авызына килердәй булып, уфалла арбасын сөйрәгән, сеңерләре тартылып торган аяклары әле дә хәл җыймаган иде. Тиз генә киенде дә, конторга бодайын илтеп тапшырырга җыенды. Капчыктан алып балаларына куырып ашаткан бодай исенә төшеп, дерт итеп сискәнеп куйды ул. Әгәр сизсәләр, үлчәве дөрес түгел дип ябып куйсалар дигән уй башын бораулады. Ай Аллакаем, ни генә булса да, балаларын ачтан үтерсенмени соң? Кисмәк төбендә күзгә кырып салырдай он әсәре юк. Нигезгә күмеп куйган Симәнә бәрәңгесе бар. Аны ашатсаң орлыкка калмый. Ширек бәрәңгегә, бәрәңге кәлҗимәсенә кадәр ничек кенә саклап калырга? Май башларында ызаннарда кычытканнар борынлап чыга башлый. Ширек бәрәңгегә кушып ашасаң тәмле була инде ул. Тик ул көнгә чаклы ничектер яшәргә кирәк. Инде кипкән тула аякларын киеп сарайга чыкса, егылып китә язды. Уфалла арбасы алдында бары 2 генә капчык бодай тора. Өченчесе улларына бер кушуч бодай алып куырып ашатканы юк. 70 ямаулы капчык юкка чыккан. Фәхринур күз аллары караңгыланып, уфалла читенә барып утырды. Юк, утырмады. Ауды, егылды һәм
үксеп елап җибәрде. Я Раббым, кем эше бу? Миңа өтермән, бер уч орлык өчен өтермәнгә утырта торган заман. Басудан кайткан хатыннарның чәч тылымнарын сүтеп, оят булса да ыштаннарын төшереп караучылар бар. Әнә теге ата хатын Кафина кыз балаларның ыштаннарын төшереп караган. Монда бер капчык бодай, чәчүлек орлыгы. Кайдан кергәннәр, капканы да бастырыклап япты лабаса. Сикереп торды да мал абзары аша бакча артына чыкты. Арт капка бикле. Анысын кайтып керешкә бастырык белән аркылы ябып куйды. Караса, иске такталарның өчесен кайырып алганнар да, бакча артлатып күз нурыдай саклаган, җаны чыгардай булып арчадан тартып кайткан бодайын урлап чыгып киткәннәр. Бәрәңге бакчасының Хәсәннәр белән ике арадагы ызанда алдырып атлаган берәр метрлы зур итекле адәм эзләре ярылып ята. Миңа өтермән. Мин Катаржан юлларында бетәчәкмен. Улларым тем ятим калачаклар лабаса. Хатынның башына шундый хәтәр бер уй килде. Шунда алган балаларын туйганчы ашатмады. Куырган бодайны нәни куллары белән икешәрне алсаң тиз бетә дигән кебек берәмтекләп чүпләделәр. Улларының тире белән сөяктән генә торган битләрендә, төпкә баткан зур зәңгәр күзләрендә сагыш, моң һәм әйтеп бетерә алмаслык гаҗизлек, мөлдерәп хәсрәт ташып торган күз карашы. Картларныкы кебек җыерчыклы саргылт аксыл йөз. Мине барыбер утырталар. Бер уч бодайы өчен утырткан заманда, бер капчык чәчүлек бодайы өчен өтермән миңа, өтермән дип елый-елый өенә кереп китте. Рәхәтләнеп җәелеп йоклап яткан балалары янына килеп, яргаланып беткән куллары белән башларыннан сыйпады. Кипкән иреннәре белән елый-елый битләреннән үпте. Өсләреннән шуып төшкән юрганнарын рәтләде дә, акрын гына ишекне ябып чыгып китте. Хушлашкан сыман, аңгырашып ябылды ишек. Шыгырдап, уфылдап ябылды. Ул арбасын сирәп, Алансуның әле яңа гына йокыдан уяна башлаган, җыелган күлдәвек өсләрен элпә кебек кенә язгы боз каплаган пычрак урамнары буйлап, кәнсәгә таба атлады. Бозлар кетер-кетер килеп, Уфалла арбасы тәгәрмәчләре астында ватыла бардылар. Хатынга бу бозларның ватылуы «Киттең, беттең» дигән кебек ишетелделәр. Әлбәттә, аның кемдер урлаган дигән сүзләренә кәнсәдә ышанмадылар. Артыннан ук ияреп, пүнәтәйләр белән Әшрәф, Шәрәфи, Гарәфи атладылар. Алдан Уфалласын сөйрәп баручы Фәхринур үзен конвой алдыннан баручы җинаятчы кебек итеп хис итте. Кая яшергәнен табарга кирәк. Күптән ашарларына беткән иде. Фронтка бәрәңге киптерү планында үти алмады. Бу бишурадан нәрсә көтмәк кирәк? Районга хәбәр итәрбез, дип сөйләнеп килде Шәрәфи. Әле балалар уянмаган. Берсенә берсе сыйынып, җылынырга теләгәндәй кочаклашканнар да, йомшак түшәк ястыклар өстендә рәхәтләнеп йоклыйлар. Алар әле ни буласын, инде әнисез дә каласыларын аңламыйлар. Азрак куырган бодай ашап туйган кебек булганнан соң, йомшак урында изрәп йоклап яталар иде. Әнә шаулашып өйгә әллә нинди усал абый апалар килеп керделәр. Керделәр дә бөтен дөньяның астын өскә китерделәр. Сәке аслары, мич аслары, оралыклар берсе дә калмады. Малайларның асларыннан түшәкләрен суырып алганда, Ралиф идәнгә тәгәрәп төште дә акырып елап җибәрде. Һәм шунда түшәккә ярып, идәнгә 3 бөртек куырган бодай тәгәрәде. Аксыл сары гәрәбәдәй бодай бөртекләрен Наһарның очлы күзләре шундук күреп алдылар. Ул кабалана, алтындай бодай бөртекләрен учына алып, озак кына карап торды да: "Менә күрдегезме, иптәшләр?
Безнең халыкның батыр уллары сугыш кырларында дошман белән сугышып, кан кыйып ятканда, бу бишура Фәхринуры кырткычлык эшләп, фашист тегермәненә су кыя. Мондый хатынның урыны өтермән. Хәзер үк, минуты секунды белән кулларын кайырып бәйләп, өтермәнгә озатырга кирәк. Шәрәфи, син районга хәбәр ит. Срочно килеп җитсеннәр. Туктале, Нахар, ашыкма. Бәлки табылыр, бәлки үзебез генә хәл итәрбез. Нахар бу бишура бодайны капчыгы белән куырып ашап бетерә алмагандыр. Димәк, каядыр яшергән дип, түбәне ястына төшеп китте. Астан аның фонар төшерегез, монда күзгә төртсәң дә берни күренмәй. Аннан соң сәнәк тә бирегез әле. Нигезләренә күммәдем икән, төртеп карарга кирәк дигән саңгырау тавышы ишетелде. Фәхринурның йөрәге дерт итеп китте. Симәнә бәрәңгесе. Бодайны таба алмадылар. Күз карасыдай саклаган, Симәнәгә дип күмеп куйган 7 чиләк бәрәңге табылды. Түбән өйдән шәрелдек тавыш ишетелде. Ух, корткыч! Фронтка киптерәсе бәрәңгене кая яшереп куйган бит дип кабатлый менде Нахар. Яттың да намусың да юк икән. Әйдә тиягез, кая булса да кашырып куймасын. Тагын әллә нәрсәләр кыландырыр. Бу бишурага ышаныч юк. Юкка гына кушаматлары шундый түгел. Шәшүлек бодайда әллә кайда түгелдер. Кая булса да күмгәндер. Бишуралары булышкандыр. Бу бит минем соңгы ышанычым. Симәнә бәрәңгесе, зинһар кагылмагыз дип елады Фәхринур. Ичмасам сыерым да быел кысыр калды. Балаларым аштан шишенә башладылар. Сабыйларыма да ашатмыйча саклаган Симәнә бәрәңгесе ләбаса. Тентергә килгән кешеләр шаулашып чыгып киттеләр. Фәхринур капка төбендә басып калды. Ярый әле сыерым бар. Сыерлы кеше, сыйлы кеше дип үз-үзен тынычландырып куйды. Ябык булса да, бер генә литр сөт бирсә дә, жан сакларга җитәр. Ничек булса да жан асрап чыгып булмасмы? Аннан соң бераз күңеле күтәрелеп китеп, чиләккә шаулатып җылы су салды да, мунчалалап, булай да аксыл сары булып торган идән сәкеләрен юып чыгарды. Өйгә чисталык, агач исе таралды. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Инде өйләгә нәрсә пешерим икән дип су салып казан астын үрләтеп җибәрде дә, кисмәк төбендә умачлыгын калмады микән дип, үрдәк канаты җамая алып келәткә чыгып китте. Ул арада капка төбенә ат килеп туктаган тавыш. Кешеләр авазы ишетеп, күңеле нидер сизенеп, йөрәгенең үзенә ишетелерлек итеп дөпелдәвен тоеп, атылып ишек алдына чыкса, анда авыл куштаннары. Шәрәфи белән Әшрәф, районнан килгән Кафина, Фәхринурга әллә ниткән кәгазьгә кул куйдырдылар да әйттеләр. Җыелышып сөйләшкәннән соң хатынның эшен районга җибәргәннәр. Фәхринурны өтермәнгә ябачаклар, балаларын диттомга озаталар ди. Аннан соң абзарга сыерына таба атладылар. Фәхринур урлаган ашлык урынына хатынның сыерын конфискавайт итәргә дигәннәр. Фәхринур үкереп елап сыерына ташланды. Кулындагы кисмәк төбеннән себереп алган, тулар-тулмас тустаганындагы оны кулыннан төшеп китеп түгелде. Сыер инде күптән оныткан он исен сизеп, карасу кытыршы теле белән хатынның кулына йыгып калган онны ялап алды да, аптырап, хуҗасының куркынган йөзенә карап, кызганыч итеп мөгрәде. Малайлар елашып әниләренә ябыштылар. Сыерның ияләнгән абзарыннан чыгасы килмәдеме? Алга аякларын абзар идәненә терәп карышты. Ул арада Нахар абзарда аркылы агачка кадап куйган сугым пычагын суырып алды да, малайларның таганыннан арканны кисеп алып, сыер мөгезенә бәйләде. Сири торгач, инде түбәдән төшерелгән, күгәргән, парландырылган салам ашап кына жан асраган кысыр сыер, юаш кына мөгрәп, Нахар артыннан атлады. Рамил
әнисе янына килеп, ялан аяклары белән бозлы суны ярып, Әшрәф янына атылды һәм беләгенә тешләрен батырды. Ул авыртуга түзә алмыйча малайны тибеп очырды. Малай эрегән җир, салкын су өстенә килеп төшсә дә, янә сикереп торып, Әшрәф кулындагы бауга ябышты. Тимә, тимә күкени бауына! Без ничек итеп күкени атынырбыз? Малай тешләкләнеп, капкадан мөгезенә аркан бәйләгән сыерны сөйрәп алып чыга алмаганга аптыраган Наһарның итәгенә ябышты. Хатын малайны күтәреп үк алды. Малай җиңел иде. Аннары озак уйлап тормыйча, Рамилне әле эреп бетмәгән кар өстенә атты. Малайның саклап кына кия торган, әтисеннән калган искеләрдән әнисе теккән күлмәге умырылып чыкты. Син бишура калдыгы, нәрсәгә сиңа күкени? Әниеңне өтермәнгә ябалар. Сиңа күкенинең кирәге юк дип, малайны селтәп атты. Фәхринур исә акылыннан киткән кебек, еламыйча, үксемичә генә үз-үзенә сөйләнгән шикелле. Зинһар өчен, Аллаһ хакы өчен, бу балаларымның соңгы ризыгы дип, никадәр генә ялынса да, өмә белән урак урган, бергә көлтә-көлтәләгән авылдашлары тыңламадылар. Сыер, әллә күңеле нидер сизеп, капканы атлап чыкмаска күпме карышса да, муенына бәйләнгән таган арканы белән сөйри торгач, буйсынырга мәҗбүр булды. Рамил тагын аның итәгенә ябышты. Күкени бауын бир, күкени бауын бир! Ул малайны тибеп очырды. Бар сана, бүре баласы кебек ябышмасана! Ат арбасына таган арканы белән бәйләнгән сыер, кайрылып, Фәхринурга җирән керфекле күгелҗем кара күзләрен тутырып карады. Китәм инде, Фәхринур. Бу балаларыңны миннән башка ничекләр генә итеп аякка бастырырсың икән? Рәнҗемә миңа. Мин үз иркем белән китмим дигәндәй, күзләреннән яшьләр түгелердәй итеп карады. Фәхринур ике сабыен кочаклап, үкереп елап калды. Аннары хәле китеп, иске эскәмия кырыена килеп чүмәште. Сугыш башланганчы ук үпкәсе кабарып үлгән ире Фәйзрахманны исенә төшерде. Иртәгә алып китеп ябып куйсалар, бу балалар нишләр? Я Аллам, үзгә кырып салырдай да он юк. Инде нигезгә күмеп куйган 7 чиләк бәрәңгеләрен дә алып чыгып киттеләр. Фәхринур алпан-тилпән килеп, сыер исе килеп торган абзарга керде дә, тирес өстеннән түгелеп калган онны җамыякка җыеп алды. Өйгә кереп, казан төбенә соңгы сөтен салды. Казан астына чырага ут үрләтеп җибәрде. Сөт кайнап чыккач та, тирес өстеннән җыеп алынган онны салып булгатты да, малайларын өстәл янына чакырды. Авыр эштән тупасланып, ярылып беткән кулы белән булай да чиста өстәл өстен сыпырып алды. Һәм буламыкның өйдәге соңгы ризык булуын, моннан соң балаларына нәрсә ашатырмын дип уйлап, әйдәгез балакайларым, ашап алыгыз. Моннан соң сөт, май, каймак күрмәссез диде. Һәм күз яшьләренә коенып, ишек алдына чыгып китте. Ул арада капкадан Фәгыйлә түтинең кергәне күренде. Эй, Фәхринур җаным, соңгы сыерыңны да алып чыгып киттеләрме? Инде бу балаларың белән нишләрсең, нишләпләр бетәрсең? Фәгыйлә түти, үземне шул бодай өчен өтермәнгә япмакчы булалар. Улларым нишләр? Ни хәлләр итәрләр? Фәгыйлә савытка салып, алъяпкычы белән каплап алып кергән умач ашын Фәхринурга сузды да, минекеләр үсеп беттеләр инде. Мәле, балаларыңның эченә әзрәк шыр керсен, диде. Юк әле күрсәтми торыйк. Әле генә соңгы сөткә, соңгы арыш унын салып буламык ясап биргәнем. Әзрәктән бирермен. Рәхмәтләр яусын инде сиңа. Рәхмәтләр яусын. Без синең белән якын туганнар бит. Минем Фәйзрахманым белән
синең Шамилең бик якыннар, бер нәсел кешеләре. Инде Шамилең сугыштан исән-сау кайтса, минем улларымны бер үк эзләп таба күрсен. Мин кайта алмам. Өтермәндә үләрмен инде, Фәгыйлә түти. Зинһар дип әйтәм, Фәгыйлә түти. Шамилең кайткач улларымны барлап алып кайтсын. Хәбибкә дә әйтерсең, мин күрә алмый калсам диюем. Улларымны күз угыннан ычкындырмасыннар. Ни хәлләр генә әйтәрсең инде, күршекәем. Өтермәнгә кадәр үк озатырлар микәнни? Бу Рамилең белән Ралифың нишләп бетәрләр? Хәбиб алып китсә генә инде. Тик аның да үзенеке үзенә җиткән. Ичмаса, минем Шамилем дә сугышта. Исән-имин әйләнеп кайтса, ятимнәрне ташламас анысы. Белмим, Фәгыйлә түти, белмим, нәрсә эшләргә дә белмим. Аллага тапшырдым дип, Фәхринур чарасызлыктан алъяпкыч итәге белән күзләрен каплап елап җибәрде. Хайран вакыт сүзсез тордылар. Күп тә үтмәде, капка төбенә ат килеп туктаган тавыш ишетелде. Бу якларда күренмәгән ике әдәм хатынга әзерләнеп арбага чыгып утырырга боердылар. Хатын инде еламый иде. Фәгыйлә түти, балаларны үзең алып чыгып тор инде. Аннан соң Хәбиб килеп алып китәр. Диттумга алып киткәнче дим. Аннары улларын барып кочаклады. Хушыгыз, балалар. Бәхил булыгыз. Яшәргә тырышыгыз. Мине онытмагыз дип, Фәхринур арбага барып утырды. Ралиф әле нәрсә булганын аңларлык түгел. Ул Фәгыйлә түтинең алъяпкыч итәгенә тотынып, кай чагында я кәнфит, я берәр тәмлерәк әйбер чыгарып бирә торган бу юмарт матур әбигә карап тора. Рамил шаптырып киткән ат артыннан атылды. Әнигә тимәгез, әнине кайтарыгыз дип елап, озак чапты малай. Әле кибеп тә җитмәгән салкын язгы сукмакта ялан тәпи эзләре пишәтләнеп калды. Кыйгасар ягыннан искән җил балаларга әнисенең өзек-өзек авазын китерде. Бәхил булыгыз, балалар. Әниегезне онытмагыз. Кечкенә Рамилнең әнине кайтарыгыз, тимәгез әнигә дип язгы пычракта ауный-ауный елап калганын Фәхринур күрмәде. Тук ат чаптырып, әниләрен балаларыннан айырып, теләшче ягына алып китте. Фәгыйлә Ралифны җирдән күтәреп алды. Әйдә, бәбкәм, безгә керәбез. Өебез җылы. Әнә өс башыңда пычранып беткән. Әниегез дә кайтыр, Алла бирсә кайтыр. Урлаган кешесе табылмый калмас дип, ике малайны салкын җирдән күтәреп алды да, җитәкләп өйгә алып кереп китте. Җизләгәнгә бастырып, җылы су белән кул битләрен, аякларын юып, киштәдән икешәр күпчек кәнфит алып тоттырды. Ралиф тиз генә кәнфитнең икесен дә авызына капты. Үксеп елап торган Рамил үзенә биргән кәнфитләрне чалбар кесәсенә салып куйды да, әнисенә әкрен генә дәште. Китчүләр, икесен бер юлы ашама. Тиз бетә иш ул. Телеңне тиереп кенә ал. Алай итсәң, әллә ничә көнгә җитә ул. Рәхәтләнеп көн озын кәнфит ашап торасың. Абый, тәмле иш, бик тәмле, диде Ралиф. Тәмле әйберне бер юлы ашап бетермиләр аны, энем. Саклап кына тоталар. Улым, ник син ашамыйсың? Син дә суыр инде, авызыңа тәм керер, диде Фәгыйлә түти. Юк, мин әнине көтәм. Әни кайткач, икебез кишер чәе белән кәнфитләп чәй ишәрбез. Бүген кичкә кайтыр иш ул. Иеме, Фәгыйлә түти? Кайтыр иш, дип кабатлады малай, өмет тулы яшьле күзләрен хатынга төбәп. Кайтыр, улым, кайтыр. Алла кушса кайтыр. Дугада торыйк. Аллаһ Тәгалә ташламасын. Озак та үтмәде, капка төбендә елап күзләре кызарып беткән Шүкеш Хәбибе күренде. Фәгыйлә түти, ни хәлләрең бар синең? Булар да дөм ятим калдылармы? Сеңелкәшне алып киттеләрме? Кая үзем алып китим дип, балаларны үзе белән әйдәде. Хәбиб, аларны нишләтерсең икән соң инде?
Койларга гына куярсың. Ай, бер Аллакаемла, сабыйларымла, дип, балалар кулына тагын 2 күпчек конфет тоттырды. Мәгзәле, азрак суырыгыз әле, җаннарым, әзрәк хәл керсен әле. Әзрәк күңелләрегез күтәрелеп китмәсме? Ятимнәремдерлә, бәхетсезләремдерлә. Фәгыйлә капка төбендәге эскәмиягә чыгып утырып, күз яшьләрен сөртте. Фәхринурны ябып куйганнан соң, таң тишегеннән кәнсәгә эшкә килгән бригадир ишек төбендә бер капчык бодай күреп шак катты. 70 ямаулы капчык тулы чәчүлек бодае. Капчыкка кара күмер белән тигезле-тигезсез хәрефләр язылган. Фәхринурның гаебе юк. Фәхринурны кайтарыгыз. Булай да 2 баланың ятим калганына җаны әрнегән Җәүһәрия Шәрәфиләр өенә чапты. Бодай табылды, Шәрәфи абзый. Китереп куйганнар. Су висләре уянгандыр. Тизрәк Теләчегә барып Фәхринурны алып кайтырга кирәк. Ат белән алып киткәннәр иде хатынны. Авылга арып-талып җәяү кайтып керде. Туры энесе Шүкеш Хәбибенә туктады. Балаларын кышып, үксеп елады хатын. Җаннарым минем, бәгыркәйләрем. Топканнар бит каракны, тотканнар. Ничекләр генә табалганнар диген. Аллам, тәңрем булышкандыр күрәсең. Юк, апай, диде Хәбиб. Будайны кәнсә төбенә китереп куйганнар. Берәрсе акылына килгәндер күрәсең. Уланнар рәнҗеше төшүеннән курыккандыр. Ярар, апай. Балалар бәхетенә булсын инде. Сиенә кайтты Фәхринур өенә. 2 улын җитәкләп, Алансу авылын иңләп кайттылар. Әле алар артыннан энесе Шүкеш Хәбибе биреп җибәргән савым кәҗәсе теркелдәде. Сугышның инде 3нче елы бара. Алансудан фронтка чыгып киткән ир-егетләрнең яртысы диярлек сугыш кырларында ятып калып, гаиләләренә кара мөһерле хатлар гына килде. Фәхринур киштән Рамилгә үзе суккан киндердән кичкенә генә капчык текте. Үзе елады, үзе әллә ниткән бәетләр укыды. Кышның җаннарны өтеп торган зәмһәрир салкын көнендә иртәгә улын Савуш авылына хәер сорашырга озатырга җыенды. Үзе күз яшьләренә кыена, җыр сузды. Атасыз калган баланың күзләрендә яшь булыр. Салкын өйдә җаны ишер, тамагы гел аш булыр. Муенына капчык асып, хәер сорашыр улым. Исмәле җил, чыкма буран, күммә барасы юлын. Туктале, бу нинди бәет булды соң? Бердә мин ишеткән җыр түгел ләбаса. Күңелендәге хәсрәтләре җырга әйләнеп, йөрәк түреннән айкалып чыга түгелме соң бу бәет? Шигырь юллары үзләреннән үзләре туалар түгелме? Атадин яшь калган бала үкси ятып җирләргә. Хәсрәтемне кемгә сөйлим, тыңламый бит җилләр дә. Минем улым капка шакып хәер сорый теләнә. Ашның хәлен туклар белми, үзәгем өзгәләнә. Фәхринур сукыр лампаны өреп сүндерде дә, уллары янына барып ятты. Икесенең уртасына ятып, 2 улын кочагына алды. Аның күз алдыннан Ралифның нәзек аяк куллары, зур корсагы, шишенке бите китмәде. Ул нәни малайын тагын да кысыбрак кочаклады һәм балакаем, тагын ачлыктан шишенә башладың лабаса. Ул бу хәл булса, ничекләр итеп нарасыемны салкын җир куеннарына салырмын дип, тавыш-тынсыз гына елады. Малай инде тәмам хәлсезләнгән. Хәзер инде ипи дә сорамый. Нәни песи баласы кебек, башына иске яулык ябып, тын гына корама юрган астында ята. Бүген иртән бәләкәй Ралиф
Сөяккә калган нәни куллары белән әнисен кочаклап, акрын гына сүрән тавыш белән сүз башлады. Әни, мин сиңа зур үскәч, шундый зур түгәрәк ипи алып кайтам, җәме? Элек син мич төбенә тезеп куяйың бит әле, теге тәмле ис килә торганны. Син аны, әни, зур кисәк итеп кисәрсең дә, май ягып, өстенә писүк сибеп ашарсың, җәме? Күп итеп ашарсың, җәме, әни? Тамагың туйганчы. Шундый тәмле була ул өстенә май ягып писүк сипкән ипи. Прәммик кебек буладыр инде ул. Иеме? Ярар, улым. Алып кайтырсың. Тик үсәсең бар әле, улым. Үсәсең бар, диде Фәхринур. Быел бәрәңгебез дә булмады шул, улым. Симәнәне гөнаһ шомлыгыннан яралган нахарлар алып чыгып киттеләр бит. Кансызлар, балаларның соңгы ризыгын алып чыгып киттеләр. Алланың ачы каһәре төшкән бәндәләр. Быел бәрәңге җиребездә кысыр калды. Иртәгә Фәгыйлә түтиләрдән берәр җамыяк он алып торырмын әле. Аларга да бурычым күп инде. Әле ярый алар бар. Габделхәй абзый хатыны Махруйбикә дә бер чиләк бәрәңге китереп киткән ие. Моңарчы шуның белән азрак очынышка ялгап тордым. Менә хәзер чиләк төбендә 3 бәрәңге ята. Әле менә Фәгыйлә түтиләрдән бәрәңге кабыклар алып чыктым. Аны да иртәгә пешереп ашарбыз. Язны көтеп җиткереп булмас. Улым, әйдә, ятып тор. Йоклаганда аш икәнең беленми ул. Селкенеп йөргәч ашыйсы килә. Ятып кына тор, улым, дигәч, улы җилдә тибрәлгән усак яфрагы кебек селкенә-селкенә абыйсы янына барып ауды да, ябык аяк кулларын күкрәгенә җыерып ятты. Әнисенең үзәге өзелде. Хәлләр итим соң, улым. Ничек кенә коткарыйм үзегезне? Әни, өстемә яб әле. Суык. Минем никтер эшем калтырый. Фәхринур ут капкандай сикереп торып кучкардан телгән коры чыра алды. Хәзер, улым, хәзер яфрак чәе ясыйм. Чаякка салып җылытып кына алам да, кайнар чәй эчкәч эшкә җылы керә ул, улым. Рәхәт булып китә. Калтыравың да басылыр. Алла теләсә җылынырсың да, ашыйсы килгәнеңдә онытылып торыр. Әле килер шундый вакыт, улым. Гиттерны җиңгәч авылга ирләр кайтыр. Күп итеп иген чәчәрләр. Тамагыбыз туйганчы ипи ашарбыз. Ярар, әни. Ятып торгач, бәлки әле тамак та туеп китәр. Иеме, әни? Ашыйсы да килмәс. Иеме, әни? Мин йоклаганда гел матур төшләр генә күрәм, әни. Төшемдә май ягып, өстенә писүк сипкән ипи ашаганымны күрәм. Шундый тәмле. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Шулай киштән йоклап киткән иде Ралиф. Әнисенең куенына сеңеп бетеп, чыбык кына булып калган нәни куллары белән әнисен кочаклап йоклап киткән иде. Әнә зәңгәр су сары, картларныкы шикелле җыерчыклы йөзендә кан әсәре, җан әсәре булмыйча, күләгә кебек ята. Кырама юрган астындагы гәүдәсенең бар икәне дә беленми. Әллә бала ята, әллә курчак. Сулыш алуы да сизелми. Әнисе төн буена әллә ничә кат баланың йөрәгенә колагын куеп тыңлап карады. Култык астына кулын тыгып, җылы микән, исән микән дип тикшерде. Үзе бүгеннән калмас, китәр улы, мәңгелеккә ташлап китәр дип уйлады. Ул тырып утырды да, улын иске шәлләргә төреп, кулын алды. Күкрәк баласын тирбәткәндәй, куенында тирбәтте. Әлли-бәлли ит, улым, ятып йоклап кит, улым. Газиз нәни балама, җанымда җылы урын.
Тынычлап йокла, улым. Тынычлап йокла, улым. Улы башын әнисенең кибеп корып беткән күкрәгенә салып, җеп кебек башын тота алмас хәлгә килгән муенын кәкрәйтеп ята. Гаҗиз калган хатынга, әгәр куенында озаграк тотса, улы исән калыр кебек тоела иде. Бераздан аның күз алдына Газизен курчак хәтле генә булып калган, ачлыктан шешенеп, тилмере бүлгән улын кәфенлеккә төреп, салкын җир куенына салуы килде. Җанымдырла, иркәмдерлә, планымдырла, кичер мине. Сине саклый алмаган әниеңне кичер. Ниләр генә эшлим соң, ниләр генә кылыйм соң дип елап, баласын озак итеп куенына алып тирбәтте. Әгәр урнына салса, баласы үлеп китәр дә, улын, йөрәк парәсен, мәңгелеккә башка куенына ала алмас кебек тоелды Фәхринурга. Иртән иртүк олы улы Рамилен уятты. Улым, тор. Баш чапкан Әнвәре белән Савыш авылына хәер сорашырга барырсыз. Алансуда бирмиләр. Үзләренең хәлләре авыр. Ралифка бер генә телем булса да ипи кирәк. Шул бер телем ипи энекәшеңне үлемнән саклап калачак. Зинһар сүземне тыңла, балакаем. Бар хәер сорашырга. Савышта бәлки сиңа бер телем, Ралифка бер телем ипи бирерләр. Бәрәңге бирүчеләр дә булыр. Әнвәр белән урамның икегез ике ягыннан барыгыз, яме? Ике ягыннан. Икәүләшеп бер йортка кермәгез, ярыймы дип, Рамилен йылы-йылы күкрәгенә кысты. Шундый хәлләргә калдык инде, улым. Кеше капкасын кагарга калдык. Малайның өсте-өстенә катлы-катлы итеп искеләр кигезде. Башына җылы шәл яптырып, аның өстеннән әтисеннән калган иске бүрек кигезеп куйды. Билен иске пута белән бәйләп, куенына кичә теккән капчыкны асып, ике малайны, баш чапкан Әнвәре белән улын, хәер сорашырга чыгарып җибәрде чарасыз калган тол хатын. Ике малай, ике ятим, дөньясына рәнҗеп, кышның урамда киптерергә леп куйган кер кебек зәңгәр суланып сынарга торган зәмһәрир суыгында, төкерек җиргә төшкәнче ката торган бер көндә, җитәкләшеп, хәер сорашырга чыгып киттеләр. Ой, суык, Әнвәр, ничек барып җитәрбез? Минем тез башларым катты инде. Рамил, әйдә барыйк. Безнең өйдә ашарга берни калмады. Әни соңгы бәрәңгене фронтка җибәрергә киптереп илтте. Әйдә җәһәтрәк атлыйк, алай җылырак була ул. Авылга кергәч, Фәхринур әйткәнчә, икесе урамның ике ягыннан бардылар. Салкыннан калтыранып елашып торган малайларны кызганып, капчыкларына хайран гына ипи кисәкләре, бәрәңге һәм аз гына он салучылар да булды. Әйдә, Әнвәр, син теге өйгә, мин монысына керәбез дә кайтабыз. Иртәгә тагын килербез, ату караңгы төшә, диде Рамил. Ул инде арыган да, туңган да иде. Өйдә әнисе кәҗә савып, Ралифка кәҗә сөте чирткәндер. Мишкә салам көлтәсе ягып җибәргәндер. Әз генә булса да өйгә җылы төшкәндер. Юкса энекәше тәмам бетәште, көчкә йөри. Исән-имин кайтып җитсәләр сөенерләр инде. Капчыкта хайран гына ипи катылар да бар. Рамил хәлсез куллары белән капканы какты. Ишек алдында гына йөргән күрәсең. Капка төбенә өстенә кайры тун, башына иске бүрек, аягына олтанлы итек кигән зур гына гәүдәле шулак ир килеп чыкты. Абый, берәр бәрәңге әзрәк ипи бирмәссең микән? Энем Ралиф аштан шишенде дип, оялып кына аяк очларына карап басып торган ябык малайны күреп. Улым, бу зәмһәрир салкында син каян килеп чыктың соң? Кайсы яклардан син? Кайсы авылныкы? Ничек әти-әниң курыкмыйча шундый көндә чыгарып җибәрделәр сине, дип дәште кулсыз абый. Алансудан мин, абый. Бишура Фәйзрия малае Рамил мин. Ашарыбызга берни юк, абый. Бәрәңгедә утырта алмадык.
Симәнәне нахарлар алып чыгып китте. Сыерыбызны да алдылар. Әле әти безгә күкене ясап биргән. Аның да бавын нахар пычак белән кисеп алып, сыер мөгезенә бәйләп алып чыгып китте. Инде күкене бездә юк, дип елап җибәрде Рамил. Тукта. Фәйзрахман малайымы? Минем якын дустымның малайымы ни син? Шәп кеше иде атаң. Менә дигән дус иде. Үлеп китте мәрхүм. Урыны җәннәттә булсын. Әйдә, өйгә кер, кайнар чәй эчеп чыгарсың. Фәйзрахман малайы диген син, Шундый хәлгә калдың диген, Кер әйдә, җылынып чыгарсың. Тамам өшегәнсең. Әнә битеңдә өшегән түгелме? Хуҗа тешләре белән сыңар кулыннан бияләен салып, зур кулы белән малайның агарып торган битен җылытты. Мин үзем генә түгел шул, абый. Минем белән Әнвәр бар. Баш чапкан Әнвәре. Мәрфугат үти улы. Әйдә, Әнвәрне дә алып кер. Җылынып чыгарсыз. Тамам өшегәнсездер, дип малайларны алып кирип китте хуҗа. Өйгә кергәч, кая таба атларга, эсләрен салыргамы, салмаскамы дип торганда, хуҗа үзе килеп малайларны чишендерә башлады. Поддувка миченең плитәсе өстендә лебер-лебер аш кайнап утыра. Өйдә шундый җылы, рәхәт, борыннарны кытыклап, итле аш исе чыккан. Малайлар күзләре белән йотардай булып, шулпа кайнап утырган чуенга карап, урыннарыннан да кузгалмыйча катып калдылар. Мәрхәбә, дип дәште хуҗа абый. Малайларга умачын күбрәк салып аш сусып бир әле. Тамам җенеккәннәр. Күптән итле аш ашаганнары юктыр. Менә монысы Фәйзрахман малае. Хәтерлисеңме минем белән бергә хезмәт иткән Фәйзрахманны? Үлеп китте шул. Атыны Фәхринурны 2 кечкенә малае белән ятим калдырып үлеп китте. Менә шуның улы бу. Ничекләр яшәрләр. Быел бәрәңге дә утырта алмаганнар. Яз көне чәчүлек бәрәңгеләрендә сыерларын да алып чыгып киткәннәр. Фәхринур 2 малайны ничек кенә үстерер? Кече малае Ралиф ачлыктан шешенгән ди. Күптән түгел генә башларына тагын бер бәлә килеп төшкән. Фәхринурны нахакка бодай урлауда гаепләп өтөрмәнгә утыртканнар. Ярый әле карак акылына килеп, бодайны китереп куйган. Балаларын жәлләгәндер инде. Фәйзри малайлары кем белән яшәгән булыр иде? Чүкеш Хәбибе бер кәҗә биргән бируен. Шуның сөтен балаларына эчереп тора ди. Ябык аш кәҗәнең сөте дә ярты литрдан артмыйдыр инде. Мәрхәбә тулы гәүдәле матур хатын калай тәлинкәләргә аш салып бирде. Шактый гына кисәк иттә өстәде. Тәлинкәләре кырыена берәр зур телем ипи куйды. Малайлар, бу бәхет безгәме? Тартып алмаслармы дигән кебек, ашыга кабалана ашый башладылар. Салкыннан җилсенгән битләре кызыл чөгендер төсенә кереп, битләренә, борын очларына бөрчек-бөрчек тир бәреп чыкты. Аларның ризыкка ничек ташлануларын күреп, Мәрхәбә алъяпкыч чите белән күзләрен сөртте дә, малайларның капчыкларына ярты ипине уртага бүлеп салды. Эй, балалар, сезгәме соң мондый җүнле кеше этен дә урамга чыгармый торган көндә хәер истәп йөрергә? Рәхәтләнеп уйнап йөрер чагыгыз битлә баса, диде ул гаҗизләнеп. Башына яңа фикер килгән Гыйлемхан хатыны янына килде. Тыңла әле мине, Мәрхәбә. Мин безнең теге әйләнчек булып үлә башлаган сарыкны тунап, эшләрен башларын алып эшкәртеп куйган идем. Ул үлеп тә бетмәгән иде әле. Әйдә Фәйзри малаена бирик. Чана тартып килеп алып китсеннәр. Шуның белән язга чаклы чыга алмаслармы? Савап булыр иде. Безнең әле язга чыгарлык чама бар. Бирик, Мәрхәбә. Ничек итеп дустыңның улларын карап торып аштан үтерергә кирәк? Безгә моны Алла кичермәс. Ярар, диде хатын. Үләр алдыннан гына суйган сарыкны барыбер үзебез ашарга күңел тартмый. Бирик соң. Хит балалар исән калыр.
Фәйзеринең дә җаны шат булып ятыр. Оннан соң, малайларны алан суга ник атың белән илтеп кайтмыйсың? Азрак бәрәңге дә куй, арыганнар, туңганнар бит. Рамил ашын ашап бетерде дә, башын өстәлгә салып, үзе дә сизмәстән йоклап китте. Капкан ипие, шәйнәлмәгән килеш авыз читеннән күренеп калды. Эй, балакайларым, тәмам алҗыганнар, йончыганнар дип, Гыйлемхан малайларны толыпка төреп, чана башына утыртты да, капчыкларына азрак бәрәңге салып, һәм үзе әйткән сарык итен дә алып, атын Алансу ягына юнәлтте. Фәхринур үй турына килеп туктаган атны күреп, бу кем булыр икән дигән уй белән урамга чыкты. Гыйлемханны күргәч, аның йөзе яктырып китте. Ни хәлләрең бар, Гыйлем? Исән сау гына йөрисеңме дип, кул биреп күреште. Әйдә өйгә кер, чәй куеп җибәрермен, кишер чәе. Түлке ипи, шикәри шәйберләр юк инде, диде хатын хәерчелегеннән уялып. Аллага шөкер әле, кем, Фәхринур кардәш. Рәхмәт, чәй ичеп тормыйм. Менә малайларны алып килдем. Тәмам алҗыганнар дип, йоклаган Рамилне күтәреп алды да, өйгә кереп киттеләр. Фәхринур улының башындагы иске бүреген, шәлен салдыра калды. Әнвәр исә чанадан төште дә, тизрәк әнисе Мәрфуганы сөендерергә дип, нәни капчыгын асып, өенә таба йөгерде. Капчыгындагы Гыйлемхан абыйсының хатыны биргән зур гына ипи кисәге малайның йөрәген җылытып тора иде. Малай ипине күңеле белән әллә ничә кисәккә бүлгән. Әнисе белән ничә тапкыр утырып ашыйсыларын санап куйган иде инде. Ир икенче кергәндә сарык түшкәсе күтәреп керде. Менә Фәхринур, балаларыңа ашатырсың. Бигрәкләр дә авыр хәлдә калгансың ләбаса дип, саллы гына сарык түшкәсен сәкегә китереп салды. Бу сезгә язга чаклы җитәчәк. Тагын әзрәк бәрәңге дә алып килдем. Аннан соң менә ишәгеләре, эше башы дигәндәй. Фәхринур акылыннан китеп, лапылдап сәке пичмагындагы киезгә килеп утырды. Гыйлемхан, син нәрсә? Үз балаларыңның авызыннан үзеп алып килгәнсең. Рәхмәтләр җаусын инде сиңа. Әнә Ралифым шишенде. Ачлыктан шишенде. Булай булгач, минем балаларым исән калачак бит. Исән калачаклар. Әллә Фәйзрахманының җаны балаларын коткарырга шушы савыш дусты кыяфәтендә кайттымы? Хатынның теле аңкавына ябышты. Күктән сарык булып төшкән бәхеттән акылдан шашкан кыяфәткә керде. Рәхмәт, Гыйлем. Рәхмәт сиңа. Балаларымны ачлыктан коткаруың өчен рәхмәт. Иремнең җаны сиңа рәхмәтле булып ятсын. Балаларыңның рәхәтен күр, җаныкаем дип, әллә ниләр теләде хатын. Ирне йылы-йылы рәхмәт укып озатып калды. Аннан соң өйгә керде дә, сарык түшкәсе янына килеп утырды. Яргаланып беткән куллары белән итне сыйпады, сыпырды. Күңеле тулып, иреннәрен тидереп үбеп тә алды. Кеше белән сөйләшкән кебек, сарык түшкәсе белән сөйләште. Кайлардан гына коткаручым булып, балаларыма ризык булып килдең, җаным. Әллә күктән фәрештәләр иңдердеме соң сине? Әнә сәкес төндә уллары янында аны коткаручы түшкә ята. Фәхринур аның әйләнчек чире аркасында үләр алдыннан гына суелганын белми, һәм шуның белән бәхетле дә. Ул күзләре белән сарык түшкәсен йөзгә бүлде. Казанда хуш исләр таратып, лепер-лепер аш шулпасы кайнавын күз алдына китерде. Әнә Ралифы җеп кебек нечкә куллары белән агач кашык тотып, хуш исле шулпа чөмерә. Тешләре белән йылкы-йылкы ит кимерә. Баланың саргылт йөзе алланганнан аллана бара. Күзләрендәге балаларга хас булмаган хәсрәт тарала, йөзе яктыра бара. Кинәт якты уйларыннан айнып китте хатын. Тукта, улларым уянуга шулпа пешереп куйым әле дип, казанга шаулатып су салып, учакта ут үрләтеп җибәрде.
сарыкның башын юып казанга салды да уйга калды. Тышта суык, әллә нинди чәчәк, яфрак бизәкләре төшкән тәрәзә пыялалары аша саркылып, зәңгәр су ак булып, ай яктысы керә. Салкыннан бүрәнәләр ата. Фәхринур кымганын күтәреп, урамга чыгып керде. Аннан үзе белән болыт кебек салкын ияртеп алып керде. Һай-һай, шыңгырдап тора салкыны. Урамда кипкән кер шикелле зәңгәр суланып сынарга тора билләһи. Ай яктысы утырып мәрҗән тезәрлек. Башка вакытларда саргылт булып күренгән ай да салкыннан агарган зур ак табак шикелле. Күксел киянтәле Зөһрә кыз кыяфәтендәге таплары да бүген бигрәк агарып, айдагы кыз бигрәк ачык булып күзгә күренә. Күк гөмбәзен тутырып, йолдызлар яна. Хатын үз артыннан ярып кергән салкын ире сәкедә җәйрәп яткан балаларына барып җитмәсен дип, тиз-тиз генә ишекне япты һәм бусагага иреннән калган кайры тунны атты. Казан астындагы коры чырай инде чатыр-чатыр килеп, ычкыннар чәчеп янып беткән. Чыбыкларга ут эленеп, хатынның күңелендә шатлыклы уйлар уятып, салмак кына казан төбенә таба үрли башлаган. Хатын Ралифының юрганын төзәтеп килде. Рамилнең капчыгын бушатты. Аннан чыккан ипи катыларын, зур гына кисәк күпереп пешкән ипине, 3-4 пешкән һәм 2 чи бәрәңгене тамырлары бүртеп торган кулында озак кына әвәләгәннән соң 3 өлешкә бүлде. Шулпа белән кушып ашарга 3 көнгә җитәр дип чамалап, күңеле булып, капчыктан чыккан 2 бәрәңгене әрчеп ашка салырга булды. Бәрәңгеләр өшеп ирегән, шуңа күрә йомшаганнар иде. Ә аннан соң капчык төбеннән чыккан бер прәнникне кулына алды да, аңа исе китеп, сихерләнгән кебек карап торды. Кем биргән бу затлы, балаларның хушларын алырлык прәнникне? Рамилен кызганып биргәннәрдер инде. Бәлки, Гыйлемхан биргәндер. Тегесе дә ашап бетермәгән бит. Өйгә алып кайткан. Әнисенә һәм үлем белән көрәшеп яткан энесе Ралифка алып кайткан. Рәхмәт яугыры. Әнә ул 7 яше тулар-тулмас малай, әнисенә терәк булып, үзен олы ир кеше дип уйлап, тигез сулыш алып, үзенең тән җылысын коры сөяккә калган энесенә бирергә тырышкандай, аны кочаклап ята. Төш күрә ахрысы. Вакыт-вакыт кашларын җыергалап куя. Хатын улының йөзендә уңган булган Фәйзрахманының гаиләсе өчен җанын бирергә әзер торган, юньләп сөекле хатыны белән яши дә алмый калган иренең чалымнарын күреп сөенә. Аллага шөкер. Ире яхшы нәсел баласы. Аның уллары да шул нәселнең дәвамчылары булсалар иде дип теләкләр тели. Гыйлемхан хатыны биргән зуррак кисәк ипине үзе суккан шакмаклы кызыл тастымалга төреп, кара көнгә дип киштәгә менгереп куйды. Менә өйгә бәрәкәтле ис таратып, казанда шулпа кайный. Күңелләргә җиңеллек инде. Алла бирса, көн сайын итле шулпа пешерер. Балаларын сыйлар дигән өмет уятып, аш шулпасы пешә. Бу нәни улларының аш үлемнән котылуы. Әнә өстәлдә улы алып кайткан ипи валчыклары ябышкан прәнник, Фәхринур үзе суккан тастымал өстендә уллары уянганны көтеп ята. Тыруларына сарык шулпасы, ипи кисәкләре һәм Ралифы 3нче көн генә: "Әни, май ягып писүк сипкән ипи прәммик күк тәмле була микән ул?" дип сораган прәнник. Аның бит прәнникне гомерендә дә ашап караганы юк. Кайлардан гына чыгып әйткән икән ул бу сүзне. Димәк, берәр байрак кешенең баласыннан ишеткән. Ярар, улым, Алла теләсә, бүген син дә авыз итәрсең прәнниктән.
Улларыма шундый зур бәйрәм ясаган ул кешегә Алланың рәхмәте яусын. Меңе белән кайтарсын үзенә Хак Тәгалә. Балаларына саулык бирсен. Тигез гомер итсеннәр. Бер кулы булмаганга сугышка алмаганнардыр инде. Ирле кеше идел кичкән диләр бит. Ару гына яшәп яталар икән, Фәхринур кебек ачтан интекмиләр. Фәхринур фонарьга зәңгәр суланып торган керосин салып, ут элдерде дә, сарык түшкәсен чормага алып менеп элеп куясы итте. Алла сакласын. Шәшүлек орлыгын алып чыгып киткән сыман, монысын да урламасыннар. Балаларын коткарырга тиешле ит түшкәсен ширешә сөйрәде хатын. Менгереп, арт аякларын мунчала бау белән бәйләп, Фәйзрахманы кагып куйган шигә элеп куйды да, чыпта белән каплап, күңеле булып өенә керде. Итле шулпа исен күптән оныткан ие, танымаслык булып үзгәргән сыман тоелды хатынга. Салам түбәле кичкенә генә йортка байлар төсе кергәндәй булды. Аппак итеп агартылган мичкә җылы төшеп, җаннарны җылытып тора. Алла бирса, барысы да яхшы булыр. Сугыш бетәр, авылга ирләр кайтыр, тормышлар яхшы якка үзгәрер. Соң ачлыктан шишенгән, инде ипи дә сорамый башлаган Ралифын искеләргә төреп, улым ятып кына тор, селкенеп йөргәч ашыйсы килә ул дип, как сәке өстенә, йомшак ястык түшәкләр өстенә төреп яткырганда, шушындый муллык килер дип уйламаганда иде бит Фәхринур. Бу бәхетне бит хатынының газаплануларын, улларының аш үлем хәленә җиткәннәрен сизеп, инде әллә кайчан җәннәттәге сөекле Фәйзрие үзенең әүвәлге дусты аркылы, улы Рамилә аркылы җибәргән. Фәхринур шулпасы пешеп чыккач, инде баш ите сөягеннән аерыла башлагач, башына җылы ак яулык ябып, җылынып, абыйсы кочагында җәйрәп яткан аш Ралифны уятасы итте. Малай акрын гына куе кара кирпекләр белән уратып алынган, эчкә баткан күксел зәңгәр күзләрен ачты да: әни, никләргә генә мине уяттың соң син? Шундый тәмле төш күреп ята идем ләбаса дигән сыман әнисенә төбәлде. Әйдә, улым, тор. Прәнник ашарсың дип, Фәхринур улының күзләреннән үпте. Менә сиңа Гыйлемхан абыең прәнник биреп җибәргән. Ә ул прәнникне абыең үзе ашамыйча сиңа саклап алып кайткан. Бүген генә сөйләп торганың бит прәнник турында. Әйлә, тормыймыла. Торгач ашыйсы килә, диде малай кабат күзләрен йомып. Тор, улым, прәнник бирәм дидем бит, дигәч, күзләрен яңадан киереп ачты да, акрын гына торып утырып, өстәл кырыенда утырган әнисенә төбәлде. Әни, чынлап әйтәсеңме? Теге май ягып өстенә писүк сипкән ипи шикелленеме? Өйгә дә әллә ниткән тәмле исләр чыккан. Әйе, улым, шундыйны дип, малайының кулына ярты прәнник тоттырды Фәхринур. Яртысын улы Рамилгә калдырды. Аша, улым, синең ашап караган ризыгың түгел. Алла теләсә, үскәч гел прәнник кенә ашап торырсың әле. Малай кулындагы гомерендә дә күрмәгән ят ризыкка озак итеп карап торды да, хәлсез куллары белән прәнникне авызына китереп, телен чыгарып ялап карады. Кырыеннан кичкенә генә кисәк китеп алып, озак итеп чәйнәде дә, күзләрен йомып йотып җибәрде. Әни, тәмле дә соң. Мә син дә ашап кара әле. Шундый тәмле. Синең прәнник ашап караганың бармы ул? Мондый тәмле әйберне бай малайлары гына ашап торадыр. Еме, әни. Аларның тамаклары кил тук буладыр. Еме, әни. Юк, улым. Ашап караганым юк иде.
Тик мин ашадым инде, дип ялганлады әнисе. Әйдә, тәмләп ашап куй әле. Аннан әзрәк ит шулпасы каптырырмын. Сиңа күп ашарга ярамый, улым. Әз-әзләп часта ашарга кирәк. Озаклап ашады Ралиф прәнникне. Һәр бер валчыгын чәйнәп ашады. Аннары әнисе бер-ике кашык шулпа каптыргач, тагын абысы янына ятып йоклап китте. Ләкин аның бу йокысы уянырмы юкмы дип, әнисенең йөрәген ярып торган йокы түгел иде. Әнисе аз-азлап ашатыр, улының ябык тәненә ит кунар. Әле язларны күрәсе бар. Исән кешегә язы да килер, саулык кирәк. Иртәгесен ашап-эчеп алгач, Фәхринур күңеле күтәрелеп, кәҗәсе янына чыкты да, күңеле нидер сизеп, чормага атылып менде. Анда салам түбәне тишеп кергәннәр дә, Фәхринурның балаларын коткарасы сарык түшкәсеннән җилләр искән. Салам түбә тишегеннән зәңгәр суланып, күк йөзе күренеп тора. Ире кагып куйган, түшкә эленеп торган шөй хатынны әллә нинди гынахлы уйларга этәреп, нәүмизләнеп тора. Әллә бу җир йөзләреннән юк буласы инде. Әнә таганнан калган бау да бар. Уллары. Фәхринур үкереп елады. Җир йөзенә ник туганына үкенеп, рәнҗеп елады. Ул әле сарык түшкәсен якын туганы, әллә нинди ялган кәгазьләр белән сугыштан калган, мир үгезе кебек таза туганы урлаганын белмейді. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Әни, нигә безне авылда бишура малайлары дип үртиләр? Нәрсә дигән сүз ул бишура, диде Рамил кашларын җыерып. Улым, безнең авылда кушаматсыз кеше юк. Бишура начар сүз түгел ул. Синең әби-бабаңнар Сәвит булашы килгәнче бик бай булганнар, тырыш булганнар. Аларның көтү маллары булган. Көне-төне эшләгәннәр әби-бабаңнар. Бай булыр өчен көне-төне эшләргә кирәк, улым, дип кабатлады Фәхринур. Әни, син дә көне-төне эшлисең иш. Ник безнең ашарга ипиебез дә юк соң? Фәхринур дәшмәде. Аптырап, 7 яшьлек улына карап торды да, улым, диде. Бездә бер байырбыз әле. Безнең урамга да бер көн бәйрәм килер. Ул вакытны мин күрә алмам. Сез күрерсез, улым. Авыз тутырып бәрәңге, зур-зур телемнәргә кисеп, алабута кушылмаган ипеккә яшарсыз. Иманым камил. Бу көн килер. Син ышан, улым. Гел шулай хәер сорашып йөрмәссең, балам. Әни, теге өстенә май ягып, өстенә писүк сибеп ашый торган ипине туйганча ашарбызмы? Дип сорап куйды сәкедә яткан Ралиф. Әни, кеше ишек төбендә хәер сорашып йөрү шундый да читен инде менә. Шундый да читен. Койсысы йөрмәле монда хәер читәре дип этен өстерә. Койсысы кыйнап чыгара. Бик әзе генә жәлләп нәрсә булса да бирә. Минем әни бердә хәер сорашып йөрисем килми. Мин үскәч әни Гыйлемхан абый кебек бай булам. Хәер сорарга кергән балаларга аш ашатып, чәй ишертеп чыгарам. Аннары соңа чана башына берәр капчык будай салып, авылларына хәтле узатып куям, ямәни? Ярар, улым. Шулай булырга язсын, кана, улым. Шулай булырга язсын. Әни, бүген хәер сорарга бармыйм әле, яме? Улым җаным, нәрсә эшлим соң? Бер нәрсә дә эшләр хәл юк бит. Чәчүлек бәрәңге орлыгы таба алсак, киләсе елга бармассың. Әле Фәгыйлә түти биреп торыр күк әйтте. Киләсе елга хәер сорашып йөрмәссең, Алла теләсә, дип кабатлады Фәхринур. Әни, бүген өйдә генә торыйм инде. Бармыйм савышка. Әнвәр дә бара алмыйм, авырыйм ди. Онда бөтен өйләрне йөреп чыктык бит инде, әни.
Кайыр бирмиләр дә бит инде. Кешеләрнең үзләренә дә ашарга юк бит әни. Улым, тиздән яз җитә. Оннары бармассың. Бүген бармыйча булмый, улым. Иртәгә ашарга бер нәрсә бездә юк бит. Син тәки миңа ник безне бичура дип йөртәләр дигән сорауга җавап бирмәдең. Улым, менә булай ул. Әйттем бит инде, әби бабаңнар гаҗәп тырыш булганнар. Мал-туарлары күп, тин күп булган. Булар көтү куганда, сарыклары безнең өйдән чыгып, Әхмәдиләр тыкрыгына борылгач та, әле көтүнең очы-кырые күренмәгән. Авыл халкы шаккаткан инде. Шунда берсе буларга, бичуралары булышадыр, шулай булмаса, бу кадәр маллары булмас иде дип әйтеп куймасынмы? Шуннан калган инде әби бабаңнарны бичуралар дип йөртү. Синең әби бабаңнар, әтиең, аңа кияүгә чыккач мин, без, аннан соң сез, сезнең дә балаларыгыз бичура булачак. Әйбәт кушамат ул бичура, улым. Мин бичураның нәрсә икәнен аңлап бетерә алмыйм. Тик күңелем сизә. Әйбәттер ул бичура. Әле безнең авылда Кәҗә Мәксүте дә бар иде. Шуның кызы шул кушаматы аркасында шундый шәп егеткә кияүгә чыкты. Әйдә, бик беләсең килсә, тиз генә анысын да сөйлим. Тыңла. Үзбәкстаннан күчеп кайтып, Олансуда йорт сатып алган Әхмәтгәрәй исемле егет, кәҗә сатучылар юкмы дип сорап, авыл буйлап өй борынча йөри торгач, Кәҗә Мәксүтләренә килеп кергән. Кәҗә Мәксүте кызы Сәрбиҗамалның Шакал Хисаметдин малае Шәрлүк Сабирҗанының ишеп кайтып кыйнавыннан тәмам гарык булып, әле 2 атна элек кенә 3 айлык баласын күтәреп, ата-ана нигезенә кайтып егылган чагы. Аның өстенә Хисами хатыны Разыя, жүнле нәселгә тап булмадык инде, улыма дигән килен бүләгенә дә кәҗәгә өстәп кәҗә тиресе генә бирделәр. Хатыны жүнле булса, ир эчми дә, гүләйт тә итми. Өйдә җылы булмаганга ир азгынга әйләнә дип, Мәксүтнең йөрәгенә тоз салып, данын чыгарып, өй борынча сөйләп йөргән ди. Кәҗә Мәксүте бу нахак сүзгә рәнҗесә дә, кызы хакына тавыш чыгарып йөрмәгән. Эштән генә тынган. Берәү генә чыгып китеп, икәү булып кайткан кызын Мәксүт башта тотып сүккән. Аннан соң күләгәгә генә калган, нәни бала сыман үксеп елап торган кызына: "Ярар, нишлисең инде? Нишләтим сине? Муеныңа капчык асып, балаң белән урамга куып чыгара алмыйм лабаса" дип, карама таягына таянып дулап чыгып киткән дә, Сәрви куаклары төбендәге эскәмиягә барып утырган. Йөрәгенә җыелган ачу нәфрәттән тәмам алҗып, башын да күтәрә алмыйча утыра икән бу. Сабирҗан сорап килгәч тә күңеле тартмаган иде. Ай, бәхеткәйләре булмас бу баланың. Ярар, кызына ашагач, җаны теләгән җылан ите ашаган дип кенә ризалык биргән иде ләбаса. Инде менә җиләк кебек кызы чистый күләгәгә әйләнеп, бала күтәреп кайтып утырды. Шулай уйланып утырганда, «Әссәләму галәйкүм» дип сәламләүгә сискәнеп киткән Мәксүт. «Ва галәйкүм әссәләм, улым» дигән карт, әллә нинди күз күрмәгән, кысынкырак күзле пәһлеванда егеткә карап куеп: «Исән-имин генә йөрисеңме? Син кайсы яклардан соң? Күргән-белгән кешегә охшамагансың» дип сораган Мәксүт. «Әлхәмдүлиллаһи, биргәнеңә мең шөкер. Бабай, сездә сатлык кәҗә бармы? Теге эштә яшәүче бер бабай сезнең йортта сатлык кәҗә бар дигән ие. Мин үзем Үзбәкстаннан. Әни авырый. Туган якларыма кайтып торасым килә дигәч кайттык менә». «Ягъни, мәсәлән, кайсы йортта яшәүче бабаң инде ул?» дип сораган Мәксүт, авылдашларының үзеннән көлеп, бу егетне кәҗә эзләтеп җибәргәннәрен аңлап. Үзе: «Гайнулла эше бу. Ул гына шулай мәзәк чыгарып, шундый эшне эшләргә мөмкин» дип уйлаган. Әнә тавык фермасы өченнән беренче йорт. Әйткән идем аны, шул саңгыраудыр дип, точно шул икән. Кушаматыбыз кәҗә безнең, улым. Бар миндә кәҗәләр. Бәкәйлесе дә бар, бәкәйсезе дә бар. Кайсысы кирәк?» Бабай:
миңа бәкәйлесе булса ару инде. Әнидә үпкә шире бар. Яңа сауган кәҗә сөте эчәргә куштылар. Шифасы гына булсын инде. Бәкәйлесен алам. Хакын сөйләшик тә. Карчык, Сәрби Җамалны чакыр әле. Чыксын дип, ачык тәрәзәгә кычкырган Мәксүт. Ишектән балкып Сәрби Җамал килеп чыкканда, әткәй чакырдыңмы дигән үзбәктән кайткан егетне күргәч, яулык чите белән йөзен каплап. Әткәй, ни йомышка кирәгем бар иде? Менә бу җегеткә бәкәйле кәҗә кирәк икән. Сине сорап килгән дип торам дип, явызланып җавап биргән Мәксүт. Егет исә Сәрби Җамалга карап катып калган. Кыз әтисе әйткән сүзләргә үпкәләп кирип киткәч тә, әллә ни гомер дәшмичә басып торган. Һәм Мәксүт янына иске скамьягә утырган. Озак кына дәшми торганнан соң: "Абый, нигә син кызыңны рәнҗетәсең? Шундый да сылу, матур кыз. Кушаматыгыз кәҗә булганга, кызың гаепле түгелдер бит", дигән ул татарчаны ватасындыра. "Әгәр матур булса, сиңа кирәк булса, бар, алып кит. Әнә, 2 атна элек кенә аерылып кайтты. Үзе генә түгел, 1 ел дигәндә 2 булып кайттылар. Нишләтим мин аларны? Бөтен авылга рисвай булып, бер иргә, бер кайнанага түзмичә кайтып кирде. Кыйнаса соң, ир суккан җир тәмухта янмый ул. Кыйнасын шунда. Әнә бар, кирәк булса алып кит", дип кабатлаган Мәксүт ярсып. "Бәтиле кәҗә булыр, сөте дә, бәкәе дә үзеңә, кәҗә эзләп килгәнсең бит". Күз алдыннан авызын яулык чите белән каплап торган кыз китмәгән Әхмәтгәрәй акрын гына кузгалып, хушлашмыйча да китеп барган. Кәҗә кайгысы да калмаган. Кәҗә Мәксүтенең әйткән сүзләре күңеленә авыр таш булып утырган. Үз баласын ничек мыскыл итә? Алып кит имеш, кәҗә бәтиен ияртеп кайткан имеш. Тора алса торган булыр ие. Димәк түзә алмаган. Торырлык булса торыр ие. Кыйнасын имеш. Ир суккан җир тәмухта янмый имеш. Үзеңне кыйнап торсалар рәхәт булыр идеме соң? Егеттә кәҗә кайгысы калмаган. Була-була ютәлләгән әнисенә караган да, кадерле кешесенә булыша алмавына гаҗиз булып: "Әни, туган якларыма кайтып үләм дип, җимешле җылы Ташкентны ташлап, ник кенә кайттың соң монда", дип уйлаган. "Улым, булдымы кәҗә?" дип сораган ютәлдән гаҗиз әнисе. "Юк, әни, эш барып чыкмады. Булмады әле. Авылларында кәҗә сатучы юк икән. Сөтне күршеләрдән алып торырбыз инде. Җылытып ишәрсең дим. Сиңа яңа сауганы кирәк тә бит. Тик кәҗә сатучы юк", дигән улы. Әле һаман йөзен яулык чите белән каплап елап торган Сәрби Җамалны күз алдына китереп. Скен, япь-яшь кыз бала. Үзе дә бала гына лабаса. Ничек торыр бу дәҗҗал атасы белән дип, Сәрби Җамалны бик нык жәлләгән. Менә шулай Әхмәтгәрәй кызны күңеленнән чыгарып ата алмаган. Ул шул көнне үк Сәрби Җамал белән күрешеп аңлашканда, кызның әти-әнисенең ризалыгын алып, икенче көнне үк никах укытып, урын җирен төяп, кызны баласы белән бергә өенә алып та кайткан. Кыз сөлек кебек озын буйлы, әзрәк кысыграк, гел елмаеп торган кара күзле егетнең әти-әнисеннән үзен сорап килүен белеп аптырап киткән. Әхмәтгәрәй авылда күренгән егет түгел бит. Әле шуның өстенә өйләнмәгән. Сәрби Җамалдан 3 кенә яшькә өлкәнрәк. Егет башы белән шакаллар малайы Шәрлүк Сабирҗанының аерып кайтарган хатынын алсын әле. Авылда кызлар тулып ятканда бит ул. Алансу халкы шак каткан. Сәрби Җамал үзе дә аптырашта икән. Шакал Хисаметдин малайы Шәрлүк Сабирҗаны 2 атна буе хатынсыз эчеп, аунап ятып айныганнан соң, атлар җигеп хатынын алырга килсә, әле мулла китеп, кунаклар таралышып кына биткән була.
Мәксүт җилкәләрен турайтып, кәкре башлы карама таягын мич артына сөяп куйган да, шәп итеп бәйләнгән кайын себеркесе белән ишек алдындагы бәпкә үләннәрен себереп йөри икән. Капка төбенә ат килеп туктаганын ишетеп, байның кунагы дерен-деренди, кайсы йөри икән тагын дип капканы ачса, кияүе Сабирҗан килгән. Озак ишеп ятып таушалган кызыл йөзе мискин кыяфәткә кергән. Үзеннән самагон, сарымсак исе аңкып тора ди. Мин, бабай, хатынымны алырга килдем. Улымны бик сагындым. Ачуланма инде мине, бабай җаным. 4 аяклы ат табына. Моннан соң мин, бабай, ант әгәр, авызыма тамчы да алмыйм. Шит хатыннар янына да йөрмим. Хатыныма кул күтәрсәм, Алла урсын дип, бабасына көрәк хәтле кулын сузса да, бабасы сәламен алмаган. Инде хатын турында сөйлисең син, Сабирҗан. Синең хатының юк инде. Бүген никах укытып, кияүгә бирдек хатыныңны. Гәрнадир шикелле әп-әсбижи җегет Әхмәт Гәрәй никахлап алды Сәрбиҗамалымны. Улыңны да улым итеп тәрбиялим диде. Бар, монда арзан әптери шикелле сурайып басып торма. Анаң нәселләре жүнле түгел, кияү бүләгенә кәҗәгә өстәп кәҗә тиресе генә биреп чыгардылар дип, мине рисва итеп торган ие. Бу юлы кызыма өстәп сава торган, көненә 6 литр сөт бирә торган кәҗәмне 2 бәтие белән биреп җибәрдем. Һәм синең малаеңны да өстәп. Бәхетләре булсын. Кодагыем да илләдә мәгәр йомшак күңелле кеше дигән Мәксүт. Менә алан суда кушаматлар аркасында шундый хәлләрдә булды. Бик яхшы яшәделәр Әхмәт Гәрәй белән Сәрбиҗамал. Әниләрен карап, кадерләп җирләделәр. Ярып килгән Әхмәтханнан соң тагын 6 бала алып кайттылар. Мәксүтләрдән чыккач, Сабирҗан атын чаптырып иенә кайткан. Кайта кайтышына алып кайткан аракысын шешә башыннан гына гылт-гылт итеп ичеп бетергән дә, килен кайтышка дип ашарга әзерләп йөргән анасына акырып салган. Күңелең булдымы инде? Нәселләре жүнле түгел, кәҗәләрдән килен алалармы имеш? Кәҗәгә өстәп кәҗә тиресе генә бирделәр имеш. Әнә, киленеңне минем улым белән бергә яшь егет кияүгә алган. Авылның бер матуры, бер уңганы иде бит Сәрбиҗамалым, кадерен белмәдем. Шулай инде, үзең җибегән булгач, 2 бозауга кибәк айырып бирә белмәгәч, шулай була инде. Хәзер малаем да әллә нинди шит ят кешеләрне әти дип йөрияшәк. Ә мин карт буйдак булып картаячакмын. Син дип әнисенә кеше күтәр алмаслык авыр сүзләр әйтеп дулаган да, сәкедәге мендәр ястыклар өстенә ауган. Шунда ук гырылдап йоклап та киткән. Әнисе исә күз яшьләрен түгә-түгә. Мондый оятсыз сүзне әниләргә әйткән кеше ничек җир йөзендә яшәсен дип, улының шакшыга каткан аяк киемнәрен салдырган. Ара-тирә Сабирҗанның кәҗә Мәксүте кызына сава торган 2 бәтиле кәҗә биргән. Минем малайны да өстәп биргән дип, йокы аралаш тешләнеп сөйләшкәне, тешләрен шыгырдатканы ишетелеп торган. Икенче көнне әле кичәге аракы сөрүмедә чыгып бетмәгән, җанында әрнү, газап тулып торган Сабирҗан, әнисе көз көне юып куйган ямаусызрак капчыкның 2 пычмагына уртачарак зурлыктагы 2 бәрәңге тыгып, бау белән биштәр сыман нәрсә әмәлләгән дә, шунда барлы юклы киемен салып, бер бөтен ипи салып, җәяүләп кенә Урыстау буйлап Күкчәгә таба атлаган. Улым, балакаем, кайларга таба юл тотасың? Сине кайлардан эзләргә? Һай Алла кайгынам, китмә улым. Мин ялгыз башым нишлим дип сыктап үзгәләнгән әнисенә, китәм әле Чиләбегә, нич юлында шиләнергә. Чиләбедә кызлар беткәч, бер кайтырмын өйләнергә дип, җыр белән җавап биргән Сабирҗан. Әни, менә кәҗә нәселеннән кыз алдың. Килен бүләгенә кәҗә кызына өстәп, кәҗә тиресе генә бирделәр дигән иең. Мин сиңа
Шиләбедән килен итеп, сыйыр хәтле бер хатын алып кайтам. Бәлки сыйырга өстәп, сыйыр тиресе бирерләр. Кыш көне ишек тышларга ару була ул, сыйыр тиресе дип, капчыгын җилкәсенә асып чыгып киткән. Шиләбесе Шиләбелә, җиздин кылдин иләге, үзбәк кызы ташласа, чыгар әле кирәгем дип җырлаган ди, әле айнып та җитмәгән Сабирҗан, үзбәк ягыннан кайткан егетнең иске йотурыннан узганда. Шул китүдән Сабирҗан авылда күренмәгән. Тәмам картайган, хәлсезләнгән әбисен оныгы Әхмәтхан, Әхмәтгәрәй тәрбияләп үстергән малай карап, соңгы юлга озаткан. Соңыннан Әхмәтхан өйләнеп, Шәрлүк Сабирҗанының йортын сипләтеп, гаиләсе белән шунда гомер иткән. Кулы эшрәте белгән егетнең. Аннары пятистенный йортта салып кергән Әхмәтхан. Менә шундый хәлләрдә булды Алансуда улым, дип сүзен төгәлләде Фәхринур. Һәм хәерле юл теләп, улын хәер теләнергә озатып калды. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Өйләдән соң себертә башлады. Шалт аяз көн иде ләбаса. Әле Рамил иртән иртүк савышка барырга чыкканда, әллә ниткән төсләргә кереп җимелдәгән кар өстендәге инҗеләргә карап, сыкланып, күзләрен йомган иде. Җилнең әсәре дә юк. Аклыктан күзләр чагыла иде. Әнисе, әгәр Фәгыйлә түти шәшүлек бәрәңге биреп торса, киләсе елга үзебезнең бәрәңгебез булыр. Син дә булай азапланып хәер соранып йөрмәссең. Булай да энекәшең Ралифны син генә үлемнән алып калдың. Рәхмәт сиңа, улым. Теге атаңның дусты Гыйлемхан биреп җибәргән прәнникне ашагач, шундый сөенде инде балакаем. Аннан әлдә ярый сарыкның эче башы калган иде. Ярты капчык бәрәңге белән әз-әзләп эч башын салып пешергән шулпа гына коткарып калды сезне. Әнә ничек йөгереп йөри энекәшең. Үсеп җиткәч, мине абыем Рамил генә коткарып калды дип, үз балаларына сине мактап сөйләр әле. Ходай саулыгыңны гына бирсен, балам, дип, улының такыр башын сыйпады да, инде март айы, тиздән яз җитәр, ширек бәрәңге җыярга чыгарбыз. Заннарда кычытканнар борынлап баш төртер. Яшь кычытканга бераз көрпә салып та ашказанын алдап була дигән иде. Әни, башак булгатыр өчен теге сыерларга салам парландырганда сала торган көрпәме, дип сорады малай. Әйе, улым, кычыткан кушкач тәмле була ул. Ана ашагач барбыр ачтан шешенмисең. Шулай дип Рамилнең күңелен юаткан иде әнисе. Хәзер капчыгының төбендә 3 бәрәңге һәм 2 кечкенә кисәк ипи катысы гына. Җитмәсә, әллә каян гына буран чыгып себертә башлады. Җиле дә әллә нинди, яши. Аның ябык тәнен үтәли тишәрдәй булып куенына кереп ялаган. Рамил йөгереп тә карады. Тик җылына алмады. Ул дер-дер калтырап Алансу ягына борылды. Чана юлы катысын тоеп, як-якларына маяк итеп утыртылган агач ботаклары буйлап, капчыгын күкрәгенә кысып атлады да атлады. Кичә Әнвәр дә туңды. Рамил артыннан көчкә сөйрәлеп кайтты. Хәле китеп, берничә тапкыр кар өстенә чүгәләп ял итеп алды. Әллә ничә кат. Рамил, әйдә әз генә кар өстенә утырып ял итеп торыйк әле, дип дустын туктатты. Ләкин Рамил шунда ук ачуланып, Әнвәрне эткәләп-төрткәләп торгызды. Утырма, Әнвәр, кыш көне арыгач утырып торырга ярамый. Әни әйтте, улым, арысагыз утырып ял итә күрмәгез. Шуннан йоклап китәрсез дә катыплар гына үләрсез, хараплар гына булырсыз, диде. Утыра күрмә, Әнвәр, икәүләшеп катып үләрбез. Алар көчкә кайтып җиттеләр. Әнвәр капкаларыннан гына атлап кергәндә, ишек алдындагы әнисе көрәп куйган сукмакка гөрселдә бауган. Хәзер тәне күкәй пешерерлек кайнар булып, янып пешеп саташып ятады. Мәрфуга апа күршеләренә: "Балакаем,
Әни капчык төбендәге ипине кайнар чөгендер чәенә манып аша. Шулай тәмле була ул дип әйтеп саташып ята. Аңа бер генә телем ипи биргәннәр. Шул ипине дә үзе ашамыйча миңа алып кайткан бәгыркәем дип йылый-йылый сөйләгән. Иртән иксез-чиксез булып җәйрәп яткан кар дөньясы өстендә инде җуылды улаган буран тиз арада күз ачкысызга әйләнде. Малайның күз керфекләре ап-пак булып, керфекләренә ябышкан кар авырлыгыннан күзләре капланды. Каян гына килеп чыкты соң бу буран? Җиле дә каршы исә дип уйлады малай. Үзе битен куллары белән каплап, калтырана атлады да атлады. Кечерәя башлаган иске бишмәтенең төймәләре җитмәгәнгә ачык калган күкрәк турысыннан салкын җил кирип, арык күкрәгенә оялады. Инде алансу күренергә тиеш иде ләбаса. Аяк астындагы ат юлы катысы да юкка чыкты. Юл буендагы маяк агачлар да күренми. Әллә кайда өтергән тавышлар ишетелгән кебек. Ләкин этләре авыл этләре кебек түгел, сузып улыйлар. Бүре! Малайның кыты очты. Күпме барды, күпме вакыт үтте. Берсен дә белми. Башы эшләми. Кычкырмакчы булды. Ләкин зәмһәрир суыктан иреннәре ыйган иде. Җаны өшеп, иреннәреннән акрын гына чыккан «Әни, бүре бар» дигән сүзләрен дә җил алып китте. Менә аяклары да атламый башлады. 1 адым, 2 адым, 5 адым. Аякларының җигәре бетте. Ял итәргә иде. Аз гына, 5 кенә минут утырып ял итәргә иде. Тик әнисе, улым утырып ял итә күрмә, катыплар гына үләрсең. Синнән башка мин нишләрмен дип әйтте бит. Көчле җил Рамилнең ябык гәүдәсен кош канатын очырткан кебек үзе белән ияртеп алып китте дә кар көртләре өстенә алып атты. Малайның керфекләренә сарган кар инде сүнәм дип торган тән җылысыннан эреп, күз яшьләренә кушылып актылар. Ул күзләрен йомды. Шундый арыган иде. Керфекләренә йокы эленде. Кемдер аңа йомшак кына итеп: «Ял ит, Рамил, бик арыдың инде. Азрак ял ит» дип җилгә, буранга кушылып пышылды иде. Әнә аның каршысына Әнвәр килгән имеш. Дусты хәер сораша торган капчыгын куллары белән күкрәгенә кыскан да, малайга йылый ялвара. «Рамил, ятма, тор, атла! Үзең миңа кыш көне арыгач утырып торырга ярамый, йоклата, йоклап китәрсең дә катып үләрсең. Син булмасаң күкчәгә, балыклыга, теләчегә хәер сорашырга кем белән барырмын дип әйттең бит. Тор, Рамил! Әйдә, тизрәк авылга кайтып җитте. Әниең кәҗә сөте салып кишер чәе эчертер. Җылынырсың. Тор, Рамил!» Әнвәр, хәзер аз гына ятып торам да, хәл алам да, авылга таба атлыйм. Хәзер, Әнвәр, мин арыдым, туңдым. Минем эчемә суык төште, Әнвәр. Хәзер, аз гына җылынам да, торам. Бик рәхәт иде малайга. Шундый җылы. Аппак кар көрте шундый йомшак. Әнисенең куены кебек. Җәяүле буран инде йоклап киткән малайның өстенә, туңып яткан баласына юрган япкан ана кебек, кар юрганын яба бара. Малайның ябык гәүдәсе кар көрт астында бөтенләй күмелеп калды. Үзәкләргә үтә торган көчле җил иске мамык шәл өстеннән кигән мескен бүреген дә башыннан йолкып алып, үзе белән ияртеп әллә кайларга, көлич әрәмәсе ягына түмгәләк кебек тәгәрәтеп алып китте. Йомык керфекләрен, кашларын кар сарды.
Малай янына әтисе Фәйзрахман килде дә, улын куенына алып: «Эй, балакаем, эй, улым, ничекләр итеп кенә сиңа булышыйм, ничекләр итеп җылытыйм» дип, нәни баланы тирбәткән кебек тирбәтә. Әти куенында шундый җылы, шундый рәхәт. Әтиле малайларга гел шулай рәхәт була микән? Әтилеләр бәхетле. Алар минем кебек хәер сорашып йөрмиләр. Әтиләре сугышка киткәннәргә дә паюк бирәләр. Әллә көчле җил, әллә әтисе малайның иске бишмәтеннән тарта, сөйри. Ник тиясез? Миңа шундый рәхәт, шундый җылы. Уятмагыз сана. Улым, улым, тор. Сиңа йокларга иртә әле. Тор, улым, тор. Атла, улым. Өйдә әниең көтә, Ралиф көтә. Син булмасаң, алар нишләр? Әнекәшең тагын шешенер ич. Әле син алып кайткан ризыкларны ашап кына җан саклап яши, ди әтисе. Әти? Син каян килеп чыктың монда? Син үлдең бит инде, әти. Ни үлдең соң син? Никләр генә безне ятим иттең, әти җаным? Син булмагач, әти безгә бик читен. Безнең сыерны Нахар белән Шәрәфи алып чыгып киттеләр. Аннан соң син ясаган күкени бавын сыер мөгезенә бәйләргә кисеп алдылар. Безнең хәзер күкени бездә юк, әти. Ралиф та ачтан шешенде. Әнине өтермәнгә алып киткәннәр ие. Ярый әле теге будай капчыгы табылды. Әти, әйдә өйгә кайтыйк. Син кайтсаң, әни бик сөенер ие. Син булсаң, Шәрәфиләр, Нахарлар әнигә тимәс иде. Ник син үлгәч фронтка китеп үлмәдең соң? Фронтта үлгән булсаң, безгә җиңелрәк булыр ие. Синең дустың безгә бер сарык биргән ие. Аны да урлап чыгып киттеләр. Әйдә, әти, кайтыйк дип, әтисенең куенында тирбәлә-тирбәлә йоклап китте Рамил. Савышның Шәйхи Нурулласы Кәвәлдән кайтып килә иде. Инде аты да арыган. Ат артыннан телен асылындырып, эте Китмир чаба. Ай бураны, күз ачкысыз буран. Көннәр язга авышканда каян гына килеп чыкты бу каһәр төшкән буран дип, җиңелчә генә әллә буранны, әллә кирәкмәскә юлга чыкканына үзен шелтәләп алды Нурулла. Кирәк бит. Үткән атнада Теләче базарында Кәвәл штапаны дүшәмбе көн кил, сатлык бикәч бозавым бар дип чакырды. Ул сыерының җилене шишеп, рәтләнә алмагач суйганнар иде. Бүген килешкәнчә ат җигеп килеп, штапанның өен эзләп табып керсә, шак катты. Керәлмәгән ишек алды. Ишелеп биткән читән кыймалар. Яшен яшәп бетергән карт шикелле бер якка янтайып уйга калган сыман утырган салам түбәле йорт. Ай-һай, кулы юк микән ни соң бу адәмнең? Эчендә җаны булган кеше ихатасын шулай адәм көлкесе кебек тотармы дип сукрана, ишелгән сайгакларны атлап өйгә керсә, анда да аптырап калды. Штапан лаякыл булганчы эчеп исереп, идәндә аунап ята. Ашан син аңарга, исерек штапанга. Карчыгы кәте юк Нурулла. Бер эчә башласа, зәңгәрләнгәнче, үлгәнче эчә инде ул. Атнавын көннән генә айныячак. Шуңарчы азапланып килеп тә йөрмәде иде. Эй, хәшәп, эй, сантый. Нурулла штапанның җирән сакал мыек баскан йөзенә, иренләп каткан күзләренә, селәгәйләрен агызып йоклап яткан кыяфәтенә карап, башын чайкап куйды. Шулай дуңгыз кыяфәтенә керергә ярыймы инде? Хатыны төртеп уятып та карады. Кәкуй шурт, селкенеп тә карамый. Гафләт йокысына киткәнме? Җитмәсә, иртән чыгып киткәндә, бер кабыклы бәрәңге белән киптергән кишер чәе генә эчеп чыгып киткән иде Нурулла. Шуңа эче ачлыктан бурып авырта башлады. Савышка җитәргә ярты юл калганда, эте Китмир тынгысызланып өреп,
Сөлек күленә таба чапты. «Кая киттең тагын әҗәткана?» дип ачуланды Нурулла атын тыя төшеп. «Нәрсә дивана кебек бәргәләнәсең? Тизрәк кайтып җитик тә, ояңа кереп ышыкта ятарсың». Ләкин эт Сөлек күленә таба чабып барды да, кире кайтып, әллә ничек кызганыч итеп шыңшый-шыңшый, оппак кар сарган башын күтәреп, атын туктатып көтеп торган Нуруллага кара җимештәй күзләрен текәде. Аннан соң бата чума, өреп Сөлек күленә атылды. Нурулла акыллы тенең юкка гына булай изгәләнмәвен белә иде. Нидер булган, корт чаккыры, нидер бар монда дип, эте артыннан җәяүләп кенә, билдән кар йырып булса да керәсе итте. Ул килеп җиткәндә, Кытмир ашыга-ашыга кар кертен казый иде. Менә кар астыннан бөгәрләнеп яткан 6-7 яшьлек бала гәүдәсе килеп чыкты. Күкрәгенә капчыгын кысып тоткан. «Ай, Аллакаем, катып үлгән бит бу бала. Ничек бер үзен бу буранда чыгарып җибәргәннәр соң моны? Әти-әнисенең җаннары юктыр күрәсең». Якынрак килеп, гәүдәнең йөзенә кадәр төшеп торган шәлен ачып караса, танып алды. Узган атнада үзләренең ишек төпләрендә калтырана-калтырана борынын тартып, «Абый, берәр кисәк ипи бирмәссеңме?» дип, аяк очларына гына карап басып торган сабый лабаса бу. Әле башында иске бүреге дә бар иде бугай. Үзенең дә ашарына булмаган Нурулла хатыны күрмәгәндә генә капчыгына 2 бәрәңге салган иде. «Син кайсы авылдан?» дип соравына малай, «Олансудан, мин Фәйзри белән Фәхринур малае. Абый, ашарыбызга бер ни дә калмады. Рәхмәт инде, абый» дип чыгып киткән иде. Инде менә катып үлгән. Ай, каһәр төшкән сугыш. Бу балага яшисе дә яшисе иде бит. Ә ул хәер сораша торган капчыгын кышып, үлеп ята. Алар икәү иде түгелме? Тагын берсе кая икән соң дип, калкыбрак торган кар көртләрен казып карады. Ләкин кар иемнәре астыннан икенче баланы таба алмады. Нурулла иелеп, күбәләктәй җиңел баланы күтәреп алды да, билдән карга бата-бата аты янына килде. Нигәдер үле баланы арба башындагы толыбына терәсе итте. Ялыгып көтеп торган атын кире борды да, юыртып, Олансуга таба кузгалып китте. Савыш ягыннан Олансуга кергәндә, беренче йортның ишеген шакыды. Иске юрган белән тышланган, бәсләнгән ишекне ачып, ябык кына өлкән яшьләрдәге хатын чыкты. «Менә юлдан бер бала мәйтен табып алдым. Сезнең авылныкы булырга тиеш. Үткән атнада безгә хәер сорап кергән иде. Буранда адашып катып үлгән балакаем». «Рамил бу. Фәхринур Рамиле. Эй, җаныкаем, катыплар үлгәнмени? Хараплар булган икән. Хәер сорашып тамак туйдырып чисты интеккән иде. Инде котылган», диде хуҗа хатын. «Әйдә, ирем өйләрен күрсәтер, урта урамда торалар». «Фәхринур җаным елап үләр инде. Елаплар үләр». Бигрәк бәхетсез хатын булып чыкты. Ире Фәйзри, менә дигән ирие, 2 баласын калдырып үлеп китте. «Фәхринур нишләр инде?» дип, күзләрен сөртте үлгән баланы карарга чыккан хатын. Фәхринур буран чыккач, менә кайтыр дип, коты чыгып улын көтте. Ралиф та, абыйсы кайтып җиткәч, азмы күпме ипи катылары, бер дә булмаса берәр бәрәңге ләгәсен, аз гына булса да тамагы туясын уйлап, әледән-әле сәке кырыендагы бозлы тәрәзәне тыны белән эретеп, күз ясады. Абыйсын күзләде. Фәхринур шактый вакыт ишекле түрле йөргәннән соң, йөрәге түзмәде, кайры тунын киеп, билен нахар кискән таганнан калган бау белән бәйләп,
Ралифына сәке өстендә генә утырып торырга кушты да, савыш ягына таба юл тотты. Буран шул кадәр көчле. Аш ябык хатынны үзе белән алып китәргә теләгәндәй, йомычка урынына тарта, йолка, бәргәли. Хатынның эченә шым, курку, өметсезлек инде. Раббым, бер Аллам, барасылары килмәгән иде баламның. Әни бармыйм сана дип өзгәләнде сабый. Мин бүген генә бар инде, иртәгә бармассың имеш. Энең ашка үлә имеш. Көне дә аяз имеш. Битен бияләе белән каплап, йылый-йылый, дөньясын каһәрли-каһәрли атлады да атлады ана. Инде авылны чыгып җитәм дигәндә генә, кинәт каршысына ат килеп чыгуыннан куркып туктап калды. Аттан башта түбән очның беренче йортында яшәүче Гыймади карт төште. Фәхринур, син түгелме соң бу? Ни бит әле? Синең савышка Рамилне эзләп баруыңдыр инде. Син ни? Барып йөрмә инде. Ул ни бит инде? Әнә, шона башында жата. Катып үлгән бит Рамилең. Катыплар үлгән дип сүзен әйтеп бетерә алмады. Хатын Алансу урамын яңгыратып, үзәкләрне өзеп, кычкырып елап җибәрде. Ул акылыннан киткән кебек Гыймадига килеп асылынды. Аннан соң: "Эй балакаем, җаныкаем, бәгыркәем" дип баласына ташланды. Толыпны ачып җибәрде дә, хәер сораша торган капчыгын кулы белән нык итеп күкрәгенә кысып катып калган улын күреп: "Рамил, балам, бәгырем" дип кыргый тавышлар белән кычкыра-кычкыра, үзен үзе белештермичә малае өстенә барып ауды. Кытмир чана өстенә бер менеп, бер төшеп бәргәләнә. Әллә малайны тапканына сөенә, әллә бу тамашага шаккатып, елаган тавышлар чыгарып өзгәләнә, шыңшый иде. Фәхринур тынып калды. Тирә-юньдә әллә нинди шомлы тынлык урнашты. Бары тик җил, буран тавышы һәм Кытмирның шыңшып өзгәләнүе генә үзәкләрне өзеп, сискәндереп, җанны әрнетеп тора. "Аңын югалтты", диде Гыймади, хатынны уңлы-суллы яңаклап. Фәхринур улының салкын йөзенә битен куйган да, улын кочаклап, тынып калган иде. Фәгыйлә түти тастымалга азрак ипи төрде. Кыш табакка туңмай, кыздырып суган салып пешергән умачлы аш салды да, күршеләренә кереп китте. Салкын өйдә искеләргә төренеп, каткан тәрәзәдән карап утырган Ралифтан башка кеше фәлән күренмәде. "Улым", диде Фәгыйлә карчык, "әниең өйдә юкмыни?" "Юк шул, әни Рамил абыйны эзләп китте." "Хәер сорашырга бүген дә чыгып киткән идеме?" "Көне бигрәк начар. Исән генә булсыннар инде. Менә улым, әз генә ипи керткәнем. Мә, ашый тор әле" дип, малайга шактый гына кисәк ипи тоттырды. Ралиф кымсызланып ипигә ябышты. Эчкә баткан зур күзләрендә карчыкка очсыз-кырыйсыз рәхмәте чагылды. Ул арада Фәгыйлә күзләрендәге яшен сөртеп бетерә алмады. Башта Фәхринурны күтәреп кертеп сәкегә салдылар. Аннан соң Рамилне. "Ай Аллам, нәрсә булган? Нишләгән бу? Бу ни бу?" дип, Фәгыйлә сикереп торып хатынга ташланды. "Малай катып үлгән", диде Гыймади. Әнисе шуны күреп аңын җуйды. "Ай Аллакаем" дип, Фәгыйлә күршесенең кайры тунын шишеп җибәрде. Фәхринур дөньясыннан ваз кичкәндәй аңсызланып ята. Ралиф елап, сәке өстендә яткан Рамилнең битләрен тотып карый. Туктаусыз: "Абый, әни" дип тәкрарлый. Фәгыйлә
сәке өстендә яткан Рамил янына килде дә, маңгайыннан сыйпады. Һәм битеннән иреп төшкән карны күреп: «Җаныкаем, исән бит бу? Карагыз әле, Фәхринур, улың исән бит. Күрмисезмени, шәл читендәге кар иреп төшкән. Аның җылы тыныннан ирегән лабаса ул кар», дип, малайны шундук шишендерә башлады. Аның тиз генә шишендереп, кул-аякларын, тәнен ышкыдылар. Рамил авыртудан аңына килеп: «Әти кайда?» дип ыңгырашып куйды. «Улым, әтиең үлде бит инде, күптән үлде. Син, улым, хәзер кайнар чәй ич, җылынырсың. Юкса чак кына катып үлмәгәнсең. Сулыйсы сулышың бетмәгәндер инде. Ходай саклагандыр. Аннары менә Нурулла абыеңа рәхмәт». Фәхринурны да битенә салкын су бөркеп, уңлы-суллы яңаклап аңына китерделәр. Ул өйдә мәш килгән халыкка карап торды да: «Җиназага җыелдыгызмы?» дип, тагын үксеп елап җибәрде. Аңа кушылып Ралифы: «Әни, елама», дип, әнисе янына килде. Һәм чат сөяккә калган нәни ушы белән әнисенең күз яшьләрен сөртте. «Фәгыйлә карчык, ниткән сүз сөйлисең син, Фәхринур? Нинди сүз сөйлисең? Әнә әйләнеп кара әле, күрәсеңме? Улың тирләп пешеп йоклап ята лабаса», дип, сәкедә яткан малайга төртеп күрсәтте. Рамилнең бөтен тәнен уып җылытып, мәтрүшкәле чәй, кайнар кәҗә сөте эчерткәннәр дә, нәни бала кебек кырама юрганга төреп салганнар. Битенә борчак тир бәреп чыккан. Үзе изрәп йоклый. Фәхринур алмашынган кеше кебек сикереп торды да, йоклап яткан улын йолкып торгызып, битләреннән, күзләреннән шашынып үбә башлады. «Улымдырла, җаныкаемдырла, бәгыркәемдерлә. Исән, балам, исән. Эй, куркыттың соң, улым, эй, куркыттың. Синсез ничекләр яшәгән булыр идем икән? Тилерепләр үләр идем. Бу дөньялардан китеп юклар булыр идем. Теге дөньяда сине саклый алмавымны атаңа ничекләр итеп аңлаткан булыр идем икән? Рәхмәт сиңа, Аллакаем». Фәхринур тынычланып, бик зур рәхмәтләр укый, килгән кешеләрне затып калды. Өйдә тынлык. Стенада эленеп торган, гере урынына кайча асып куелган иске сәгатьнең генә килт-килт иткән тавышы ишетелә. «Әни», диде Рамил. «Әти кайда ул? Син аны күрдеңме?» Фәхринур аптырап улына карады. «Улым, синең башың авыртмыймы? Ник шундый сораулар бирәсең? Әтиең күптән үлде бит. Син нәни чакта ук үлде». Рамил әнисенә озак итеп аптырап карап торды да: «Юк, әни, мин кар өстенә ятып йоклап киткәч, ул мине кочагына алып, озак итеп җылытты. Шундый да рәхәт булды, әни. Мин аңар әйттем: әни янына кайт, әти, әни янына кайт. Безгә синсез бик читен, дидем. Ул миңа йокламаска кушты. Кайтмадымыни? Мин шундый сөенгән идем. Әти кайтса, мин хәер сорашып та йөрмәс идем, имәни?» «Улым, син аны төшеңдә генә күргәнсең. Әнә Нурулла абыеңа, аның Китмир исемле этенә рәхмәт әйт. Шулар гына коткарып калганнар сине. Әгәр алар кәвәлеш тапанына бозауга дип бармаган булсалар, ни буласын әйтергә дә куркам. Әни, әнә капчыкта әзрәк ипи бәрәңге бар. Ралифка ипи бир, яме? Минем ашыйсым килми. Иртәгә бәрәңге пешерерсең». Улларының икесен дә кочагына алып, бәхетле елмаеп йоклап китте хатын. Алла теләсә, тиздән яз җитәр,
көннәр җылыныр. Бу инде карга бураннары. Бер җылыта башласа, яз озак көттерми ул. Малайлары, күз нурлары исән. Аллага шөкер. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шомырт хатирәсе. Сугышның 3нче елы бара. Аш, ябык кышны көчкә исән имен чыга алган карт-коры, гарип гыраба, яшь җилкенчәк, күтәрәмгә калган үгезләр, сыерлар һәм ябагалары кыелган берничә ат сабанга чыктылар. Язның күңелләрне җилкендергән мәле. Күзләрне камаштырып, 7 кояш нурлары җанны иркәли. Зәп-зәңгәр күк йөзеннән тургай маңнары тама. Уҗымнар, кышның зәмһәрир салкыннарын исән сау чыгуларына сөенеп, күз күреме арада назлы җилләрдә яшел хәтфәдәй җәйрәп яталар. Күңелдә әллә нинди ашкыну, ачлыкка, ялангачлыкка карамастан, күңел нидер көтә, нидер өмет итә. Менә сугыш бетәр, авылга ир-егетләр кайтыр, тормыш яхшы якка үзгәрер. Әле ныгып та бетмәгән нәфис җилкәләргә иелгән тау чаклы авыр хезмәт алар җилкәсенә төшәр. Ирләр генә түгел, атлар да тартып бара алмый торган авыр йөкне күтәргән хатын-кызның түземлегенә шаклар катарлык заман шул. Нурания Баһадир исемле үгез белән җир сукалый. Тәмам сөяккә калып ябагалары кыелган, кабыргалары, янбаш сөякләре тырпайган үгез бүген әллә ничек моңсуланыбрак тора. Ул аз гына атлый да туктый, кире беткән нәрсә. Үгез башын тотып буразна башыннан баручы 8 яшьлек малай, сугышка кергән көндә үк һәлак булган Рәхимулла малае Рәфыйк, туктаусыз 2 туган апасын аптырата. Туктыйк инде, апай, арыдым бит. Әзрәк йоклап алгач, иртәгә иртүк ял иткәч килербез. Минем инде кулларым, аякларым берни тоймый. Кайтыйк инде. Ашыйсым да килә инде минем, апай. Кайтыйк инде. Тагын бер генә әйләнәбез дә, энем, кайтабыз. Мин дә бик арыдым. Ләкин план тутырмыйча кайтып булмый. Ату иртәгә клуб стенасына эленгән гәҗиткә кичә мәгъизәгә язган күк шигырь язып эләрләр. Сәке астына оя куйдым, ана казу тырмаган. Габделхәйнең олы кызы планын тутырмаган дип язып элсәләр, рәхәт булмас. Әйдә, энем, әзгенә атла инде. Түз җаным, аннары кайтырбыз, яме? Яшь кешенең арыганы иртән торгач бетә ул. Әле азрак бәрәңге кушкан ипи дә ашап җибәрсәңме? Эй, Рәфыйк, арганыңны шундук онытырсың. Түз инде. Менә шулай соңга әйләнешкә менгәннәр иде. Җир башына менә килеп җитәбез дигәндә инде караңгы иңә башлады. Кинәт үгез туктап калды. Һәм пышкыруга охшаган аваз чыгарып, гырылдап абынды да сукалаган җир өстенә гөрсөлдәп килеп төште. Нурания үзе дә берни аңламыйча калды. Сукасы ние белән үгезнең артына мәтәлде. Үгез әллә нинди итеп аяклары белән берничә мәртәбә тибенде дә тартышып тынып калды. Кыз сикереп торып, нишләргә белмичә үгезнең ачык калган күзләренә төбәлде. Баһадир зур кара күзләре белән Нураниягә карап, "Китәм инде. Бу кадәр газаплауларга түзә алмыйм. Китәм мин, лучше үләм" дигән кебек тынып калган иде. Күзләрендә гаҗизлек, нәүмизлек, әйтерсең, дөньясына ләгънәт укып, бу тормышны ташлап китеп бара. Нуранияның коты алынды. Йөгереп килеп, нуктасыннан тартып торгызмакчы булды. Үгез селкенеп тә карамады. Үгезне үтергән өчен нәрсә булыр? Үтермәнме дигән уй телеп үтте кызның күңелен. Янына Рәфыйк килеп басты. "Апай, апай дим, ник йыгылды ул үгез? Ял итәргә генә яттымы ул?" "Юк, энем. Үлде ул. Ятты да үлде." "Апай, Баһадир үлгәч, авылга кайтырга ярыймы инде? Кайтабызмы?"
Үгез үлгәч башка суқала булмый иш инде, ем апай. Кайтуын кайтырбыз инем. Тик кайткач нәрсә булыр, диде кыз йылый-йылый. Курыкма, сиңа бер ни булмас, Рәфыйк. Син бала гына, ә миңа төрмә. Мин аннан мәңге чыга алмам. Лутчы Баһадир кебек йыгылып үләсе калган. Инде үзәкләр өзелерлек итеп кыл хәленә җитеп киерелгән, тартылган, өзелергә торалар. Җиңүне якынайтам дип арба тартып, чабата белән кар сулары йырып, орчадан чәчүлек ырлык ташыганда, ничә кат салкын тидереп, тәннәре күкәйеп пешерерлек кайнарланып, чак кына үлемнән калган хатыннарны бер уч бодай өчен төрмәгә япкан заманнар. Ит утырып ачтан интегеп шешенгән балаларына да карап тормыйча, акыртып төрмәгә алып китеп япкан заманда, үгез хәтле үгезне үтерәле син. Инде үзенең чын дустына әйләнгән, Нуранияне ярты сүздән аңлый торган Баһадирны үтер имеш. Кыз Рәфыйкны җитәкләп, авылга таба атлады. Йөрәгендә авыр уйлар. Апа, елама, ул үзе үлде бит. Син үтермәдең лә аны. Әле бит алай ук каты итеп кыйнамадың да. Мин дә үзе үлде дип әйтермен. Кайгырма, апа, яме дип, Нуранияны юатты малай. Нурания дәшмәде. Күзеннән туктаусыз агып торган яшьләрен сөртә-сөртә, алан суга атлады. Алар җитәкләшеп, бер сүз сөйләшмичә, үз уйларына батып, билгесезлеккә таба атладылар. Кәнсәдә кызны Нахар каршы алды. Нурания эшне аңлатып биргәч, ул лап итеп контордагы озын эскәмиягә барып утырды. Ничек инде син үгезне үтердең? Нишләтеп үтердең син аны? Колхозның карап торган нәсел үгезен үтергән өчен беләсеңме нәрсә була сиңа? Каторга. Син ул каторгадан өтермәннән мәңге чыга алмаячаксың. Мин сине үзем илтеп тыгам өтермәнгә. Оятсыз, кулак калдыгы. Атаң да гомер буе дин юлында йөрде. Шуның белән шул, башың бетте дип уйла. Әйдә хәзер комиссия җыябыз да, басуга менеп акта төзибез. Сине бүген өеңә кайтарырга ярамый. Әнә, кәнсә артындагы сарайга бикләп куярбыз. Син Гитлер тегермәненә су куясың. Ирләребез, улларыбыз туган илләрен, әтияниләрен фашистлардан саклап кан кыйганда, гомерләрен, газиз гомерләрен фида кылганда, син үгез хәтле үгезне үтереп, дошманга безне җиңәргә булышасың. Нурания башы әйләнеп китеп, артсыз урындыкка барып утырды. Нахар апа, мин бит Баһадирны бер нишләтмәдем. Сез бит миңа үзегез план үтәмичә кайтмаска куштыгыз. Без инде соңгы буразнага кергән идек. Үгез гырлады, пышкырды да йыгылып үлде. Нишләп мин Гитлер тегермәненә су куйым ди? Ничек мин туган илемә дошман булыйм ди? Ни сөйлисең син, Нахар апа? Мин комсомолка бит. Син миңа андый әшәке сүзләр әйтмә. Сөйләшеп тор әле. Районда хәл итәрләр синең бу җинаятыңны. Анда синең кулак калдыгы икәнеңне дә исеңә төшерерләр. Булмаса мин аларга үзем аңлатырмын. Баһадир үлеп калган Сабан җиренә килеп җиткәндә, инде тәмам караңгы төшкән иде. Ләкин үгезне күрергә туры килмәде. Үгез үләксәсен тунап, турап, авылдашлары бүлешеп бетергәннәр. Хәтта ишәгеләрен дә алып киткәннәр. Җирдә мөгезе белән тыяклары гына нәүмизләнеп аунап яталар. Сука треннәрне, дилбегәләрне матур гына итеп пөхтәләп, урман кырыендагы имән төбенә җыештырып куйганнар. Нуранияне нигәдер өенә кайтарып җибәрделәр. Инде ни булганын ишеткән Махруйбикә кызын елап, шешенеп бетеп каршы алды. Кайттыңмы, кызым, дип, юаш кына сорады. Әлегә кайттым, әни. Иртәгә районга җибәрәбез, диделәр. Әллә чыгып китәсеңме, балам? Анда башларыңны бетерерләр инде. Әтиең әйтә, әллә Габделәхәт янына чыгып китсенме? Шуннан үзбәк ягына чыгып качкан Муфуаза апасы янына китәр иде, ди. Бер кая да китмим, әни. Ни булса шул. Алан судан бер кая да китмим, диде кыз усалланып. Мин комсомолка.
Бу кадәр Котдус бабаң булырсың икән, кире беткән, диде әнисе. Шул коммунистлар, комсомоллар башына җитте дә инде бабаңның. Нурания тиз генә умачлап ашын капкалап алды да, юынып, мич артындагы сәкегә барып ятты. Арыган, җеп үзәрлектә хәле калмаган иде. Ләкин йокы алмады. Кызның күз алдына кыска гына гомерендә күргәннәре, әти-әнисенең тормышы, үзенең 7нче классны тәмамлагач, фашистны җиңәргә булышу өчен дус кызлары белән урман кисәргә киткән көннәре килеп басты. Мин укымыйм. Илебезгә дошманны җиңәргә булышу өчен окоп казырга, я урман кисәргә китәм дип, иптәш кызлары белән җыйнаулашып, урман кисәргә чыгып китүләре исенә төште. Мәктәп директоры әтисенә: "Габделхәй абзый, кызың бик башлы, өметле. Илебезгә укымышлы кешеләр, укытучылар, врачлар бик кирәк. Сугыш бетәр, яу кырында ятып калган ир егетләребезне кем алыштырыр? Әле бала гына ала баса. Нәрсә күреп ул баланы урман кисәргә җибәрәсең? Әле балалыктан да чыгып бетмәгән, буыннары да ныгымаган, каурысы да катмаган бала күпме агач кисә алыр дип уйлыйсың, Габделхәй абзый? Син бит надан кеше түгел. Үзеңне дә бит укытучылыкка укырга чыгып киткән җиреңнән Котдус агай, улың урыска әйләнә дип авылдашлары котыртканга гына алып кайтты. Савышның Касыйм Сиражетдинов белән бергә укыган булгансыз бит. Әнә Касыйм абзый укытучы булып эшләп ята. Ә син колхозның иң авыр эшендә шиләнәсең. Кулыңның машина майыннан чыкканы юк. Шул ук авыл куштаннары һаман кулак калдыгы дип мыскыл итәләр. Миңа укытучы Касыйм абзый сөйләп торды. Габделхәй математика фәнен бик яхшы үзләштерә иде. Төгәл фәннәргә бик хирыс иде. Әтисе килеп алып китеп, әрәмнәр генә итте үзен дип. Үзең дә үкенәсең булыр. Әтиеңә каршы сүз әйтә алмаганга, аңа хөрмәт йөзеннән генә укуыңны ташлап кайткансың лабаса. Кызыңны укытмаганыңа да үкенерсең. Әйтте диярсең, үкенерсең. Ләкин соң булыр, Габделхәй абзый дип чыгып киткән иде. Әтисе әйтеп карады. Балаларының барысын да җыеп әйтеп карады әтиләре. Балалар диде. Соңгы сыйрымны сатып укытам. Укыгыз. 7гез дә кеше булыгыз диде. Йыламады гына. Ләкин Нураниядә үзенең кыйбласын сатмаган, әйткән сүзендә нык торучы Котдус бабасы канауга иде. Әти-әнисенә бер сүз каршы әйтмәсә дә, икенче көнне иптәш кызлары белән котомкаларын асып чыгып киткәндә, юк диде. Окоп казырга китәм. Безнең өйдән беркем дә сугышка бармады. Сине дә җибәрмәделәр. Колхозга кирәк син, кулың гарип имеш. Менә мин китәм. Безнең гаиләдән дә Гитлерны, фашистны җиңәр өчен кем дә булса үз өлешен кертергә тиеш. Һәм китте. Урман кисү эшенә билгеләделәр. Ай, аларның күргәннәре. Шул бер ай эчендә битләп биттеләр. Ашарга юк. Киемнәре көзге яңгырларда җеп бөртексез булып юешләнеп бетсә дә, иртән шул юеш киемнәрен киеп, тагын агач кисәләр. Такталардан гына әмәлләп куйган баракларга ширки кирип тула. Әллә кайдан гына китерәсе ризык 3 көн буе килмәде. Өйләреннән алып килгән алабута кушып пешерелгән ипи бетте. Йомарлам итеп әниләре әвәләп биргән бәрәңге буламыгы ачып, тешләп алганда сузылып килсә дә ашадылар. Ачлыктан ни генә ашамассың. Аларга бригадир итеп билгеләнгән Мишарап, көне-төне самогон ичеп, бер нәрсә эшләмичә кызларга акырып-бакырып ятуын гына белде. Кызлар коры сөяккә калдылар. Соңыннан 5-се дә куса башлады. Тәннәре ут булып кызышты. Кызларның газаплануларын күреп, Әтнә районыннан килгән Рәкыйп карт. Кызлар, качыгыз сез, бетәсез бит. Сездән монда бер нинди тулык юк. Әнә күрәсез бригадирны, самогон ичеп тик ята. Авылларыгызга кайтып китегез, укыгыз. Төнлә белән әнә теге тарафларга таба юл тотыгыз. Бригадир эзләп чыгар чыгуын.
сагырак булыгыз, урман эшләтеп барырга тырышыгыз, куып тотмасын диде. Төнлә бригадирлары йоклагач, тәмам хәлсезләнгән авыру балалар рәкыйп карт өйрәткәнчә тиз генә киенделәр дә, бабай өйрәткән тарафка карап юлга чыктылар. Хәлләре юк иде. Ара-тирә туктап кыстылар. Инде урманнан чыгып, игеннәр урылган, камыллары саргайып торган басу юлына чыкканда, кинәт ат өстендә чаптырып килгән бригадир Мишарап күренде. Кызлар куркышып, бишесе биш тарафка чәчелделәр. Ләкин ерак китә алмадылар. Хәлләре юк иде. Үзе атка атланып, чыбыркылый кызларны кире алып кайтты бригадир. Кызлар гомерләрендә дә ишетмәгән кабахәт сүзләр ишеттеләр. Мишарап, әле бер тапкырда егетләр кулы тотып карамаган кызларны өстерәлчекләр дип сүгә-сүгә, йыгылганнарының чәчләреннән сөйрәп торгызып, чыбыркысы белән җилкәләренә сызды. Яу кырыннан качкан дезертирлар көн урталарында хәлдән таеп, баракка кайтып аудылар да, икенче көнне урыннарыннан да кузгала алмыйча яттылар. Агач кисү түгел, сәндерәләреннән төшәргә дә хәлләре юк иде. Күрше районнан доктор чакыртырга туры килде. Азрак рәтләнә башлагач, алар янына тагын рәкыйп карт килде дә, акрын гына колакларына: "Кызлар, сез авылыгыз ягына түгел, каршы якка таба качып карагыз әле. Аннан сезне эзләмәсләр. Монда калсагыз бетәсез", дип пышылдады. Алар шулай эшләделәр дә. Бер күзе сукыр булу сәбәпле сугышка бармый калган Мишарапның йоклап киткәнен саклап тордылар да, бөтенләй икенче, кире якка чыгып киттеләр. Бу юлы бабай әйткәнчә Мишарап аларны таба алмады. Чөнки ул аларны кайту ягыннан эзләде. Таба алмагач, катлы-катлы итеп сүгенде. Бер ай дигәндә тәмам йончып, өйләренә кайтып егылды кызлар. Пыскып көзге яңгыр явып торган салкын ноябрь башлары иде. Нурания акрын гына әтиләре йоклый торган кече як тәрәзәсен шакыды. Кемдер тәрәзә пәрдәсен тартып карады да, тиз генә кучкардагы лампага ут элендерде. Булдырга ишек ачарга чыккан әнисе кызын кочып алып, үксеп йылы-йылы тәкрарлады: "Исән икәнсең, кызым, исән. Монда сине эзләп килделәр. Качканнар, таба алмадык. Дезертир кызың кайда дип атаңны тинтерәттеләр. Мәктәп директоры, кайтып күзегезгә күренүгә, сәгате минуты белән миңа хәбәр итегез. Икенче көнне үк укырга барырга, мәктәпкә укучы итеп теркәргә кирәк. Кызыгыз сәләтле, иптәшләрен куып җитәр. Теркәмәсәң, сугыш вакыты, законнар каты", диде. Габделхәй кызына кырыс кына карап: "Кайттыңмы? Лаеш шулпасы ничек, тәмле булдымы?" дип бер генә җөмлә әйтте. Кыз аңлады. Әти-әнисен тыңларга кирәк булган. Әти-әнидән фатиха алмыйча эшләнгән бер генә эштә хәерле булмый икән. Ул яңадан мәктәпкә шундый әйләнеш юллар белән кире кайтты. "Әни", диде Нурания, "миңа өйгә керергә ярамый. Мин хәзер барыгызны да биткә батырам." Алар әнисе белән төнне буе бит агуладылар. Кыз тузып чиреп биткән киемнәрен урамда ук салып калдырды. Әкелтә кебек чәчләреннән бит сиркәләрне әнисе белән ничек кенә агулап карамадылар. Кутырлап биткән баш тиресен ни белән генә дәваламадылар. Көчкә котылды Нурания ул кан ишүче хәшәрәтләрдән. Габделхәй кире биткән үз сүзле кызын кырысланып каршы алса да, акылына килеп, нужа күреп кайткан Нуранияның күзләре генә утырып калган йөзенә карап: "Кызым, әти-әни фатихасын алмыйча чыгып китүнең ни икәнен аңлагансыңдыр дип уйлыйм. Сине башка шелтәләп торуның файдасы юк дип беләм. Инде укы, белем ал, балалар укытырсың, аң белем таратырсың. Икенче юлы аң бул. Акылың яшь шул әле, кызым, акылың яшь", диде. Һәм бу турыда башка сүз кузгатып торасы итмәде.
Инде менә бүген тагын 2 ут арасында калды кыз. Иртәгә нәрсә булыр? Әти-әнисе бүген төнлә авылдан чыгып качарга тәкъдим итәләр. Сугыш вакытында гаепле кеше кебек авылдан чыгып качарга. Баһадирны бәреп үтермәде ләбаса. Шундый авыр эшкә үгез дә түзә алмаган хезмәткә балалар түзде. Сугышка китүгә һәлак булган Рәхимулла белән Галия түтәсенең 8 яшьлек малайлары Рәфиq түзде. Ә колхозның нәсел үгезе Баһадир чыдый алмады. Ачлыктан көне-төне эштән үзәге өзелеп үлде. Нуранияның нинди гаебе бар? Нигә ул качарга тиеш? Аннан соң Шамил абыйсы кайтса, сеңлесен таба алмаста үпкәләр. Әле шуның өстенә мин илебезне саклап сугышып ятканда сеңелкәше дезертир булган дип Нуранияга әйләнеп тә карамас. Әнә 3 елдан кайтам дигән иде. 4нче елы китте. Элем-чалым гына ишетә кыз. Алдагы рәтләрдә сугыша икән Шамил абыйсы. Әтисе авылыннан куылган Хәбибулла Казандагы Шамский дигән больницада операция өстәлендә үлгән. Күмәргә кешесе булмагач, кемнәрдер яңа бистә зиратына алып барып җирләгәннәр. Фәгыйлә түти шул кайгылардан онытыла ук башлаган дип ишетә Нурания. Барып Шамил абыйсы турында сорашасы, ялгыз карчыкка булышасы килсә дә бармый. Яхшысынмый кыз. Халык ни сөйләмәс? Кеше теленә менүдән куркып, үзен үзе тыеп тора. Инде таң атар вакыт җитеп килә иде. Акрын гына тәрәзәгә чирттеләр. Әтисе булдырга чыгып ишекне ачса, мәктәп директоры килгән. Акрын гына сөйләшәләр. Нурания аларның пышылдап кына сөйләшкәннәрен өзек-өзек кенә ишетә. Әтисе кире беткән, үз сүзле инде. Үзем дә, әнисе дә әйтеп карадык. Әгәр дезертир дип кулга алсалар бетерәчәкләр. Сугыш вакыты законнары бик каты. Сиңа бүген төнлә чыгып качарга кирәк дим. Тыңламый бит. Сугыш вакытында бөтен илебез җиңү өчен тырышканда, ни өчен мин комсомол башым белән авылдан чыгып качарга тиеш ди, Үтерсәгез дә бер кая да китмим ди. Аның үз сүзе сүз рәхмәт яугыры. Башларын гына бетерерләр инде. Өтермәнгә үк илтеп ябарлар микәнни, ди. Габделхәй абзый, бу юлы Нурания дөрес эшли. Әгәр хәзер чыгып качса, аны җинаять эшләгән, гаепле дип санаячаклар. Үгезнең үлемендә бер гаебе дә юк бит аның. Мин иртәгә үзем теләчегә барып сөйләшеп кайтам. Бәлки нәрсә булса да хәл итеп булыр. Монда нахар шәбәләнә. Утыртмасам исемем нахар булмасын ди. Аларны әллә кайчан авылдан сөрергә кирәк иде. Бабасы кем, оныгы шул ди. Шәрәфи булып Шәрәфи, үгезне ул бәреп үтермәгән бит. Бәлки кызның гаебе дә юктыр әле дигән иде. Нахарның син нәрсә, аның урынына үзең өтермәнгә китәсең киләмәллә. Габделхәй кызын кызгансаң, бар, үзең өтермәнгә барып утыр диюенә, анысы шулай инде, иртәгә теләчегә барып җәвит итәргә кирәк. Алып китеп җабып куйсыннар диде. Мин инде җыелышларында дәшми тынмый гына утырдым. Шуңа күрә алар барып җиткәнче миңа теләчегә барып хәлне аңлатырга кирәк. Алла сакласын, Габделхәй агай. Ә бүген эшкә бармасын. Мәктәпкә бар дип әйт. Мәктәптән баланы алып китмәсләр. Уятларына көч килер дип саубулашып чыгып китте мәктәп директоры. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Төнне йокысыз үткәргәннән соң Нурания иртән иртүк торып, курка-курка гына мәктәпкә чыгып китте. Көнне ничек үткәрергә белмичә азапланып бетте. Мәктәп капкасы төбенә берәр атмазар килеп туктаса, коты очып торды. Менә класс ишеге ачылып китәр дә, мылтыклы кешеләр кереп, Нуранияның кулларына бугау салып алып чыгып китәрләр дип коты алынды. Көне шулай тилмереп үтте. Кичкә таба кызны директор бүлмәсенә чакырдылар.
Нуранияның йөрәге менә туктыйм дип типте. Курка-курка калтыранган куллары белән ишекне ачып бүлмәгә узды да, күтәрелеп карарга да куркып, ишек төбендә туктап басып калды. Әйдә уз, Нурания, нигә куркып калдың? Әнә урындыкка утыр, диде директор балкып елмаеп. Мин сиңа яхшы хәбәр алып кайттым бит әле. Синең гаебең юк дип таптылар. Үгез ачлыктан интегеп, авыр хезмәттән йөрәге ярылып үлгән дип яздылар. Рәхәтләнеп тынычлап укыямы? Туган илебезгә укымышлы, итәгатьле яшьләр бик кирәк. Күпме ир егетләребез сугышта бетте. Син илебезгә бик кирәк. Кыз куллары белән йөзен каплап елап җибәрде һәм: "Рәхмәт сезгә. Мин тырышып укырга сүз бирәм. Мин сезнең ышанычыгызны аклармын. Гомерем буе сезнең мине коткаруыгызны онытмам. Бик зур рәхмәт сезгә", дип кабатлап, ишеккә таба атлады. Конторда исә: "Ничек инде? Ничек гаепле булмасын? Нәсел үгезен үтерсен дә, рәхәтләнеп авылда яшәп ятсынмы? Бу мәктәп директоры өстеннән дә жалу язырга кирәк. Шул гына алып калган диләр. Беренче янына кирип сөйләшкән ди. Менә шундый сыйнфи көрәштә дошманнарга, Сәвит булачы корткычларын яклаучыларга аяусыз булырга кирәк ләбаса. Беренчегә кирип нәрсә сөйләгән мәктәп директоры? Габделхәйнең олы кызы Нуранияны ничек алып китмәгәннәр? Дөрес түгел бу. Теге вакытта Габделхәйне дә Карагали уллагына алып калды. Имеш, Габделхәйсез нәрсә эшләрбез? Язгы чәчүгә чыгарга син гатавайма, иптәш председатель? Сабан көрәкләрең, чәчкечләрең әзерме? Габделхәйдән башка чәчүгә чыга алырмын дип беләсеңме? Үзең төзәтсәң генә инде, безнең авыл гына түгел, бөтен тирә-як авыллар шул бер Габделхәйгә карап тора лабаса. Кемнең казан төбе тишелә, Габделхәй ямый. Самавырының борыны эреп төшсә, Габделхәй утыртып бирә. Сәгате ватылса да, тегү машинасы эшләмәсә дә, һаман шул бер Габделхәй. Алан суда Габделхәйсез яшәп була димени дип, Кара Галиулла сүз башлауга, клубка җыелган халык Габделхәйне яклап чыкты. Ничек инде гаебе булмасын? Габделхәй кызы бит ул. Алар семьялары белән сыйнфи дошманнар, дип кабатлады Нахар. Габделхәй гаиләсендә төн буе фронтка җибәрергә бәрәңге киптерәләр. Әрәмәдән кырып алып кайтып, чыбык-чабык ягылган мичне пумала белән себереп чыгаралар да, юка гына итеп туралган оппак бәрәңгеләрне табаларга тезеп, кетердәп торырлык итеп киптерәләр. Һәр гаиләгә план төшерелгән. Шуны конторга илтеп тапшырырга кирәк. Тапшырмасаң, син Гитлер тегермәненә су куючы. Син дошман. Үзеңә ашарга бармы, юкмы, беркемнең эше юк. Син тапшырырга тиеш. Ашка үлсәң үл, ләкин планыңны үтә. Үзең алабута ипи аша, ләкин фронтка ярдәм ит. Хатыннар, кызлар, балалар төннәр буе утырып ыек башлар, мылтыктан отарга уңайлы булсын өчен 2 бармаклы итеп бияләйләр бәйлиләр дә сугышчыларга озаталар. Бөтен ил дошманга каршы бер бөтен булып көрәшә. Тылда да җиңел түгел. Әнә, авыл тутырып эвакуированныйлар кайтты. Алансу халкы алар белән дә ризыкларын уртаклашты. Ленинград хатыннары мишә буенда тулып яткан бака кабыкларын капчыклап ташыдылар. Шуларның ишеннән чыккан лайлалы әйберләрен Ленинградтан килгән хатын-кызлар, балалар деликатес дип мактый-мактый ашап, Алансу халкын шаккаттырдылар. Ленинградта ашка интеккән оппак йөзле, галәмәт тәртипле, сез дип кенә сөйләшүче, авыл халкы әйтмешли, бигрәк культурный әдәмнәр Алансу халкында зур ихтирам уяттылар. Бала чагаларына чаклы урысча белгән, 1 ел эчендә татарча сөйләшергә өйрәнгән Ленинград хатын-кызлары Алансуга үз культураларын алып килделәр. Бергәләшеп, көнне төнгә ялгый-ялгый, җиңү көнен
бөтен ил белән бергә якынайтты халык. Нурания скрипкада сыздырып уйнаучы Лера исемле кыз белән бигрәк тә якыннан дуслашып китте. Как сөяккә генә калган бу бала ничек җан асрап яши икән? Алансулар әйтмешли, чыкмаган җаны гына калган бит. Ничекләр итеп бу юк җаннан шул кадәр моң чыга ала икән? Юк, моң гына түгел, әллә нинди бер хис. Җаннары каткан халыкта киләчәккә ышаныч, сөйгән ярларын, әтиләрен, абыйларын, улларын көткән хатын-кызларның авыр эштән, ачлыктан интеккән җаннарын җылытып, алгысытып, зур өметләр уятып агыла. Үзе белән әллә кайларга алып китә. Ярсып, сыктап елый скрипка. Алансуда әлегә скрипка күргән кеше юк иде. Бу гаҗәеп уен коралыннан әллә ниткән елау, көлү, әрнү авазлары чыгарта алган зур зәңгәр күзле, ябык, ләкин гаҗәеп сөйкемле Лера Алансу халкының күңелендә мәңгегә уелып калачак. Нурания менә шушы сөйкемле скрипкачы кыз белән дуслашты. Баштарак аңлаша алмыйча интексәләр дә, бер елдан соң Лера шактый гына татарча сукалый башлады. Нурания исә китаплар укырлык дәрәҗәдә русчага өйрәнде. Нурания, ты вслух читай. Только тогда ты сможешь без акцента разговаривать, дип, кызның һәрбер сүзен төзәтә иде Лера. Лераның музыка мәктәбендә бергә укыган дусты, сөйгән егете Алёша сугышка киткән икән. Кыз сөйгәненең хатлары белән юанып, киләчәккә өметләнеп яши. Исән икәнен белдереп, мәхәббәт белән тулы хат алса, кыз скрипкасында шаян, күңелле көйләр уйный. Тик менә бер айлап инде Алексейдан хәбәр юк. Шуңа өзгәләнә Лера. Кич кырын, арып-талып эштән кайткач, кыз кулына скрипкасын алып, капка төбенә чыгып утыра да, күз яшьләренә кыена-кыена уйнап җибәрә. Скрипка әрнеп, ыңгырашып, кадерлесен чакырып, сыктап елый. Әйтерсең инде ай буе хәбәре булмаган Алёшага кайт дип ялвара, үтенә, инәлә скрипка. Лера көн сайын авыр сумкасын күтәреп үзләре яныннан узучы хат ташучыны көтеп ала. Хәсрәт тулы зәңгәр моң агып торган озын кирпекле зур күзләрен хат ташучыга төбәп, өнсез күләгә сыман дәшми генә басып тора. Нит диме кәрәмә. Бүгендә нит шул әле җаным Лира. Килер, Алла бирса, килер дип, күз яшьләренә буылып үтеп китә хат ташучы. Азрак атлагач, уйларын дәвам итә. Иң авыр эш минеке. Ничек итеп авылдашларыңа көн сайын үлем хәбәре ташып тормак кирәк? Бу Лира дигәненең Ленинградта әби бабасы да, әти-әнисе дә, энесе белән сеңлесе дә ачтан үлгәннәр ди. Үзе генә калган икән. Сөйгән егете Әлүшесе дә һәлак булса, ни хәлләр итәр җаныкаем? Җир йөзләрендә бер үзе ялгыз башы кала лабаса. Ни каһәр төшкән сугыш. Кайчан гына дөмегер бу Гитлер. Мәкәрәмә ерак та китмәде. Скрипка тагын үрсәләнә, ялына башлады. Кайт, Алёша җаным, кайт. Бер көнне Мәкәрәмә кулына 3 пишмаклы хат түгел, кәҗүнни язу, кара пишәтле хат килеп эләкте. Мәкәрәмәнең йөрәге дерт итеп китте. Кемгә? Анисимова Лерага дип адресланган иде кайгының үзе шикелле кара пишәтле хат. Мәкәрәмә йөрәге сыкрап, хатны бер алды, бер куйды. Башыннан яшен тизлеге белән әллә йыртып ташлыйм микән дигән юнсез уй йөгереп үтте. Өметләнеп яшәсен, бирмим сәнә. Үләр ул бала, бу хәсрәтне күтәрә алмас. Юк, диде икенче фикер, бирергә кирәк.
Баланы юк белән өметләндерергә ярамый. Инде кояш байыган, караңгы төшеп, Ялантау башына ай кунар вакыт җиткән иде. Мөкәррәмә хатларны таратып бетерде. Тик Лераны фатирга керткән Гыйльминиса түтиләр тыкыргына керәсе итмәде. Соңыннан, азрактан, бу көйне генә уйнап бетерсен дә, Гыйльминиса түтиләр тыкыргына таба борылыр ул. Менә ул карт янкеләр арасына пысып утырган тар тыкрык. Әнә Саҗидәләр капка төбендәге иске эскәмия. Скрипка елап, үксеп моңлана да моңлана. Мөкәррәмә иске эскәмия читенә утырып хәл алды. Лераның уйнап туктаганын көтте. Ә кыз уйнады да уйнады. Хат ташучының үзенә якынаюын күреп, Лера аягүрә басты. Лера, кызым, әни, сиңа хат барый бит әле. Ләгънәт төшкере. Менә сиңа хат китергәнем бит әле. Ничекләр итеп кенә бирим икән соң? Уф, үзәккәем, уф, йөрәккәем дип бер урында таптанып торды да, кара пишәтле хатны аптырап басып торган кызга сузды. Нишлим соң, Лера җаным, нишлим дип, ашыга-ашыга, янкеләр ишелеп торган тар тыкрыкка кереп юк булды. Лера шунда ук аңлап алды. Бу хатта, бу кара пишәтле хатта җүнле хәбәр юк. Аның Алёшасы, соңгы кадерле кешесе, һәлак булган. Аның кечкенәдән бергә балалар бакчасына, мәктәпкә, музыка мәктәбенә йөргән. Ә соңыннан беренче мәхәббәте, Нева елгасы буенда беренче тапкыр сөюен аңлатып, тәүге тапкыр үбешкән Алексей Алёшасы юк. Мәңгелеккә, бер кайчанда әйләнеп кайтмас җиргә киткән. Алёшасыз яшәү, яшәүмени? Лера үксеп елады. Һәм соңгы тапкыр кулына скрипкасын алды. Үкседе, елады скрипка. Лера сөйгәне белән, дөньясын каргап, рәнҗеп, әти-әнисен, әби-бабасын, энесе белән сеңлесен вакытсыз үлемгә дучар иткән фашистны смычогы белән кыйный-кыйный хушлашты. Янына Нуранияның килеп утыруын сизмәде дә. Нурания исә скамьяда яткан казённый хатны ай нурлары яктысында шәйләп алып, кызның иңнәренә кулларын салды. Лера кулындагы скрипка әллә ниткән, үксүгә охшаган өн чыгарып, тынып калды. Шушы көннән соң Алансуда скрипка тавышы ишетелмәде. Әйтерсең, мәңгелеккә тынды скрипка. Инде бу сихри явазларга уралган, моңга яләшкән Алансу урамнары сагайып күпме генә көтсәләр дә, скрипка дәшмәде. Әйтерсең, Алёшаның үлем хәбәре белән бергә Лера да үлде, юк булды. Ул инде юк иде. Бу дөньялардан киткән иде. Аның җирдә күләгәдәй гәүдәсе генә йөри. Һәм зәңгәр күлдәй дымлы зәңгәр күзләре тыныкланып, канаты кайрылган ялгыз каз бәбкәсе кебек, тавыш-тынсыз, өнсез күләгә кебек эшкә барды, өенә кайтты. Нурания дустының күңелен күтәрергә тырышып, ниләр генә эшләп карамады. Әйдә клубка чыгабыз дип, кызны алырга керде. Тегесе Нурания, «Зачем» дигән сүздән башка сүз тапмады. Аннары әтисе сатып алып кайткан парашютны кисеп, аннан Лерага күлмәк тегеп бирде. Бу юлы да Нурания, «Зачем?» диде Лера. Ә бер көнне Лера мәктәпкә килде дә,
еш кына үзләренә килеп, Лераның уйнавына мөкиббән китеп карап торган Мустафага скрипкасын сузды. «На, Мустафа, бери. Я тебе дарю. А ты научись играть, ладно?» дип, күз яшьләрен сөртә-сөртә чыгып китте. 1944 елда Ленинград камалудан кытылгач, Ленинградлылар үз якларына кайтып киттеләр. Нурания Лераны авылга беренче булып скрипка моңын алып килгән. Моң тулы зәңгәр якты күзле ятим Ленинград гүзәлен басу капкасына чаклы зата барды. «Лера, нык бул. Бер сиңа гына килмәгән, бөтен ил белән бит. Әнә Мөкәррәмәне кичә йөрәк иянәге тоткан. Почтальон 3 улын югалткан Шәрифәт үтигә иренең һәлак булуы турында кара печатле кагаз китергәч, тегесе хуштан язып егылган. Шуннан соң Мөкәррәмә йөрәген тотып ауган. Менә шулай. Бирешмә, Лера», диде Нурания дусты белән аерылышканда. «До свидания, Нурания. После войны встретимся. Если не встретимся, прощай. Татары какой хороший народ. Просто удивительный народ. Вы нас спасли от голодной смерти. Если не война, я бы и не знала, что есть такой прекрасный народ — татары. И русские тоже хорошие. Лера, ты только скрипкада уйнавыңны ташлама. Играй, ты здорово играешь». Алар басу капкасы төбендә озак итеп кочаклашып тордылар. Мәңге аерылышмаска, хатлар язышырга вәгъдәләр бирештеләр. Май айы башларында шымырт агачлары чәчәк атарга җыенып, чәчәк таҗлары менә шартлыйм дип ачылырга торганда, табигать шаулап гөрләп язны каршылаганда килде ул шатлыклы хәбәр. Баганаларга элеп куелган кара тәлинкәләрдән йөрәкләр 4 ел буе тилмереп көткән хәбәр яңгырады. Сугыш беткән. Фашистны үзененә куып кертеп тармар иткәннәр. Халык урамнарга агылды. Китте бер-берсе белән кычаклашу, тәбрикләшү. Кем елады, кем көлде. Кемнеңдер ире, кемнеңдер 2-3 улы илен саклап һәлак булган. 7 бала белән тол калган хатыннар бар. Ничек яшәргә? Ничек тормыш итәргә? Авыр. Җан әрни. Ләкин тормыш дәвам итә. Ничек тә яшәргә? Балаларны, аяксыздан күтсез балаларны кеше итәргә, җимерелгән илне аякка бастырырга кирәк. Ләкин барыбер күңелгә рәхәт. Сугыш юк, үтереш юк. Көн сайын почтальонның килгәнен кот чыгып, нинди хәбәрләр килер икән дип көтеп торасы юк. Алла бирса, алда барысы да яхшы булыр. Инде әнә Алансуга берәм-берәм ирләр кайта башлады. Авылдан сугышка 333 кеше чыгып китсә, 83 генә әйләнеп кайтты. Аларның да күбесе гарипләнгән, ләкин алар кайттылар. Кайтканнарының хатыннары, балалары муеннарына асылындылар. Ә кайтмыйча калучылардан бары батырларча һәлак булды дигән кара печатле кагаз генә калды. Соңгы өметләрен югалткан әти-яниләр, тол калган хатыннар башларын аска иделәр. Әти дип бер мәртәбәдә әйтә алмыйча калган ятимнәр, әтиләре сугыштан исән-имин әйләнеп кайткан малайларга карап, кызыгып, үзләренә яшьләр килеп, моңсуланып олыгайдылар. Алда барысына да аждаһадай йотардай булып, тыллык, ятимлек, хәерчелек карап тора иде. Нурания инде 40-нчы еллар башында ук чыгып киткән Шамил абыйсын көтте. Тәмам җиткән кыз булып, артыннан егетләр әйләнеп карап кала торган сылу кыз булып җитешеп көтте.
Шамил абыйсына дип шигеп бүләк итәргә өлгермәгән ак батист кул яулыгын сандык төбенә салып куеп көтте. Ләкин Нурания күңелендә никтер Шамил абый буларак кына түгел, әллә нинди шатлык, кыз әлегә үзе дә аңлап бетерә алмый торган назлы хисләр уятып көткән егет кайтмады. Нинди генә гаяр егетләр сүз катып карамады кызга. Тик берсе дә күңеленә ятмады. 1946 елның көзе иде. Инде күңелдә әллә нинди моңсу уйлар уятып, күктә эшпишмак ясап, зәңгәр күк йөзендә күгелҗем канатлары белән кагына-кагына, тырыйк-тырыйк, ара-ерак. Киләсе елга да исән-сау күрешүләр насыйп булсын дип, туган якларны калдырып, җылы якларга күчмә кошлар, тырналар киткән. Агачлар сары яфракларын куеп җиргә келәм түшәгән алтын көз. Кояш җиргә җылы нурларын сибеп, тыҗымнар каермаларга уралган бик матур көн. Халык йыгылып бәрәңге ала. Бәрәңге бакчаларында 40 ямаулы капчыклар гаскәр кебек тезелеп киткәннәр. Алансу халкы, Аллага шөкер, быел кышны исән-сау чыгарлык мул бәрәңге уңышы җыеп алдык дип сөенә-сөенә бәрәңге ала. Нурания мәктәптән кайтып килә иде. Күңелендә әллә нинди җылы хисләр, әбиләр чуагы. Бакчаларда бәрәңге алучылар учак ягып җибәргәннәр. Бәрәңге сабакларын каермаларга киптерергә эле белеп куйганнар. Алардан ниндидер үзенә генә хас моңсулык таратып уеп утырган тын һавада үзенчәлекле бер ис килә. Инде учакларда көлгә күмелгән бәрәңгеләр пешеп чыккандыр. Битләре, куллары кырымга буялган балалар бер-берсенә карап көлешә-көлешә, чыбык белән тишеп, утлы күмерләр астыннан бәрәңгеләрне тартып чыгарып, кулларында әвәли-әвәли, тыштан кара күмергә әйләнеп, эче оппак ярмаланып торган бәрәңгене ашыйлардыр. Сугыш артының кемгә ачлык, кемгә ятимлек толлык, кемгә саусызлык китергән. Шулай да әле алда яшәү бар. Көзләрдән соң кышын, язын күрәсе бар. Илдә тынычлык кына була күрсен дигән өмет белән тулы әбиләр чуагы. Тыҗымнар урала-урала битләргә чорнала. Нурания да бүген күңелендә үзе дә аңлый алмый торган хисләр җылылыгыннан җилкенеп, киемнәрен алыштырып, бәрәңге казырга чыгарга җыенды. Тик бүген каңгылдашып, эшпишмаклап тезелешеп җылы якка киткән кошлар тавышы әллә ничек кенә шунда җанын тетрәндерде. Аның күңеленә әллә ниләр булыр кебек тоелды. Сөю көткән җан талпына, кемнедер, нәрсәнедер көтә. Кыз әле үзен дә аңлый алмый торган хис җанын җилкетә. Ул урамга караган тәрәзәләрне ачып куйды. Бәрәңге сабагы, көлдә пешкән бәрәңге исенә уйган көзге һава өйгә бәреп керде дә, тәрәзәдәге оппак пәрдәләрне җилфердәтте. Көзге җилгә ярып, канатларына көрән таплар сибелгән кызгылт ефәк канатлы күбәләк килеп керде дә, икенче тәрәзәгә кунып, тәрәзә пыялаларын ватардай булып бәргәләнә башлады. Күбәләкнең тымызык җылы көзге җилдә җилпенә-җилпенә очасы килә иде. Ләкин тәрәзәне ватып чыга алмый. Ниләргә генә өйгә кердең соң син, күбәләккәй? Тәрәзә пыяласын ватып иреккә чыкмакчы буласыңмы? Нәфис канатыңны гына канатырсың. Әйдә кил. Минем ушыма күчеп утыр әле. Хәзер мин сине бакчага, саф һавага озатам дип, күбәләкне тотмакчы булып кулын сузды. Күбәләк кызның кулына күчеп утырды да, кыз ефәк канатны чыгарып җибәрим дип ачык тәрәзә янына килсә, урамны иңләп, гәүдәсен төз тотып, солдат адымнары белән атлап кайтып килүче хәрби киемле егетне күреп, тиз генә артка чигенде.
Егет тәрәзәгә кайырылып карый да елмая. Әллә кызны күреп, әллә күрмичә елмая. Нурания битенең кызышып януын сизеп, тәрәзә яныннан артка чигенде. Бу аның 7 ел буена üzülеп, инде буй җитеп, тәмам кыз булып өлгереп тилмереп көткән Шамил абыйсы иде. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шомырт хатирәсе. Шамил ашкына туган йортларына таба атлады. Үзәкләре өзелеп, тәмам шашар дәрәҗәгә җитеп сагынды ул туган йортын. Әти-әнисен, туганнарын, Мулла Юсуфлар белән ике арадагы ызанда гаскәр кебек тезелешеп торган картал агачларын, инде күптән эш атына әйләнгән куканның тайларын, әнисе мич ягып ипи пешергәндә бөтен урамны тутырган ипи исе килеп торган төтеннәрен, малай чакта куканны саклап төн кунган ялантау басуларын, саксык бәетләрен, Йосыф Зөләйха кыссаларын сөйләп, малайны әллә кайларга, кара урманнарның куркыныч кара төннәренә алып киткән каракайның әкиятләрен, аның кызы, тәмле телле җыр Фатиманы һәм Нурания сеңлесен. Кызның ситсы кисәкләреннән йолдызга муенса ясап, аны Шамил абыйсына тоттыруын, бәх-бәх дип, нәни кулларын ората арасыннан сузып колынны чакыруын, йолдызның алдануын, кызның кулында әйбер булмагач, үпкәләгән сыман китеп баруын, нәни кызчыкның борылып зәңгәр күзләрен Шамил абыйсына төбәп, озак итеп карап торуын, барысын да үлеп сагынды егет. Әнә Алансуның хәрабәләр хәленә төшкән җимерек йортлары, кыйгайып ауган капкалары, һәр кайсы Шамилдә авыр, әллә нинди хәсрәтле уйлар уята. Авыл беткән. Хәер, ир-ат калмагач, карт-коры хатын-кызлар, балалар нәрсә генә эшли алсыннар соң? Ирләре урнына колхозда эшләсеннәрме? Йорт җирне, балаларны карасыннармы? Алай дисәң, колхоз оешып күмәк хуҗалыклар барлыкка килгәч, туган якларыннан куылган кешеләрнең хәерчеләргә күчкән нык таза йортлары, кыйма капкалары җимерелеп, нигезе таза булганга гына кыйшаймыйча нык басып торалар иде. Ә аш ялангач халык авылны ничекләр генә саклап калсын ди. Әйе, Нуранияләр урамыннан узганда, тәрәзәләренә кайырылып карады Шамил. Әллә күзенә генә күренде, әллә берәрсе тәрәзәдән карый иде. Пәрдәләр җилфердәп киткән сыман тоелды аңа. Нинди икәнсең син хәзер зәңгәр күзле, түгәрәк йөзле, пычык борынлы, көлтәдәй тузгыган аксыл салам төсендәге чәчле кыз бала. Җиткән кыз булгансыңдыр инде. Шамил бит инде 40-нчы елның көзендә чыгып киткән иде. Хәзер 46-нчы елның көзе. Кызга 20 яшь тулган. Шамилнең йөрәге сулкылдап куйды. Әнә капка төпләрендә оя булып аклы күксел казлар алларына куйган тагыраклар тирәсендә җынаулашып, нидер чәмченәләр. Авыл этләре һау-һаулап өреп, каршына чыктылар. Этләренә кадәр күңелгә якын шул. Этләрен дә üzülеп сагынган Шамил. Авыл урамнары тынып калган. Халык бәрәңге ала. Бәрәңге уңышы мул булган күрәсең. Ян бакчаларда бәрәңге тутырылган капчыклар шактый күп булып тезелешеп киткәннәр. Урамда азрак исәйә төшкән абый апаларының итәгендә сәләмәләргә төренгән нәни балалар гына утыра. Әнә бер малай, солдатны күреп, кулындагы имчәк баланы зәңгәр буявы купшакланып беткән кабык арбага салды да, егеткә каршы йөгерде. Капылт кына туктап, зур кара күзләрен Шамилгә төбәп: Абый, син минем әти түгелме? Минем әти бит син име, абый? Миңа әни әйткән ие, синең әтиең озын буйлы, солдат киемле дигән ие. Ул да синең кебек орден-медальләр тагып кайтырга тиеш дигән ие, диде. Шамил малайга аптырап карап торды да, күзенә карап торган балага әйтер сүз тапмаганга, күңеленә әллә нинди әрнү хисе тулуын тоеп:
Юк, энекәш, мин синең әтиең түгел. Әтиең сугыштан кайтмадымы ни? Дип җавап бирде. Тамагына әллә нинди тыер тыгылып, күзенә яшьләр җыелды. Юк, кайтмады шул абый. Хәбәрсез югалган диделәр. Әтием киткәндә мин әле булмаганмын да. Ул киткәч кенә туганмын. Минем әтием дә кайтыр микән, абый? Минем шундый да әтиемне күрәсем килә, абый. Әнә Мирзаһитның әтисе Сәлим абый бер кулсыз булса да кайтты, аңа рәхәт. Әтисе бер кулы белән дә бөтен эшне эшли. Әтиең булмагач, бу кечкенә бәби каян килде соң? Күрше Хәмдүнәт үти, безгә бәрәңге алырга булыша. Мин аның баласын карап торам. Аның ире Кыяметдин абыйның бер аягы юк, агач аяк белән йөри. Барыбер Вәлинең әтисе бар, аяксыз булса да. Минеке юк. Әти булмагач бик читем бит, абый. Минем әни төннәр буе елап чыга. Миңа күрсәтмичә генә еласа да мин беләм. Белмәмешкә генә салышам. Уянганда мендәре юыш була. Әни башта мин йоклыйм микән дип карый да, аннан соң гына елый. Минем әти кайтыр бит, абый. Кайтыр бит, име? Аның күзеннән агып төшкән күз яшьләре тузанлы битендә юл калдырып тәгәрәделәр. Кеше хәбәрсез югала алмый ич инде ул. Әнә түгел бит инде ул. Кайтыр, егет. Синең әтиең дә кайтыр. Күрәсеңме? Мин дә сугыш бетеп, ел ярымнан соң гына кайттым. Синең әтиең герой. Менә әйтте диярсең. Күкрәгенә күп итеп орден медальләр тагып кайтыр да. Кара син аны, минем улым нинди баһадир булып үсеп җиткән, тәмам зур егет булган дип шаккатыр әле әтиең. Синең исемең ничек соң? Ни атлы син? Мулланур мин, абый. Мулланур атлы мин. Әтиеңнең исеме ничек? Газинур исемле дип әйткән ие әни. Һай улым. Газинур улымыни син? Мин синең әтиеңне бик яхшы беләм бит. Без аның белән бергә үстек. Әтиең миннән 3 яшькә генә олырак иде. Әниең Сәхип Җамал исемле, еме? Әниең белән бергә укыдык. Чыпчык Сәхип Җамалы. Кара әле, Мулланур. Әтиең Газинур исемле булгач, ул обязательно кайтачак. Шамил абый әйткән иде диярсең, кайтачак синең әтиең. Газинурлар батыр булалар. Ядрә дә тими Газинурларга. Туп та төшми алар өстенә. Малай тагын яшьле күзләрен тузанлы йодрыклары белән сөртеп куйды. Шулай дисеңме, солдат абый? Кайтыр дисеңме? Әни дә шулай ди. Кайта синең әтиең, тик көтәргә генә кирәк. Сабыр итеп көтәргә генә кирәк ди. Тик күпме көтәргә, үзе дә белми. Бүген кайтсын иде ул. Мин бит сине әти кайтып килә дип белеп шундый сөенгән идем, абый. Иманым камил, Мулланур. Кайтыр. Кайтыр, синең әтиең дә кайтыр. Көтәр улы булгач кайта да кайта инде ул солдат. Бигрәк тә шундый шәп улы көтеп торса. Шамил шунда кесәсеннән авыз гармуны чыгарып, башта үзе иреннәрен тидереп кычкыртып күрсәтте дә, аннан малайга сузды. Мә, саклап кына тот, югалтма, яме? Аннан үскәч уйнарсың. Көй чыгарырга да өйрәнерсең. Мин үзем юньләп көй чыгара белмәдем. Көем юк. Ә син өйрән. Синең әтиеңнәр ягы нәселләре белән гармунчылар. Син дә гармунчы булырсың. Малай башта миңа микән бу бәхет дип аптырап, солдат абыйга карап торды. Аннан соң гармунны иреннәренә тидереп өреп карады. Бу таныш булмаган сәер тимер әйбердән әллә нинди атакас кычкырган кебек аваз чыкты. Малайның йөзеннән шундый матур, мөлаем елмаю йөгереп узды. Ул сихерләнгәндә ялтырап торган, алан суда күренмәгән бу ят әйбергә карап торды да: "Рәхмәт, абый, бу безнең каз кычкырган кебек кычкыра икән, име? Безнең ата каз нәкъ шушлай кычкыра", диде. "Синең әтиең гармунчы иде бит. Тальянда эздерә иде инде. Син бу авыз гармунын сандуга итеп сайратырсың әле. Тургай кебек моңландырырсың. Әтиең тальянда уйнар, ә син авыз гармунын сайратырсың. Ярый, хуш булып тор", дип Шамил малайга кулын сузды.
Мулланур Шамилнең кулына нәни кулы белән егетләрчә шапылдатып китереп сукты. Мин сиңа ышанам, абый. Минем әтием дә кайтыр. Рәхмәт сиңа, абый. Син әйткәч, кайта да кайта инде ул минем әти. Точно кайта. Малайның йөзе ачылып китте. Ул арбада йокысыннан уянып, изгәләнеп елый башлаган бала янына йөгерде. Шамил күңелендә уянган авыр тойгыга бирелеп, авылына кайту сөенеченең караңгылана, югала баруын тойды. Һәм иләренә таба атлады. Сабыйның өмет тулы яшьләре, мөлдерәп, менә тамам дип торган күзләре аның күңелендә уелып калды. Эй, җаным, ни кадәр ятим, авыл тулы ятимнәр. Шуның өстенә баланы өметләндердем. Ай, бу нәгъләт төшкән, каһәр суккан сугыш күпме балаларны ятим итте. Аналарны улларсыз, ирләрен өзелеп көткән хатыннарны тол калдырды. Авыл хәрабәгә әйләнгән. Ул иләренә килеп кергәндә, картайган, тәмам бетерешкән әнисе сәке өстендә тәсбих тартып утыра иде. Я Хода, әнисеме соң бу? Шамилне армияга затып калгандагы Фәгыйлә карчык яртыга гына калган. Шамилнең йөрәге пәрә-пәрә килеп телгәләнде. Әнисе төз гәүдәле, гренадердай солдатның ишектән килеп керүенә башын күтәреп, картлыктан тәмам төсе уңган күзләрен Шамилгә төбәде дә, кулларын каш өстенә куеп, солдатны танымыйча текәлеп карап торды. Әни, әллә танымыйсың да инде? Мин бу, әни. Кайттым мин. Улың Шамил бу. Фәгыйлә карчык акылыннан шашкан кебек улына ташланды. Улым, төпчегем минем, кайттың лабаса. Инде мин сине күрмичә дөньялардан китәрмен дип уйлаган идем. Намаз сайын, Раббым бер Аллам, улымны күргәнче генә гомеремне озайтсана. Әтиең дә улын бер күрергә тилмереп, авылына да кайтып керә алмыйча чит җирләрдә үлеп калды. Үлгәндә авызына бер тамчы су салырдай кешесе дә булмагандыр. Ясинсыз китте әтиең. Бүлнистә догасыз китте дип, карчык төпчегенең куенына сеңде. Улым, балакаем, әтиеңнең кабере кайда икәнен дә белмим. Күмәргә баручы да булмады. Барысы да фронтта, барысы да сугышта. Менә шулай, улым. Әтиең яңа бистә зиратында күмелгән ди. Эзләп тап, улым. Барып дога кылып кайтырбыз. Табармын, әни. Барсын да эшләрбез. Чардуганын да корырбыз. Каберенә таш та куярбыз. Главное, исән сау кайттым, әни. Инде мин сине бер кемнән дә рәнҗеттермәм. Гомерем буйларына сине карап тәрбияләп кенә торырмын, әни, дип, Шамил әнисенең ябык гәүдәсен куенында озак тотты. Я Раббым, кара инде әнисе ничек ябыккан, йончыган. Улын озатып калганда 7 ел элек кенә нинди матур карчык иде. Улы армия хезмәтенә чыгып киткәндә еламады да. Тыныч кына итеп, ярар, улым, 3 ел гомер күпмени ул. Үтәр дә китәр. Элегәнә 25 ел патшага хезмәт иткәннәр. Вакытның үткәнен сизмичә дә калырсың. Армиягә бармаган егетнең бер абруе да жуганың дип озатып калган әнисе, ул 3 елның 7 елга сузыласын. Улының алгы сызыкта дошманнардан туган илен, әти-әнисен, туганнарын яклап, 4 ел буе җәһәннәм утларында янасын кайлардан гына белсен соң. Үзәкләре өзелеп ирен, улын сагынып көткән Фәгыйлә соңга таба оныткалый, хәтерен үк җуя башлады. Шамилне үлемнән әнисенең дугалары гына саклап калгандыр. 8 солдат менә дошман белән яңа алыш башлана дип, бер-берсенә сыенышып, җылынып йоклап яталар иде.
Шунда Шамил төш күрде. Имеш, әнисе җәй көне салкынча келәттә урын җәйеп куйганда, арып-талып, җәйге эсседә печән чабып кайткан улын уята. Улым, самавырым да кайнап чыкты, ашап-эчеп ал да, көне эссе, әйрән суы да әзерләп куйган идем, эчәсең килгәндер. Бар, күчеп ят, монда бигрәк бөркү. Бар балам, келәттә урын җәйеп куйдым, анда салкынча, мә, әйрән эчеп җибәр дә, келәткә күчеп ят улым, ди. Шамил әнисенең кытыршы җылы кулының башыннан сыйпавына уянып китте. Хәтта аның сулышын кул җылысында тойды. Малай чакта берәрсе кыйнап кайтарса, әнисе елмаеп, кит улым булмаганны, кирәкмәгәнгә елап кайтма, кыйнасалар, син дә җавапсыз калма дип, кытыршы куллары белән улының башыннан сыйпар иде. Окопта да әнисе шулай уятты. Шамил иптәшләре арасыннан торды да, окопның икенче башына атлады. Үлеп эчәсе килә иде. Су багы окопның икенче башында. Тимер бактан калай кружка белән чумырып су алып иреннәренә тидергән генә иде, йөрәк ярып бомбалар ярылган тавыш дөньяны гөрселдәтте. Окоп өстеннән, бик түбәннән генә, тоташ бер гүләүгә әйләнеп, ажгыра-ажгыра немец самолетлары оча. Шамил аларның кара тәреләрен дә күрә. Колагы тынып, бер нәрсә дә ишетмәскә әйләнде. Куллары белән башын тотып, окоп төбенә сеңде. Исән калулар икеле. Бу мәхшәрдән исән калып булмас дип, күңеленнән әти-әнисе белән хушлашты. Үзе эченнән генә әнисе өйрәткән дугаларны кабатлады. Күпме вакыт үткәнен хәтерләми, әллә 5 минут, әллә бер гомер. Исенә килеп, көч-хәл белән өстенә ишелгән балчык астыннан чыкса, берни ишетми. Һавада үлем тынлыгы. Кара тәреле фашист самолетлары да каядыр китеп улакканнар. Ара-тирә окоп төбеннән башка солдатлар күтәрелә башлады. Күзләре шашкан кешенеке кебек сәер. Яралылар ярдәм сорап кычкыралар ахры. Шамил аларны ишетми. Куркудан, газапланудан әллә нинди кыяфәткә кергән йөзләрен генә күрә. Аяклары үзләреннән үзләре инде ничә көннәр бергә ятып сугышкан дуслары янына атлады. Һәм чак йыгылмыйча окоп читенә тотынып калды. Нәк алар йоклап яткан урында, күзе аккан кешенең күз чокыры шикелле котны алып, тирән бомба чокыры төтенләп ята. Яңа гына бер туганнардай бер-берсенә сыйынышып, җылы биреп яткан сугышчыларның кайсының кулы, кайсының аягы өзелеп, читтә унап яталар. Чокыр кырыенда зәңгәр күзләрен күккә төбәп, 19 яшьлек Казан егете Диманың җир катламы каплап киткән канлы гәүдәсе өстендә кемнеңдер терсәктән өзелгән кулы ята. Шамил тиз генә барып, егетнең зур булып ачылып калган күзләрен йомдырды. Өстендәге зәңгәрләнеп торган кулны алып, янына салды да, тезләнеп, гәүдәсендәге туфракны, әллә нинди агач кисәкләрен алып атты, һәм 2 кулын күкрәгенә кушырып куйды. Бәхил бул, якташ, диде тешләрен кысып. Ел буе бер ротада сугышкан Дима, әле кичәгенә үзенең Казан университетында бергә укыган татар кызы Вәсиләне яратуы турында сөйләгән иде. Я как ее увидел, сразу понял. Вот это она, моя суженая. Если жив останусь, женюсь на ней дип хыялланган иде. Менә хәзер зәңгәр күзләрен күккә төбәп, үлеп ята. Көн сайын сөйгәненә хат яза иде Дима. Вәсиләсе көтәр инде. Хаты булмаса үзе кайтыр дип көтәр. Күпме үлем күрде Шамил. Үзе дә ничә тапкыр үлем белән күзгә күз очрашты. Ләкин күңеле катмады. Иптәшләрен югалтуга күнегә алмады. Фәгыйлә карчык каударлана аш өстәл әзерли башлады. Улы юл капчыгыннан 1 ипи, 4 банка консерва, шактый гына шикәр чыгарып өстәлгә куйды.
Алар озак итеп сөйләшә эчтеләр чәйне. Авылдан киткән ир-атларның бик күбесе сугыш кырларында ятып калган. Шамил белән бергә армияга китүчеләрдән бары Сәлимҗан гына әйләнеп кайткан икән. Ул да кулын өздергән. Ярар. Кулсыз булса да кайткан. Ират инде ул. Балаларына ата, хатынына ир. Ирдән икмәк салмыйлар. Кара пишәтле хат алучы тол хатыннар Сәлимҗан хатыныннан көнләшәләр дә дияле. Бер кулы белән дә бөтен эшне эшли дип әйтеп тора хатыны. Балаларым әти дип üzülеп торалар. Үзе дә Аллага шөкер, илемә сезнең янга кайтып егылдым. Инде бергә ничек тә көн күрербез дип сөенеп бетә алмый. Ә ялгыз калганнар нишләргә тиеш? Ирләр эше дә, хатыннар эше дә, колхоз эше дә үз җилкәләрендә булачак инде. Хай улым бәгърем, син ничек 4 саныңда исән килеш кайта алдың соң? Нинди бәхетле йолдыз астында тудың икән? Әби бабаларыңның хәер дугалары булышкандыр сиңа. Минем дә Аллаһ Тәгаләдән үзәкләрем üzülеп, кайнар күз яшьләремне кыйып, сәҗдәгә китеп, башымны намазлыкка ыра сораганнарым барып җиткәндер дә, сине дошманнан саклагандыр. Инде менә иләнеп, тормыш кырып җибәрерсең, балалар үстерерсез. Кызлар күп, буарлык, егетләр генә бармак белән санарлык. Оныклар күрәсем килә, улым. Миша баштан Асиләмнең балаларында бик сирәк күрәм. Орайрак. Гыйниятулламның балаларын бер генә күреп калдым. Янымда ярый әле Рәшидәмнең улы Айрат белән кызы Рауза бар. Рауза әтисе киткәндә әнисенең корсагында калды. Улым, инде син дә озак тормыйча өйләнерсең. Үземнең бер дә рәтем ширатым юк. Онытам, хәтерем бетте. Куйган әйберемне эзләп ярты көнем үтә. Табын яныннан кузгалып киткәндә инде ялантау өсте кызгылт төскә кергән. Кояш байып маташа иде. Шамил урамга чыкты. Тиз арада күрше-күлән җыелды да гөрләшә дә башладылар. Эй җаным, исән кеше бер кайта инде ул, Аллага шөкер. Фәгыйлә түтинең соңгы ышанышы, соңгы таянычы кайтты. Минекенең генә гәүдәләре кайларда күмелеп калгандыр. Каберенә барып, дуга кылыйм дисәң, кабере дә юк. Батырларча һәлак булды дигән кыш теле хәтле кәҗүнни кара пишәтле кәгазе генә сандык төбендә ята. Әйтмә дә генә инде. Менә мин дә үземнекенең кайда икәнен дә белмим. Хәбәрсез югалган имеш. Әнә түгел ләбаса хәбәрсез югалырга. Кеше хәтле кеше ничек хәбәрсез югалсын ди. Балаларым, әни хәбәрсез югалгач әле ул бәлки кайтып та төшәр дип аптырата. Гөлнәзирә яшьле күзләрен яргаланып беткән куллары белән алъяпкы читәген күтәреп сөртеп алды. Әнә, Савышның Шәйдулла Хадиулласы 2 кат үлем хәбәре килгәч тә кайтып төшкән. Олы улы Шамил белән кече кызы Нураниясен кочагына алып үксеп елаган. 2 кечкенә баласына үзе йөри торган машинада алып кайткан. Савыш авылы балалары ул машинаны күреп шак катканнар ди. Өметсез шайтан диләр. Кайтыр, Алла теләсә, кайтыр. Эй Фәгыйлә түти, бигрәкләр дә бәхетле кеше инде син. Улың исән сау, бер нинди ядрәдә тимичә кайтсын әле. Гаҗәбенә ни диярсең? Кара әле, Шамил. Андый-мондый йөргән юлларыңда минем Ибраһимны күрмәдеңме? Әрмиягә бергә чыгып киттегез бит. Сугыш башланган көннән бирле бер хәбәр хәтере юк. Әнә Тайфаның хәбәрсез югалды дип хаты килгән Зәкәриясен Герман җирендә күргәннәр ди. Имеш, плен төшкәндә, шунда бер немец хатынына эшләгән җиреннән йортка кирип калган ди. Теләчедә пленда булган бер солдат кайтып сөйләгән. Зәкәрия немецчаны су урынына эчә. Әгәр илемә кайтсам, мине барыбер төрмә көтә. Мин монда гына калам дип әйткән ди имеш. Тик менә балаларым илдә кала. Алардан башка
Рәфкатем белән Сәйдәшемнән башка ничекләр итеп яшәрмен дигән Хәйдәрҗанның әнисе Зәкәрия. Кит булмаганны. Монда балалары була торып, ничек дошман җирендә калсын ди Зәкәрия? Алай була калса, аның балаларына, Сәйдәш белән Рәфкатенә көн булмаячак. Әле төрмәгә үк япмасалар. Дөрес түгелдер, кеше сүзе генәдер. Авыл хатыннары теленә менсәң, алар сөйли инде, булганына булмаганны кушып, әллә ниләр өсти сөйлиләр. Фәгыйлә түти ышына йөрде. Хәл белергә килгән авылдашларына чәен куеп, хәзинәдә барын өстәленә тезде. Әйдәгез әле, менә сөтләп чәй ичеп утырыгыз әле. Кукан Шамилләре йорты кырмыска ясы кебек мыжлап торды. Берсе керде, берсе чыкты. Кемдер 2-3 йомырка, кемдер азрак ипи, кемдер май күтәреп килде. Алансу халкы үзләренең, гаиләләренең, балаларының авызыннан өзеп, солдатны сыйларга тырышты. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Шамил кайткан. Сугыштан соң тагын ярты ел ярым действительный армия срогын тутырып кайткан. Бу хәбәр яшен тизлеге белән Алансу урамнарын иңләп буйлап йөрде. Кыз кыркын түземсезләнеп, кичне көтте. Егетләрнең сугышта беткән чагы. Авыл тулы ялгызак кызлар. Егет кемгә карар? Кайсы кызны бәхетле итәр? Хәзер инде Шишмә буенда кичке уеннар булмый. Кичләр салкын. Бүген клубта кино күрсәтәселәр ди. Аннан соң бишер була. Гармунчы Гарәфи гармун күреген тартса, өзеп чыгарда итеп тарта. Ләкин әпипәдән башка көй чыгара алмый. Бүген Гарәфеттин килер микән? Ул инде өйләнгән ир. Башка гармун уйный белүче ир-егетләр юк. Сугышка кадәр авылның оста гармунчысы булган Сәлимҗан гарипләнеп, бер кулын калдырып кайтты. Гарәфеттиннең туда-суда тальян тартуын күреп, үзәге өзгәләнә шулак Сәлимҗанның. Вакыты белән «Эх!» дигән аваз чыгарып, сул кулының бармакларын селкеткәләп ала. «Их, ичмасам уң кулымны үзде фашист тәресе. Уң кул исән булсамы, бакасына басмыйча да, каннары кызып, кайнап чыгардай булып торган кызларны акбур белән буялган брезент чүәкләренең акшары кыйлып беткәнче рәхәтләндереп биетер идем. Юк шул, юк, уң кулымны харап итте, кабих». Шамил кино беткәч, бишер башланганда гына килде. Әнә инде скамияләрне клубның ян-як стеналарына тезеп куйганнар. Анда кызлар тезелешеп утыра. Бөтен клубында берничә егет һәм шактый гына яшь малайлар. Гарәфеттин әпипәне уйный. Әле бию-фәлән башланмаган. Кызлар күзләрен ишектән алмыйча егетне көтәләр. Күзләре яна. Кешегә сиздермәскә тырышып карасалар да, алгысап торган күз карашлары ишектә. Кайчан килер? Үзгәреп кайткандыр инде. Шибәр иде чукынчык. Күргәннәр әйтәләр. Кукан Шамиле күз явыналардай шибәрләнеп кайткан. Ул гәүдә, ул буйсын, ул нур чәчеп, гел елмаеп торган зәп-зәңгәр күзләр. Нурания иптәш кызлары уртасына кереп утырды да, тегеләр белән юк-бар сүзләр сөйләнгәләп, солдатка исе китмәгән кыяфәт чыгарырга тырышты. «Мин бу чукынчыкны барыбер үземә каратам бүген. Әйткән иде диярсең, Нурания. Үземне китәм мин аны», диде 25 яшен тутырган Рәхимә. «Монда сугыштан кайтмаган егетләрне көтеп, сазаган кыз булып калыр хәлем юк. Ничек итсәм итәм, Шамил минеке булачак. Үзем үк тансыга чакырам. Карале кызый, ник дәшмисең син? Сине бу егет бөтенләй кызыксындырмый күрәсең. Әллә сиздермисең генәме?» Егет инде, мөгезле түгелдер дип, бер генә җөмлә белән җавап бирде Нурания. Нурания кич чыгарга җыенганда, никтер Шамил абыйсына атап чиккән батист кулъяулыгын алъяпкыч күкрәкчәсе астына салып куясы иткән иде.
Былай гына, Шамил абыйсы аның янына килер дип түгел. 7 ел буе көткән, туганы кебек якын егетнең туганы кебек кенә түгел, бөтен йөрәген җылытып торган, әллә кайчаннан җанына назлы җилләр булып кереп урнашкан Шамил абыйсы белән очрашуны 1000 тапкыр, 1000 төрле итеп күз алдына китереп, көннәрен, сәгатьләрен санап интеккән кызның йөрәге бүген күкрәк шитлеген бәреп чыгардай булып тибә, ярсый, ак батист кулъяулык күкрәк турысын яндырып тора иде. Тик егет күренмәде. Гарәфи инде пышык-пышык итеп әллә ничә кат әпипәне елатты. Әллә ничә кат Наза, Зәлилә уйнадылар. Ә солдат һаман юк. Инде өметләре өзелгән иде. Менә кинәт клуб ишеге кайырып ачылды да, солдат киемендә мәһәбәт гәүдәле Шамил килеп керде. «Исәнмесез, авылдашлар?» дип, башта егетләр белән кул биреп күрешеп чыкты. Клуб гөр килде. Китте хәл-әхвәл белешү, күптән берән-сәрән генә калган күрешмәгән дуслар белән кычаклашу, үзе белән бергә армияга киткән, сугыштан уң кулын өздереп кайткан Сәлимҗан Шамилне кычаклап сыңар кулы белән шап-ташап Шамилнең җилкәсенә сукты да: «Эх, брат, син бәхетле, син гырнадир күк егет булып кайткансың. Мин менә гарип» дип, костюм җиңен бөкләп, булавка белән беркетеп куйган кулына төртеп күрсәтте. «Ә мине фашист бетерде, уң кулымны харап итте. Гармун телләрен сандугач урынына сайрата торган бармакларым Герман җирендә 5-5 тарафка чәчелеп калдылар, Шамил. Саклый алмадым кулымны». Сәлимнең күзләренә яшь тулган иде. «Хәтереңдәме безнең никрут булып йөргән чаклар? Атна буе авылны дер селкеттек бит, малай. Уйнамаган көй, җырламаган җыр калмады. Ну рәхәт чаклар булган икән, малай. Кайтсын иде шул чакларым. Бу гармун тартып, әпипәне газаплап утырган Гарәфинең кулыннан тальянын тартып алыр идем дә, күңелемдә булган сагышларымны, шатлыкларымны гармун телләренә күчереп түгәр идем. Эх, юк шул, брат. Өздереп тальян уйнаганымны төшләремдә күреп елап уянам». Сәлимҗанның күзләреннән яшь акты. «Баһадирдай 7 егет чыгып киткән идек армиягә, дим. Менә икәү кайттык. Һәм дә ки мин гарипләнеп кайттым». Аннан ачы бал исе, суган исе килә иде. «Сәлим, кайткансың бит. Балаларыңны сөендереп кайткансың. Нишлисең? Әле җир йөзендә башсызлар да яши. Үзең беләсең, Сәлимҗан. Улың бар бит. Менә синең уйнамаган көйләреңне улың сайратыр әле. Кайгырма, дускай». Шамил стена буйларына тезелешеп утырган, аякларына акбур белән агартылган бер төсле брезент тапочкалар, өсләренә бал итәкле күлмәкләр кигән, чиккән алъяпкычлар япкан кызлар ягына күз салды. Аппак тешләрен балкытып елмайды. Күзләре инде ул югында үсеп буй җиткән, тәмам өлгереп пешкән җиләккә әйләнгән сылу кызларның йөзләреннән йөгереп үттеләр. Һәм ул иң кырыйда оялып кына утырган аппак йөзле, каш кирпекләренә буяу мазар тидермәгән кызга карап елмайды. Кыз да үзенә текәлгән күз карашын тыеп, егеткә күтәрелеп карады. Аларның күз карашлары кисеште. Һәм шунда кыз үзенең йөзенә шаулап кан йөгергәнен тойды. Бөтен йөзенә ут капкан кебек, битләре кызышты, янды. Юк, битенә генә түгел, йөрәгенә ут капты Нураниянең. Шамил абыйсы акрын гына атлап аңа таба килә түгелме соң? Кыз шунда үлде, бетте. 7 ел буе төшләренә кереп йөдәткән Шамил абыйсы танып аңа таба килә. Рәхимә дә аларга таба атлап килгән егеткә карап елмайды. «Эй, Шамил абый, исән сау гына әйләнеп кайттыңмы? Авылыбыз нишләп нурланып киткән дисәм, син кайткансың икән. Субханалла, бигрәк шибәрләнеп кайткансың, күз тимәсен» дип, Нурания белән ике арада эскәмиядә урын бирде.
Мин сине танып бетермим. Исемең ничек соң синең? Диде егет. Үзе җавап та көтмичә Нураниягә таба борылды. Ни хәл, сеңелкәш? Мин кайтуга үсеп куйдыңмы? Менә әйттем бит мин сиңа. Кайтам, көт дидем. Кара, нинди гүзәл кыз булып үсеп җиткәнсең. Бик озак күрешмәдек бит. Үзгәргәнсең. Син дә үзгәргәнсең, Шамил абый. Шундый да үзгәргәнсең. Инде менә мине танымассың да дип уйлаган идем. Таныдың тагын, диде кыз оялчан гына елмаеп. Нурания, мин сине җир шарындагы миллионлаган кызларны тезеп куйсалар да таныр идем. 7 ел буе күз алдымда гел син тордың. Синең белән бергә булган бала чакларым, бергәләп куканның кылынына исем кушкан вакытлар күз алдымнан китмәде. Хәтерлисеңме? Безнең йолдызыбызны хәтерлисеңме, Нурания? Аны суйган каһәрле елларны онытмадыңмы? Юк, Нурания. Бала чакның иң авыр ул көннәрен онытырлык түгел. Һәм сине, җилдә салам чәчләреңне тузгытып, йолдыз артыннан чапкан көннәреңне онытып була димени? Сугышка кергәндә сине уйлап кердем. Шундый чибәрләнгәнсең. Тик миңа башка абый дип әйтмә, яме? Минем сиңа абый буласым килми. Хәзер ничектер син миңа башка төрле якын, сеңел булып түгел. Кызык икән син, Шамил абый. Башта миңа абый дип әйт дип тинтерәттең. Инде абый дип әйтмә дисең. Ничек дип әйтергә инде, аптыраш? Ә йолдызны мин аны мәңге онытмаячакмын, Шамил абый. Ул минем йөрәгемнең түрендә мәңге яшәячәк. Әле хәзердә күземне йомсам, ат сарае чатында ак ыек башлы сынган аягын күтәреп басып торуы күз алдыма килеп баса. Һәм аркылы агачка элеп куелган, ялтырап торган, буеннан буена ак тасма сузылган карасу җирән йолдызның тиресе. Рәхимә күзенең чите белән генә Шамил белән Нурания ягына карап алды да, өметен өзеп, Гәрәфи әпипәне уйный башлауга, брезент чүәкләре буялган акбурны идәнгә болыт урынына чәчә-чәчә, тыпырдап биеп тә китте. Аяклары белән идәнгә тибә-тибә биеде Рәхимә. Аяк астында ак томан кебек акбур болыты күтәрелде. Тальян тартып азапланган Гәрәфигә ачу итеп биеде. Сөйгән егете Рамазанны Сталинград фронтында батырларча һәлак булган, яши дә алмыйча калган Рамазанны үтергән фашистны изде, таптады, битерде, җир йөзләрендә яшәмәслек итте. Үзенә инде 25 яшь тулганлыгын, ялгызлыгын каргап, шул ялгызлыкка сәбәпче булган дошманны юк итте дә, клубтан йөгереп чыгып китте. Аның үзе генә чыгып китүен беркем белмичә дә, сизмичә дә калды. Рәхимәнең күз яшьләре яңакларын пешерде. Аның шундый да кияүгә чыгасы, тупырдатып балалар үстерәсе килгән иде ләбаса. Шамил кайткан дигән хәбәр ишетелгәч, көн буе очына-очына эшләде. Иң матур киемнәрен киеп, учактан чыра белән корым алып кашларын тартты. Пешкән чигендер белән битләрен кызартты. Әтегесе, кызның йөрәген дәртләндереп, Рәхимәгә таба атлап килде дә, Нураниягә таба карап, «Ни хәл, сеңелкәш?» диде. Рәхимәнең бар икәнен дә онытты. Нәрсәсе бардыр шул Нураниянең? Ни бизәнә, ни егетләр белән шатлатып сөйләшә белми. Ялчан гына елмаеп бер читтә басып тик тора. Барысы да шуңа шак каталар. Авылга килгән киткән кунак егетләрдә укытучы Нурания тирәсендә кайнашалар. Рәхимәнең кайсы җире кемнән ким соң? Инде сугыш алдыннан туган кызлар да үсеп килә. Кайсы егет картая башлаган Рәхимәгә карасын? Шулай карт кыз булып картайыр микән инде Рәхимә? Озакламый Нурания да кайтырга җыенды. Аның артыннан җиңел адымнар белән Шамил абыйсы да кузгалды. Карашлары утлы күмер кебек кирәп торган клуб тулы кыз, күзләрен яшьләргә төбәп, кызыгып, көнләшеп карап калдылар. Төнгә хәтле йөрделәр Шамил белән Нурания. Ә өйләренә кереп китәр алдыннан кыз Шамилгә ак батист кулъяулык бүләк итте. Оялып кына, уңайсызланып кына кулъяулыгын алыр микән,
гадәтсезлек булмас микән дип, 7 ел буе Шамилне сандык төбендә көтеп яткан кулъяулыкны егеткә бирде. Шамил абый, син армияга киткәч үк чигеп куйган идем. Тик син озак, бигрәк озак кайтмадың. Синең кайтканыңны сандык төбендә көтеп ятты бу кулъяулык. Рәхмәт, диде егет. Рәхмәт сиңа. Онытмаганың өчен рәхмәт. Мин бу кулъяулыкны күкрәк кесәсендә генә йөртермен, саклап кына. Тик син миңа абый дип әйтмә инде. Башка әйтмә, яме? Мин кабатлап әйтәм. Мин сине сеңлем итеп сагынмадым. Башка төрле итеп сагындым. Карт шымырт агачы шым гына, акрын гына искән җилдә, яфракларын лепердәтмичә генә, яшьләрнең вәгъдәләшкәннәрен тыңлап торды. Көттеңме мине, Нурания? Мин сине сагынган шикелле сагынып көттеңме? Әгәр син көтмәгән булсаң, мин ул мәхшәрдән котыла алмас идем. Исән-имин ут эченнән чыга алмас идем. Синең сагынуың гына исән сау тартып кайтарды мине. Көттеңме, Нурания? Дип кабатлады егет. Әйе, диде кыз. Көттем. Кайчан кайтырсың икән дип, син чыгып киткән юлларга карый-карый, күз нурларым түгелеп бетте. Ә син минем күңелемдә һаман кечкенә кыз, йолдызга муенса бәйләгән кыз булып калгансың. Шундый сагындым үзеңне дип, егет сөйгән кызын куенына алды. Сугышта утка кергәндә дә, минем авылда көтә торган Нураниям бар дип утка кердем. Син генә җанымны җылытып тордың. Хәтереңдәме? Син йолдыз янына килгәч, әти әйткәне. Габделхәйнең олы кызы килгән, улым. Сиңа аның колагын тешләп калырга кирәк. Үскәч үзебезгә килен итеп алырбыз дигәне. Кабере кайда икәнен дә белмәгән әтиемнең бу сүзләре миңа аның васияте кебек. Бергәләп, матур итеп гаилә корыр идек. Тупырдап балаларыбыз туар иде. Ә без аларны инсафлы итеп тәрбияләр идек. Чык миңа кияүгә, Нурания. Аннан соң әни дә бик картайды. Хәтере юк, оныта. Әгәр яучы җибәрсәм, миңа кияүгә чыгарсыңмы? Минем сагынуым шундый көчле. Бер дә көтәр чамам юк. 25 тулды бит инде. Нурания аптырап егеткә карады. Кит булмаганны. Бер кич сөйләшеп, икенче көнне кияүгә чыгалармыни? Авыл халкы ни әйтер? Юк, чыкмыйм, иртә әле миңа кияүгә чыгарга. Әле укып бетерәсем бар. Аннан соң университетка керергә дип уйлап торам. Ашыкмый инде, Шамил абый. Эй, Шамил, сабыр итик. Икәүләп укырбыз, яме? Иртәгә үк яучы җибәрәм, җаным. Бергә-бергә читтән торып югары белем алырбыз. Мин үзем дә шундый уйда. Җил исеп куйды. Карт шымыртның яфраклары үзара лепер-лепер сөйләшеп алдылар да, кызның иңнәренә кагылдылар. Каршы килмә, Нурания. Каршы килмә, башта уйла. Син күпме көттең? Егет тә ут эченнән сине сагынып кайтты. Ә син иртә әле дисең, көт әле дисең. Күпме көтәргә була? Уйлап карыйм әле, Шамил абый дигән. Бу ашыгыч эшләнә торган гамәл түгел дигән. Әти-әни белән киңәшеп карыйм дигән. Нәрсәгә юк чыкмыйм дип торасың? Монда егеткә ия табылмас дисеңме? Кызның өйгә кереп китәсен сизеп, карт шымырт агачы Нуранияның колагына шул сүзләрне пышылдады. Нурания инде тәрәзә аша үзләре йоклый торган бүлмәгә кереп китәм дигәндә генә, егеткә таба борылып: "Бүген бер сүз дә әйтә алмыйм. Иртәгә җавап бирермен" дип, соңгы сүзләрен әйтте. Ничек изелеп көткән иде кыз бу очрашуны. Инде менә гади генә итеп Шамил абыйсы иртәгә яучы җибәрәм, миңа кияүгә чык дип тора. Рәхмәт, диде егет. Сүземне аяк астына салып таптамаганың өчен рәхмәт сиңа. Шамил җиңел адымнар белән өйләренә таба атлады. Бу икәүнең шулай өметле сөйләшкәннәренә шымырт агачының да күңеле булды. Ул ике зур нәселнең яңа гаилә корырга ниятләүләренә куанып: "Ишетте, Аллага шөкер,
сүзләремә колак салды дип, серле төнге тынлыкка чумып, тынып калды. Шундый да матур, күктән шыбыр-шыбыр йолдызлар атылып торган көзге төн. Әнә тулган ай Ялантау түбәсенә менеп кунган да, моңланып, җиһанга зәңгәр су аксыл нурларын сибә. Айның түп-түгәрәк аксыл сары туп кебек тулган мәле. Әллә инде яшьлекнең мөгъҗизалы, серле, гомердә бер генә тапкыр килә торган мизгеленә сокланып, Ялантау артына тәгәрәп төшәргә онытып тора. Әллә Ялантау чишмәсенә су алырга төшеп киткән Зөһрәсенең чиләкләренә көмеш су тутырып, кире менгәнен көтә. Кызның күңелендә дә әллә ниткән җилкенү, ярсу. Алдагы көннәрнең матур, бәхетле булачагына ышаныч. Җаны җырлап торган чак. Раббым, рәхмәт сиңа. Миңа шундый татлы мизгелләр биргәнең өчен рәхмәт. Мин бит бу көннәрне үзәкләрем өзелеп, сагынып, сугышка киткән ир-егетләр урынына колхоз эшен ат урынына сирәп, сынмыйча, сыгылмыйча көтеп алдым. Нурания бүгенге хәлләргә иссе китеп, аптырап, өенә кереп китә алмыйча, карт шомырт астындагы эскәмиягә барып утырды да, 7 ел буена көткән бу очрашуның шулай бәхетле тәмамлануына аптырап, агачның кытыршы кәүсәсен куллары белән сыйпады һәм шомырт агачына сөялде. Син ни диярсең икән, шомырткай? Уйла әле дисеңме? Әти-әнием нәрсә диярләр? Ай, белмим. Хәбибулла малаена бирерләр микән кызларын? Жүләр син, Нурания, уйлап та торасың юк. Мин яшьтине беләм. Хәбибулла малаена кияүгә чыгуыңны хуплар гына, бер дә кайгырма дип, карт шомырт кызның чәчләренә назлы җилләр булып кагылып алды. Кыз сакланып кына үзе йоклый торган бүлмәнең тәрәзәсен чиртте. Шул арада ук пәрдә чите күтәрелеп, сеңлесе Сания тәрәзәне ачты. Апа, койларда гына йөрисең соң син төннәр буе, Әти кирип тикшереп чыкты. Апаң идәме ди? Әйе, йоклый дидем. Әле яры юрганыңны ачып карамады. Әгәр юрган астында эскәмия ятканын белсә, баш биткән иде. Куркытым чыкты, апа, шундый курыктым. Шундый да курыктым инде, апа җаным. Бер тамчы да йоклап карамадым. Әни әйтә, авылга рисвай булып даныгыз чыгар ди. Намусыңны бер югалтсаң, ул каралган кием салым түгел, юып кына агарта алмассыз ди. Син төне буе әллә кайларда йөрисең. Әти белсә, үзең беләсең ни буласын? Апа, башкала йөрмәйеме? Ярый әле әти күрмәде дип каршылады апасын Сания. Ярар сеңлем, башкала йөрмәм. Телисеңме? Мин сиңа үземнең зәңгәр ташлы алкаларымны бүләк итәм. Мине әтигә эләкләмәгәнең өчен. Мә, хәзер үк колагымнан салып бирәм. Кирәкми, апа. Мин синең төн буе йөрүең турында булай да әтигә әйтмәм. Алкаларың, апа, синең үзеңә дә шундый да килешәләр. Бигрәк матур бит син, апа. Авылда егетләр дә шулай сөйләшәләр. Габделхәй абыйның бу кызы бигрәкләр дә матур, үзе укымышлы диләр. Ярар сеңлем, әйдә йоклыйк инде дип, Нурания сеңлесенең учларына зәңгәр кашлы алкаларын салды. Йокы, нинди йокы керсен ди. Тормышың кинәт кенә үзгәрергә торганда, сөю гыйшык утларында янган кыз баланың күзләренә йокы төшәрме? Әнә, тәрәзә аша йолдызлар шикерәеп карап тора. Тулган ай нурлары нәкъ ул йоклый торган турыдагы тәрәзәгә төшәләр дә, кызның күңелендә әллә нинди татлы хисләр уятып, үрелеп карыйлар. Әйтерсең, бу төндә кызның җанында кайнаган хисләрен, серләрен белеп, бар җиһанга таратасылары килә. Йолдызлар атыла. Ай тулган, йолдызлар атылган вакытта теләгән теләкләр кабул була. Аллаһы Тәгаләгә ирешеп, ул ни теләсәң, шуны бирә ди. Минем бик бәхетле буласым килә. Кияүгә чыгып, күп итеп балалар үстерәсем килә. Шул теләгем кабул булса иде. Йолдызлар, тулган ай, минем бик бәхетле буласым килә, ди Нурания. Булырсың,
Син бәхетле булырсың. Синең бәхетле булырга хакың бар, дип җавап бирә карт шомырт агачы. Сез сугыш чоры балалары. Бу көннәрне көнне төнгә ялгап көтеп алдыгыз. Тик ялгышма гына. Ялгыша күрмә. Миннән сиңа хәер-фатиха. Сезнең гомер нинди авыр, фаҗигале елларга туры килде. Түздегез. Намусыгызны саклап, гомерегез буена кеше күзенә туры карый алырлык. Картайгач, үткән гомерләрегез турында уйлаганда кызарып, уфтанып, дөрес яшәлмәде, гомерләр заяга узды дип әйтерлек түгел. Бала чагыгызда, яшьлегегездә күргән газапларыгыз, кайгы-хәсрәтләрегез әллә ничә кеше гомеренә җитәрлек. Мин, карт шомырт агачы, моңа шаһит. Рәхмәт сезгә. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шомырт хатирәсе. Ындыр табагына ашлык тутырырга эшкә билгеләнгән Махрубикә бригадир янында нидер сөйләшеп торучы Хәбибулла улын шундук танып алды. Бу кадәр дә атасына охшар икән. Таш Хәбибулла инде, суйган да каплаган. Ул кыяфәт, ул буйсын, диде ул үз-үзенә. Шул вакыт иртәнге талгын җил аның колагына әллә ниткән урыс сүзләрен җиткерде. «Зачем алай эшлисең?» дип сүгә Шамил яшь кенә бригадир егетне. «Әниең шикелле кешегә разве можно кычкырырга, авыр сүз әйтергә? Попробуй еще раз Фәхринурны обижать итәргә. Миннән пощада көтмә. Ул минем туганымның хатыны. Булай да сугыш вакытында без юклыктан файдаланып, хатыннарны мыскылладыгыз, обижать иттегез, чистый әллә кем булып йөрдегез. Басты! Ул бит туган илебезгә солдат буласы ике егетне, Ралиф белән Рамилне үстереп ята. Ә сез җыйнаулашып шул мескен хатын өстеннән издеваться иткәнсез, һәм хәзер дә дәвам итәсез. Знай, Фәхринур һәм дәки аның ике баласы бүгеннән башлап минем покровительствода. Бабаң да народуна да ел, и ты туда же. Понял?» Аннары ул хатыннар белән хушлашты да, тиз адымнар белән китеп барды. Аның сүзен тыңлап торган хатыннар гөжләшә башлады. «Алла, бигрәк явызланып кайткан Хәбибулла малае. Шәрәфи анагының тәмам кытын алды. Әйтмә дә генә инде, кара син аны. Нада йыллап сүгә бит, басталап сүгә. Чистый кешелектән чыгып, урыска әйләнеп беткән. Атасы Хәбибулла да ару гына тыныч кеше иде». Кияүгә бирерлек 3 кызы тезелешеп торган Махрубикә дә сүзгә кушылды. «Малай теге Шәрәфи оныгы ник бер сүз әйтеп карасын име? Кытын алды бит бичара бригадирның. Безгә аты юлы белән сүгенеп җелеккә тия торганы, монда борынын тартып тик басып тора. Шулай да бигрәк усал бу Шамил. Чынаяк тәлинкәсе хәтле зәңгәр күзләрен тутырып, күзеннән очкыннар чәчрәтеп бер караса, йөрәгең үкшәңә төшеп китәр билләһи. Булай шәп итте үзе. Моннан соң Шәрәфиләр, нахарлар, кыйрыкларын бот арасына кыстырырлар, Алла теләсә. Авылга шундый җегетләр кайтканда, әллә нәрсә майтар алмаслар. Этнең кыйрыгын кем киссә шул яхшы». Уйламыйча бер сүздә сөйләшми торган кырыс холыклы чибәр Махруй үзе эчтән генә уйлап куйды. «Мондый киявең булса, Алла сакласын, кытың чыгар. Урысча сөйләшкән була, татарчасын онытканмы? Белмим сүгенә, белмим урыс сүзләрен кыстырып сөйләшә. Габделхәйдән сорарга кирәк әле. Аның попробуе нәрсә икән соң? Ат збруе микән? Кайткач белешермен әле». Аннары инде шактый ерагая барган егеткә карап, үзе булай әтисе шикелле ару чибәр икән. «Эй, кызлар, минем мондый ирем булсамы? Эй, малай, Кашувкага яисә Трантаска шундый егет белән рәдем утырып, авыл урамнарыннан бер үтүен итәрер иде. Үләм кызлар,
Авыл тулы гарип гыраба, карт-коры, маңка малайлар. Бу Гөрнадир инде, Гөрнадир. Ул күзләре суң, су бирегез, су, йөрәгемә ут капты, пужар, диде. Шамил артыннан күзләрен тутырып карап калган тупасрак кына йөзле, зур гәүдәле Ыркыя. Һәм ике кулы белән йөрәк турысын тотты. Әле алай төтене күренмиш. Төтене күренсә, пужар каланчасыннан Әптери бабаң күреп шаң кагар иде, дип көлеште җыелган халык. Эй җүләр, төтенләп янмый шул. Ялкынланып яна, дөрли-дөрли яна, малай җаным. Әгәр күмергә генә калып үлеп китсәм, синең өчен генә хараплар булды дип әйтегез Шамилгә, диде әле егетләргә кулын да тоттырып карамаган Ыркыя. Алан суда бер мәртәбә кочаклар кешесе дә юк бит аның. Аның үбешүе турында сүз дә юк инде. Шул пужар каланчасындагы Әптери бабаң гына калып бара. Эй кызлар, шулай җыйнаулашып авылыбыз белән сазаган кызлар булып калырбыз микәнни соң? Аның шукынмыш яшь кызлары да үсеп тора шул. Җәйге җылы яңгырдан соң чыккан гөмбәләр күк. Аларга ашау-ичү ягы да молрак. Безнең кебек үк җиңелеп тырмасука да тартмыйлар. Шуңа күрә алар буйга да озын, Зифа. Безне тамырын җир тарткан имән кебек дисез. Мускулларыбыз ирләрнеке кебек шул безнең. Безне нишләтерләр икән соң? Ирләр булмагач, ыланнарда тумас бит, дип, Рәхимә такмак әйтеп куйды. Нишләргә егет җитми сөю көткән кызларга, базар көнне тәпән алам карт кызларны тызларга. Шулай тызларга гына калырбыз ахырысы. Их, малай, дип, бер урында әйләнеп алды да, янә дәвам итте. Кадалып китте фашист, Гитлеры да дөмекте. Безне сөйгән ир-егетләр яу кырларында бетте. Әйдәгез кызлар, эш калдырып күңелләрегезне иләсләндереп утырмагыз. Сезгә дә насыйбы табылыр әле. Булыр, Алла теләсә, булыр. Кирәкле төймә җирдә унап ятмый ул. Аны кемдә булса табып ала да, бишмәтенә тагып куя. Кайгырмагыз, дип сүзләрен бүлде сугыштан ире агач аяк белән кайткан Хәдичә. Сезгә рәхәт. Әнә, Махрубикә түтинең Габделхәйин сугышка алмадылар. 8 уланы бар. Синең Хәдичә апа, бер аяк белән булса да Якубың кайтты. Менә мине, орчык хәтлегенә булып үсмичә калган кәтүкне кем кияүгә алыр? Кемгә кирәгем бар ди минем? Әйт әле син миңа, дип, елап җибәрде күбәләктәй җиңел, кичкенә генә чандыр гәүдәле Җәмилә. Җәмилә җанкам, алтын зур булмый ул. Мәкале дә бар бит. Бакыр тәңкә зур булса да, казан төбен ямыйлар. Алтын тәңкә кичкенә булса да, инҗиле калфакка кадыйлар. Алтын бит син, холкың алтын. Кара бу кап-кара чәчләреңне, кош канаты кебек кара кашларыңны, соклангычлы. Берәрсе алып инҗиле калфакка кадап куяр әле менә үзеңне. Бер дә кайгырма, үзең дә сизми калырсың. Менә Рәшидә апа әйткән иде диярсең. Минем иремнең колхоз председателе булгач, броня да бар иде югыйсә. Бер яшьлек улым Айратны һәм йөрәк астымда әле җан да кермәгән кызым Раузаны кочаклап калдым. Нишләмәк кирәк? Фронтка да барып җитә алмыйча һәлак булды Мәхмүтем. Поездларына бомба төшкән. Бер ай дигәндә кара кагаз алдым. Эй, китәргә ашкынды инде җаным. Рәшидә диде. Илне яклап бөтен халык кан кыйганда, нинди намус белән тыл күсесе булып ятмак кирәк. Авылдашларың туган илләрен, әти-әниләрен, хатыннарын, балаларын яклап, яу кырында башларын салганда, үгез хәтле ир тылда ятсынмы? Китәм дигәч китәм, тылда калсам балаларыма үсеп җиткәч нәрсә дип җавап бирермен. Әйтеп тә карадым. Мәхмүт, син авылда да бик кирәк. Әнә мәктәп директоры, үзең дә яхшы беләсең. Сугышка киткәнче төрмәгә керәм мин дип, 7 айлык кызын сәке йөзлегенә бәреп үтерде дидем. Сугышка китәсе 40 ир кәнсә янына җыелганда, бу өенә кире йөгереп кайткан. Һәм күкрәк сөте имеп яткан сабыен хатынының кулыннан тартып алган да, сәке йөзлегенә китереп урган. Әнисе ирен кызын тагын берәр кат сөеп китим дип кергәндер дип уйлаган. Ул үзен сугыштан коткарып калу өчен кызын үтерергә дип кире әйләнеп кайткан. Шуннан соң теге хатын тилерде.
Баланың күзләре атылып чыкканы, бер күзе җепкә генә асылынып калганы. Бер бәргән, ике бәргән дә, хатынын сугып егып, кәнсәгә, мине төрмәгә ябыгыз, мин баламны үтердем дип җәвит итәргә киткән. Керәшеннәр булгач, баланы безнең зиратка җирләмәделәр. Авылларына алып кайтып киттеләр. Соңыннан баланың әнисе дә каядыр юкка чыкты. Рәшидә, диде Мәхмүтем, ил белән килгән хәсрәт. Алансу халкы ни күрсә, син дә шуны күрерсең. Һәм шул көннән военкоматка чыгып та китте. Шул китүдән кире кайтмады. Китмичә калса, бу шәрәфиләргә көн күрсәтәсе түгел иде дә бит. Әҗәле тарткандыр инде. Менә шулай, Җәмилә. Җәмилә күз яшьләрен сөртеп, Рәшидә апа, синең куеныңа салып сөярлек балаларың бар. Синең шатлыгың, сөенечең шулар. Без тол кызлар булып калсак. Әнә, Мулла Нурның әнисе Сәхип Җамал ире белән бер генә төн кунып калды. Газинур сугышка китте дә юкка чыкты. 9 айдан соң Мулла Нур туды. Ләкин ул бәхетле, аның улы бар. Рәшидә апай, синең дә, Сәхип Җамалның да кулларыгызга алып сөярлек улларыгыз, кызларыгыз, киләчәккә ышанычыгыз бар. Җәмилә кирфекләренә эленеп торган күз яшьләрен куллары белән сөртеп алды да, янә дәвам итте. Хатын кыз җиргә бала тудырыр, нәсел калдырыр өчен килә. Без нәрсә? Җаннарыбыз әрнеп тора. Саулыгыбыз да тетелеп беткән. Ямаулы, кирәксез буш капчыклар. Рәшидә дәшмәде. Хатыннар, кызлар урыннарыннан кузгалып, ашлык суктыру эшенә тотындылар. Тирә-юньдә дөп-дөп итеп бәргән тавышлар ишетелеп торды. Аннан Габделхәй ашлык суктыру машинасын кабызып җибәрде. Кичен арып-талып өйгә кайтып, кичке ашны ашап утырганда, Маһрубикә ипләп кенә сүз башлады. Аллага шөкер, быел ашлык хайран гына яхшы чыга. Бүген ындыр табагына Хәбибулла малае килде. Шәрәфи оныгын сүгеп тә карады инде. Нада йыллап, попробуйлап сүкте. Син ди, маңка малай, ник хатыннарны обижат итәсең, без сауисни ди. Шаккаттым. Яхшы ата баласы, әллә ниткән мин белми торган урыс сүзләре. Бәлки ятсыз сүздер дә әле ул, кушып тетәгенә тегене. Шишти үз телен онытып кайткан. Мин әйтәм, Алла сакласын, мондый кияүең булса дим. Күзләреннән утлар чәчеп тора, ай-ай усал. Әти-әнисе аругына кешеләрдә бит. Аттан ала да туа, кыла да туа шул. Нурания әнисенә акрын гына әйтеп куйды. Әни, ул сүгенү сүзләре түгел, урыс сүзләре. 7 ел буе башта армияда, аннан соң сугышта бер татар сүзе ишетмичә йөреп кара әле. Рус сүзләре ничек сөйләменә кермәсен ди. Син дә бик остарып утырма әле, яме? Син белеп туган булсаң, мин элек туган. Укыдым дигәч тә, кемнең кем икәнен бик яхшы беләм мин. Андагы тамашаны күрсәң син, кызлар акылларыннан шашканнар диярсең. Чисти ташлары кызган валлаһи. Шул Шамил яучы җибәрсә, бүген үк ябышып чыгачаклар. Берсендә дә оят дигән нәрсә калмаган. Әни, диде Нурания кызып. Ярый да сезнең заманда егетләр буа-буарлык булган. Җиткән кызлар нишләргә тиеш соң? Авылында бер гарипләнмәгән егет калмагач. Габделхәй чәй ичеп утырган җиреннән башын күтәреп, очлы күзләре белән каш астыннан гына башта хатынына, аннан соң олы кызы Нураниягә күзе белән тишәрдә итеп карады. Карчыгы шым булды. Нурания дә авызына бер ни капмыйча өстәл янында тын гына утыра. Син нәрсә авызыңа валчык та капмыйча утырасың? Аша, диде Габделхәй кырыгына. Монда табакка сузылучы кашыклар бихисап, аш каласың ич. Инде кичке ашны ашап бетереп, әтисенең аш кайтару дугасын укуын көтеп утыралар иде. Ишектә Миңсылу карчык күренде. Нуранияның йөрәге дерт итеп китте. Яучы карчык дип даны чыккан Миңсылуны күрүгә, кыз барысын да аңлап алды. Шамил абыйсы сүзендә торган. Уйнап сөйләшмәгән лабаса.
Әссәләму галәйкүм. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Авыр сырхаулар юкмы? Мин сезгә Хәбибулла малаеннан яучы булып килгән идем бит әле, дип сүз башлады ул, бер ыштан балагын чыгарып куйган аягын алгарак сузып. Тик Габделхәй сүзне коры тотты. Минем кызым мәче баласы түгел. Үзе килеп сорасын. Маһрубикәнең кыты чыкты. Я Алла, үзем юрап китердем түгелме соң? Бирмәсә генә ярар иде, диде ул үз алдына. Маһруй бер сүз дә әйтә алмады. Теге кире биткән бабасына охшаган кызы да бер сүз дәшмичә утыра бит, пир суккыры. Яучы карчык хуҗалар белән саубуллашып ишеккә таба атлады. Кай арада кайтып Шамилгә әйтеп өлгергән диген. Шул ук кичне тагын ишек шакыдылар. Шамил икән. Егет Габделхәй белән Маһруйдан Нуранияне бирүләрен сораганнан соң Габделхәй: Мин сине белмим, ләкин әтиең шәп кеше иде. Хәбибуллага карап кына кызымны бирәм дип, үткен күзләре белән Шамилгә карап куйды. Менә шулай Маһрубикәнең кытын алып папру буйлап сүгенә торган усал егет кияүе булды да куйды. Габделхәй карт өендә ишекләрне бикләп, пәрдәләрне тартып куеп, яңадан. Габделхәй карт өендә ишекләрне бикләп, пәрдәләрне тартып куеп, никах укыдылар. Кеше кара күреп, кәнсәгә барып элекли күрмәсеннәр. Курыкма, бабай, мин барында бер кемнән дә курыкма, диде яшь кияү. Гөрләтеп клубта кызыл туй ясады Шамил. Алансуда гомердә булмаган вакыйга иде бу. Клуб гөр килде. Әле тамаклары туяр-туймас хатын-кызлар клуб тәрәзәләренә килеп иелгән бала-чагаларына кабартмасын, тегесен монысын өләшә тордылар. Фәгыйлә түтинең клуб янында гына торучы кызы Рәшидә табынга ашамлыклар ташып өлгерә алмады. Рәхәтләнде алансуны бала-чагасы май кабартмасы ашап. Әле шуның өстенә сәхнә артындагы өстәлгә куйган 2 каклаган казны да үсмер егетләр алып чыгып китеп, Шамил белән Нураниянең туйларын үзләренчә Ялантау чишмәсе буенда билгеләп үттеләр. Туйдагы ул җыр, ул бию, әллә кайдан гына тальян гармун күтәреп, Теләче районының бер егете килде. Гарәфи әпипәне елата алмаганына үпкәләп, тальянын култык астына кыстырды да асқы урамга таба титаклады. Чисти кыландырып карый бу кукан Шамиле. Гарәфинең күзе төшеп йөргән кызны бәпкә алырга килгән тилгән күк элеп кенә алды. Ул да яучы җибәреп караган иде. Нураниянең әтисе әйткән: "Кызымны Гарәфигә биргәнче көлиш урысына бирәм, я бәреп үтерәм" дигән дип сөйләште авыл халкы. Күптән җүнле гармун тавышы ишетмәгән Алансу урамнары моңга күмелде. Ничек килдегез сез безгә, батмаенча диңгезгә, кадерле кунак сез безгә, ни хөрмәт кылыйк сезгә. Әйтегез шуны кодалар, әйдәгез әле, стаканның тәңкәсен күрсәтеп бирегез. Аягымдагы галушның исеме Кызыл Харуш, сез кодаларны күрергә ашкынып килдем наруш. Нәк өстенә бастың кода, стакан берничә генә, һәрбер кунакка аерым җыр. Табын түрендә аппак парашюттан сүтеп үзе теккән күлмәк кигән яшь кәләш Нурания белән, кара костюм чалбар, ак күлмәк кигән, зәңгәр галстук таккан кияү балкып утыралар. Шәп, затлы пар. Тузгытылган, юкка чыгарга тиеш булган 2 нык нәсел яңа баштан ишәер, аякка басар өчен яңа гаилә кора. Инде тәмам хәерчелеккә төшкән, таланган авылда шәп итеп, Алансу халкын дер селкетеп туй ясыйлар. Габделхәй якасы зәңгәр су күлмәгенең җиңнәрен сызганып куйган да кунакларны сыйлый. Әйдәгез әле, ашап эчеп утырыгыз. Кызганыч Хәбибулла кодам гына юк. Һей, ул булсамы, бу туй тагын да ямьлерәк, күңелрәк булыр иде. Алсу була, моңсу була, җәй көнендә таң ату, сагынуларым шул кадәрле, мөмкин түгел аңлату. Монысын ялгызак кызлар, хатыннар җырлый. Сөйгән ярларын сагынып,
Әле егетләр сөяргә өлгермичә, инде 20-дән шактый узып баручы кызлар, чиккән кулъяулыклары белән күз яшьләрен сөртә-сөртә, табынның түрендә балкып утыручы Нурания белән Шамилгә кызыгып, көнләшеп җырлыйлар. Фәгыйлә кодагые Маһрубикә белән кызы Рәшидә өендә аш-су әзерләп торалар. Эй, кодагый, Шамилем кайтып, әни мин Габделхәй абый кызы Нураниягә өйләнәм дип әйтүгә сөенүләрем. Әтисе дә куанычыннан кая басканын белмәс иде. Юк шул, Хәбибуллам, юк, дип Фәгыйлә үксеп елап җибәрде. Җәсәден дә авылга алып кайтып, әти бабалары яткан туфракка сала алмадык. Бүлнистән алып чыгып күмәргә дә кеше булмады. 43-нче елның көзендә китеп барды Хәбибуллам. Шамилем сугышта. Гыйниятулламны беләсең, Үзбәк ягында атып үтерделәр. Рәшидәмнең ире сугышка да кирип җитә алмады. Поездларын бомбага тотканнар. Казанда яңа бистә зиратында ята Хәбибуллам. Үлгәндә янында да була алмадым. Ясыйн чыккан булыр идем. Маһрубикәнең кызлары Сания белән Фәүзия мәчетне сүтеп күчереп салган клубка әти-әнисе әзерләп биргән паштет, балан бәлеше, кабартма ташыйлар. Санияның колагында апасы бүләк иткән зәңгәр ташлы алка сүрән лампа яктысында җем-җем итеп ялтырап китә. Шамил олы мәтәскәдән алып килгән гармунчының исеме Хәкимулла икән. Кыска гына буйлы, кара кучкыл йөзле егет сугышка 43-нче елның көзендә генә китеп, 44-нче елның ахырында комиссават ителеп авылына кайткан икән. Беленер-беленмәс кенә шатанлый. Ну, Тальянда эздерә инде. Туң йөрәкләрне дә иретә, билләһи. Әйдәле, Хәкимулла. Герман киен уйнап җиффәр әле. Йөрәкләрне теләсең, билләһи. Урамнардан урамнарга кемнәр күпер салганнар. Без айырылдык та саргайдык, саргаймасын калганнар. Җәмилә Хәкимулланың каршысында ук утыра иде. Гармунчының күзенә карап җырлады. Кулымдагы йөзегемнең исеме Хәкимулла. Күзләремә генә карап, бер елмайсаң ни була? Тавышы моңлы иде кызның. Күзләре Хәкимулла, менә мин ул син эзләгән кыз. Әгәр миңа өйләнсәң, син шундый да бәхетле булырсың. Без шундый рәхәт яшәрбез. Синең дә буең бер чамагына икән, әллә кем түгел. Мин ул син эзләгән кыз дип кычкырып торалар. Кулымдагы йөзегемнең исеме Хәкимулла. Яннарыма бер утырып кычакласаң ни була? Һай җаным Хәкимулла. Хәкимулла да какча йөзендә тирәндә утырып калган зәңгәр су күрән күзләре белән кызга карап ала. Әнә, гармунын куеп торган арада аша-бишеп алды да Җәмилә янына килеп утырды. Кулымдагы йөзегемнең исеме Хәкимулла. Тарантасыңа утыртып алып китсәң ни була? Икенче көнне Алансу халкы шак катты. Туйдан соң гармунчы егетебез олы мәтәскәсенә үзе генә кайтып китмәгән. Урын җирләрен төяп, тарантаска утыртып, Җәмиләне дә үзе белән алып киткән. Тиз арада гына мәтәскәдән Хәкимулланың ялгыз әнисен алып килеп, Габделхәй буларга никах укып, алдым-бирдем ясаганнар да, Алансуның уңган булган, сандугач баласы кебек кечкенә дә төшкенә кызы Җәмилә урман куенына сыйынып утырган олы мәтәскәгә күчеп тә киткән. Һәм шунда кыш ясы кебек кечкенә генә йортта матур итеп тормыш корып җибәргәннәр. Әйттем бит, диде ындыр табагында, ирсез калам инде дип зарланып торган Җәмиләне тынычландырырга тырышкан Рәшидә. Насыйбың чыгар әле, дидем. Кызлар, сез дә аптырамагыз, сезгә дә булыр. Сезгә дигәне сезгә булыр. Алла теләсә, матур гына йөрсәгез кияүле булырсыз. Туйдан соң бер атна да үтмәде, Шамил хатынын, әнисен, ире сугышка кергәнче үк вафат булган апасының 2 баласын алып, Алансудан Төрек авылына ук чыгып киттеләр. Шамил мәктәп директоры,
хатыны укытучы булып эшкә урнаштылар. Бу яңа тормышның башы иде. «Хушыгыз», диде карт шымырт, акрын гына искән җилдә лепердәтеп яфракларын кыя-кыя. «Сез инде сугыш кырына түгел, яңа матур тормышыгызны башларга чыгып китәсез. Рәхмәт сезгә. Сүземне тыңладыгыз. Әби-бабаларыгызны, нык таза нәселегезне саклап калыр өчен тагын да ныграк, куәтлерәк, ишлерәк нәсел шәҗәрәсен төзер өчен гаилә кырдыгыз. Әле мин сезнең балаларыгызны да, алар салган яңа мәчетләрне дә күрермен. Күрергә язсын. Хәерле юл сезгә, балалар. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәфәр». Гөлчәчәк Хафизова укыды.